Мостай Кәрим, ұзын-ұзақ балашақ. Оқый Алмаз Бірханов. Барысы да әйләнә. Мин тәремен икән әле. Зәбзәңгәр булып туңып, қатып қалған көкне күрәм. Шул көккә қалтайган бақыр құяш ябышкан. Бақыр түгәрәккә кемдер ахыры таш белән бәрә. Доң, доң, доң. Құяш қалтыранып қуя. Бұлай булса күпкә шыдамас, кубып төшәр мөгаен. Мин тәремен икән әле. Якында гына бүлкелдәп шишмә чыгып ятканын ишетәм. Кинәт дертләп китәм. Сәер. Ул шишмә җирдән түгел, минем күкрәгемнән бүлкелди. Бүлт, бүлт, бүлт. Мин акрынлап зиһенемне туплыйм. Хәзер ап-ачык ишетәм. Сулыш алган сайын күкрәгемнең сул ягыннан кан катыш пырхылдап тынчыга. Сызлау да, газап та юк. Әйтерсең, бу мин түгел, бүтән берәү. Ә мин исә ике катушка йөкләп, әле булса алгы сызыкка ут сызыгына элемтә тартам. Анда-санда ярылган миналарга игътибар итми, кыла ялан буйлап йөгерәм. Миннән алда озын шәүләм сузылган. Димәк инде кояш та калыккан. Күләгәмнең башы ниндидер ызан сымак җирдә утырган ялгыз имәнгә килеп төртелә. Шул чак янымда гына гөлт итеп ут күбәсе кабынып сүнә. Күбәнең бер очканы минем күкрәгемне өтеп ала. Мин кинәт тукталып калам. Бераз шайкалып торам. Мин әле булса шайкалам. Юк. Хәзер мине җир үзе тирбәтә, бишектәге кебек. Офык берчә артка чигенә, берчә якын килә. Бая йөгергән солдат белән без икебез янә бер кешегә әйләнәбез. Монысы яхшы. Бөтенләйгә аймылышсак, аяныч булыр иде. Әйе, мин тәремен инде. Баш очымда имән ботаклары тирбәлә. Агач тирәли, кулга-кул тотынышып, вак балалар әйлән-бәйлән уйный. Алар арасында мин дә, минем кеше туганнарым Сәлисә белән Ильяс та бар. Башта без күңелле җыр җырлыйбыз, шаярышып зык кубабыз. Аннан нәрсәгәдер ызгышып елашып алабыз, тагы татулашабыз. Үзебез һаман әйләнәбез, әйләнәбез, әйләнәбез. Без генә түгел, шушы имән тирәли бөтен җир, бөтен күк әйләнә. Кояш, ай, йолдызлар әйләнә. Ә агач кымшанмый да тик тора. Бу имән минем олы инәем булып чыга. Аның тирәсендә инде балалар гына түгел, безнең бөтен гаиләбез, әтием, кеше инәем, абыйларым, апаларым әйләнә. Хәтта бер пар күгатыбыз, ике ала сыерыбыз, бозауларыбыз, сарыкларыбыз, тавык казларыбыз әйләнә. Шул кеше тирәсендә безнең барлык бәхет шатлыкларыбыз, кайгы хәсрәтләребез, көндәлек мәшәкатьләребез, өмет хыялларыбыз әйләнә. Дөньябыз әйләнә. Минем олы инәем шушы әйләнеп торган дөньяның үзәге ул.
Шуңа күрә тыныч һәм хәвефсез басып тора. Аның өчен әйтерсең, хәлакәт тә, газап та юк. Йөзендә шәфкатьле елмаю. Имән яфракларында иртәнге нурлар сикерешеп уйный. Әллә нурлар, әллә яфраклар үзләре талгын гына кыштырдый. Җирдә сугыш та, үлем дә юк. Тик кояшка һаман да нәрсә беләндер сугалар. Гөп, гөп, гөп. Канатларына кара тәрәт тамгалары сугылган шөкәтсез кошлар каяндыр килеп чыга да, һавада әйләнә башлый. Алар тирәсендә гөп тә гөп зенит туплары ярыла. Мин шалкан яткан килеш барысын да күреп торам. Менә әлеге кошларның корсакларыннан кара чәбиләр сикерешеп чыга башлады. Алар ажгырышып җиргә, минем өстемә омтылалар. Әйтерсең, һәр бомба миңа гына, бары миңа гына тәгаенләнгән. Санап ятам. 1, 2, 5, 10. Бер кешегә күбрәк түгелме? Менә, җир тетрәтеп, шартлаулар башланыр. Менә. Бер көнне икенче тапкыр үләсе килми. 22 ел буе, көнләп, сәгатьләп, минутлап җыелган гомерне бер юлы гына түнтәрдә ташла имеш. Юк инде. Каядыр торып йөгермәкче итәм. Хәлем юк. Бары йөз түбән әйләнеп ятарлык кына көчем калган. Куркып җиргә капландым. Өзлексез шартлау башланды. Һәр бомба ярылган сайын туфракка сеңә барам. Үзем өчен үзем хурланып киттем. Борыным белән балчык шыкырга, сукыр тышканмыни мин? Яу эчендә, кеше арасында куркаклардан исәпләнмидең бит. Йөрәкле егетмен дисәң, син япа-ялгыз шакта батыр бул. Менә хәзер адәм күрмәгәндә. Хәер, күрергә тиеш кеше сине барыбер күрә ул. Әйтик, иң яраткан кешең. Аның өчен арада вакыт та юк. Әҗәлеңне шәбәләнми генә көтә белү үзе ирлек түгелме? Шәбәләнмә. Мин яңадан шалкан әйләндем. Әйдә, күземә карап килсен үлем. Юк. Килмәде бу юлы. Минем 22 яшьлек гомеремә тимер ярчык белән билге сугып, каядыр башка тарафка китеп барды. Яланда шартлаулар сүнде. Күк йөзе баягыча шалт аяз. Җирдә тын куырырлык тынлык. Хәтта куркыныч. Кинәт жан тетрәткеч, газаплы, әрнүле бер тавыш минем колагыма, юк, колагым аша йөрәгемә бәреп керде. Бу ыңгырашу да, елау да, ялвару да түгел иде. Мондый авазны гомеремдә беренче тапкыр ишетәм. Мин сагайып, тавышның кабатлануын көттем. Узак көттем. Ул кабатланмады, әмма минем күңелемә гомерлеккә сеңеп калды. Димәк, яу кырында кемдер берәү актыккы сулышын алды. Күкрәгендә калган соңгы авазны дөньяга шулай сатып чыгарды. Нәк шул вакыт минем аңымда, минем хәтеремдә унарлаган бүтән өннәр кабаттан терелеп, яңгырый башлады. Булары инде яңа туган сабыйларның җиһан киңлекләренә очырган беренче авазлары. Бала чагымда аларны мин күп ишеттем. Хәзер менә шушы фаҗигале, шушы саф иртәдә кешенең беренче һәм соңгы авазы минем рухымда бергә килеп кушылды. Һәм миңа аларны көннәремнең иң йончуларына, иң моңсуларына кадәр үзем белән алып барырга насыйп булачак. Чөнки моннан соң мин елганың ярлары ни өчен икәү булуын аңладым. Аларның берсе фанилык, икенчесе мәңгелек икән, ә уртадан сулар ага. Шул ук ярлар арасыннан замана үзе ага.
Ә кеше гомер бакый әлеге ике ярны тоташтырмакчы булып, агачтан, таштан, тимердән, фикердән, хыялдан күпер сала. Күперен ташкыннар алып китә, давыллар җимерә, галактикалардан килгән утлар ялмап көл итә. Кеше үзе халак була, яңадан туа һәм төп эшенә керешә. Күпер сала. Чөнки аның йөрәгендә баягы ике аваз яши. Имән тайшанып киткәндәй булды. Юк. Ул кузгалмады. Кемнәрдер мине сак кына күтәреп носилкага салдылар. Алып киттеләр. Аяк очымнан носилканы чебек кенә солдат күтәреп бара. Мин аның бары төшенке кулбашларын һәм арык аксыл йөзен генә күрәм. Аның ике яңагыннан бормалы ике сукмак булып кара тир ага. Арбаучан соры күзләре миңа төбәлгән. Ул күзләр әйтерсең мине каядыр еракка, мәрхәмәтле җирләргә, хәвефсез заманнарга чакыра. Әллә бөтенләй киресенчәме? Тавышың да әйләнеп кайтмас шомлы якларга әйдиме? Күңелемне кинәт шик баса. Миннән ал шул күзләреңне. Шунда гына калдыр мине дип ялвармакчы булам, әмма тавыш урынына авызымнан бөркелеп кан чыга. Яна аның ияк өстендәге озынча гына аркылы җыйны шәйлим. Бу күптәнге яра эзе булырга тиеш. Шушы аксыл чырай, соры күзләр, иягендәге җәрәхәт эзе минем бөтен игътибарымны бер ноктага тарта. Кайда соң ул нокта? Минем кан эчендәге авыр гәүдәмне көч-хәл белән күтәреп барган кеше кем соң ул? Хәтерли алмыйм. Зиһенемнең куәте җитми. Соңыннан мин аны исемә төшерәчәкмен, бик ачык итеп төшерәчәкмен. Ә хәзер ул мине әҗәлем сагалап торган һәлакәт яланыннан абына сыртына күтәреп алып чыгып китте. Теге ялан хәзер миннән 30 елга артта торып калды. Мине ышыгына алган имән әле исәндерме, юктырмы, белмим. Шул имәнне хәтерләткән минем олы инәем инде аннан да элек үзенең мәңгелек йортына күчкән иде. Ул киткәндә талпынып күбәләк кар ява иде. Аның йорт түбәсен шунда ук аппак кар каплады. Ләкин олы инәем әле булса минем берчә кояшлы, берчә болытлы, берчә чәчкәле, берчә кар буранлы язмышым яланының уртасында басып тора. Аның тирәсендә минем бөтен язмышым әйләнә. Ачык хәтерлим. Гомеремдә мине беренче тапкыр җитәкләп алган кул аның кулы булды. Аннан соң без җитәкләшеп бик күп йөрдек. Менә әле дә атлы йөгерә түбән очка табан китеп барабыз. Ул атлый, мин йөгерәм. Кая шулай ашыгалар булар димәй икән кешеләр? Атап кына сорасалар, әйтермен. Кеше тудырырга. Кеше тудырырга.
Минем олы инәемне кендек әбисе, үземне кендек бабасы дип йөртәләр. Мин бәләкәймен әле. Олы инәемнең камзул кесәсенә буем шак-шак җитә. Ул тылсымлы кесәдән тәмле-томлы нәрсәләр һич вакытта да өзелми. Я берәр шакмак шикәр, я 4-5 бөртек йөзем җимеше, я прәннек валчыгы, я кипкән шомырт, я куырылган борчак була. Хәтта ара-тирә бакыр тәңкәләр дә шалтырап куя. Без акчаның көдрәтен күптән беләбез. Торганы белән бер хәзинә инде ул кесә. Бетмәс-төкәнмәс хәзинә. Әле дә кулымны тыгуым булды, зур гына 2 өрек ушыма килеп тә эләкте. Берсен шунда ук уртыма кыстырып куйдым. Бездә тәмле нәрсәне бер юлы гына кымсызланып ашый торган гадәт юк. Без аны рәхәтләнеп суырып кына йөрибез. Икенче өрекне бүген генә киеп чыккан яңа шалбарымның кесәсенә яшәрдем. Анысын кайткач сеңелем белән энемә бүлеп бирермен. Бәлки, шуннан башлап минем шалбарымның да кесәсе тылсымлыга әйләнер. Юмарт кулга мал керер ди олы инәем. Без түбән оч кара йомагылларга китеп барабыз. Аның бишәсе бәбигә ширләгән. Безгә дип ни инде? Олы инәемә йөзе көл кебек агарган кара йомагыл үзе килеп хәбәр итте. Итте дә җавап фәлән көтеп тормыйча кире чыгып йөгерде. Бу инде кунакка чакыру гамәле түгел. Кунакка чакыручы башта җайлап түргә уза, урындыкка утыра. Ашыкмый гына дога кылалар, йорт җирнең, мал-туарның иминлеген сорашалар. Хәтта ут күрше булсын, барыбер сорашалар. Шулай тиеш. Мин моның буш йолагына түгеллеген бары үскәч аңладым. Әйе, кунакка чакыручы синең дөньяң имин, кәефең урынында икәнен үз колагы белән ишетергә, үз күзе белән күрергә тиеш. Чөнки күңеле китек әдәмдә кунакка йөрү кайгысы булмау ихтимал. Шуны да әйтергә кирәк, безнең авыл кешеләре туган тумачадан тыш дәрәҗәгә, абруйга, мөлкәткә карабрак аралаша. Һәр кемнең үз кыры, ягъни табыны бар. Һәр кырның үз җыры бар. Байлар бал эчә, урта хәлләр сырра эчә. Безнең кебек ярлылары бәкегә ятып су эчә. Минем әтием сыра эчүчеләр кырында, монысын яхшы беләм. Әле яңа гына өй кура юнәтеп, бәке тирәсеннән узмаган кара йомагыл әлбәттә безнең салкын суыбызны да уртлаганы юк. Ә минем әтием бал эчүче кайбер йортларның тупсасын да аша атламаган. Я чакырмаганнардыр, я чакырылып та бармагандыр. Мөгаен үз кырының түр башында утырырга күнеккән горур зат өлкәнрәк дәрәҗәле чит кырының ишек төбенә төшәргә теләмәгәндер. Бу хакта мин хәзер үзем балалар атасы булгач шулай уйлыйм. Олы инәем белән безгә урыс капкалы, калай түбәле, биек булдырлы өйләрнең дә, җиргә сеңеп беткән балчык алачыкларның да ишекләре шар ачык. Бәгъзеләре беләм, ачмаслар да иде, ачтыручылары бар. Һәр өйдә диярлек язына, көзенә, иртәсенә, киченә, явымына, аязына карамый, үз вакыты җиткәч кеше туа. Шул кешене каршы алырга без кирәк. Шул баланы гел үзеңә ияртеп йөртмәсәң булмыймы, көндәшем, диде бая кеше инәем. Юк, Азифа. Шул сабый якын тирәмдә булса, хатыннар җиңелрәк бәбәйли сымак. Инде кеше инәем сәер генә көлеп куйды. Шул кадәр дә сихерләр икән берәүне берәү. Ирем кисәге, итем кисәге. Бар сихере шунда.
Шуларны әйткәч, олы инәем көрсенеп куйгандай итте. Бәлки көрсенмәгәндер дә. Нәрсә ул ирем кисәге, итем кисәге? Моның төп мәгънәсен мин бик күп еллар үткәч, талпынып күбәләк кар яварга бары бер генә көн калгач төшенәчәкмен. Ихтыярыңда, диде кеше инәем гаепле кеше сымак башын иде. Ник кылсаң да син хаклы. Һәр кайсыбызның үз хакыйкаты, үз иманы вазифа. Без икебез дә бер дөрестлек белән яши алмыйбыз. Хаклы булсам да, мин үзем өчен генә хаклымын. Инәемнәр сөйләгән бу сүзләрнең һәрберсен аерым-аерым аңлыйм, ә бөтенесе бергә кушылгач, аларның мәгънәсе минем башыма сыймый. Төрле якка чәчелә дә һавада эреп югала. Шулай да күңелемдә сагыш катыш билгесез шом торып кала. Йөрәгемне килеп уртага бүлгән ул шом бик озак еллар буена мине ташлап китмәячәк. Чөнки шул ике хатын саны бөтен юлларым буйлап мине озата барачак. Ике мәхәббәтнең шәүләсе булып, гел генә ике сагыш иярәчәк миңа. Әйе, мин бер юлы ике ананың мәхәббәтен татыдым, һәм үземнең бер мәхәббәтемне аларның икесенә дә тигез бүләргә тырыштым. Үземне үзем уртага айырдым. Тора-бара мин моның рәхәтен генә түгел, үземә аңлашылып та җитмәгән эчке газапларын да кичерәчәкмен. Әмма газаплары татлы булачак. Әлегә мин уртымдагы өрекне суыра-суыра олы инәемнең яныннан тыр-тыр йөгерәм. Менә кара йомагылларның капка төбенә дә килеп җиттек. Келәт алдында бау ишеп торган хуҗа эшен ташлап, атлы йөгерә килеп капка ачты. Олы инәем туп-туры өйгә юнәлде. Моннан ары мин үз көнемне үзем күрәчәкмен. Өйгә кереп йөрергә миңа ярамый. Монысын күптән беләм. Төптән юан кара йомагыл, шешенке кабаклары астындагы кысык күзләрен чылт-чылт йомып, олы инәемә инәлде. Малай була күрсен инде зинһар ди. Тәүге бала бит. Мәңге онытмам, әбекәем. Олы инәем кара йомагылның йомшак кына аркасыннан кага. Ярар ди. Сайлап алырга туры килсә, син теләгәнне сайлармын. Бар, эшеңдә бул. Шуны әйтте дә үзе өйгә кереп югалды. Шулай итә күр инде зинһар өчен. Кара йомагылның нигәдер иреннәре калтырый. Ул кире келәт янына килеп эшенә керешә. Мин аннан ерак түгел түмәр башына менеп утырам. Үз дәрәҗәмне, урынымны яхшы беләм. Мин кендек әбисенең улымын. Вак төяккә кысылып бармыйм, олыларның аяк астында уралмыйм. Үзем теләгән җирдә әдәпле генә утыра бирәм. Сабырлык күрсәтәм. Шуңа күрә бәби туар өйдә олылар да миңа «Әй, малай» дип эндәшергә җөрьәт итми. Исемемне тутырып әйтәләр. Байтак утыргач кына кара йомагылга сүз кушам. Нәрсә ишәсең, дим. Аркан. Бау ишкәндә вакыт тиз үтә ул. Ошо да, шиге дә юганың. Иш тә иш кенә. Кара йомагыл йомык кешеләрдән санала. Аның авызыннан сүзне көрәк белән кайырып алырга кирәк диләр. Бүген теле телгә йокмый. Бераз тынып тора да дәвам итә. Бау ул энем, дөньяның тоткасы. Бау булмаса, бөтен дөнья таралып төшәр иде. Чынлап та дөрес әйтә бит. Бар әнә, җепсез баусыз көн күреп кара. Бу сүзләре белән шак катыргач, кара йомагыл тынып калды. Ишә дә ул йорт ягына колак салып сагайып тора. Тагы ишә. Арканыңны кайчан ишеп бетерәсең инде? Дим эшем пыша башлагач. Ишәм әле. Малай туганчы. Ого! Әгәр ул тиз генә тумаса? Туар.
Әюкә миндә бер йөк, хыт 5 көн иш. Өйдән олы инәйем 1-2 тапкыр чыгып күренде, бер яшь хатын 3 көянтә суга барып кайтты. Көн инде кичкә авышты. Теге өрек әллә кайчан авызда эреп юк булды. Аның шикләвеге абайламастан кызыл сандыкка төшеп китте. Ишемдә минем бер нәрсә дә юк. Тигәлеге өрек шикләвеге генә дөбер-дөбер тәгәрәп йөри. Бая су ташыган килен көтү кайтыр алдыннан гына безгә ашарга чыгарды. Каты кытыдан булса да тамак ялгап алгач, күңел күтәрелеп китте. Кара йомагыл янә эшенә тотынды, ә мин шул ук түмәр башына менеп кунакладым. Хәзер аның арканы сузсаң мөгаен мәчет аена җитәр иде. Күп иште. Ә шул кадәр озын арканны син нәрсә эшләтәсең? Хәбибулланың 17-се тулганчы ул шушы келәттә сакланачак. 17-се тулгач аңа тапшырачакмын. Ә 17-се тулгач нигә аңа аркан кирәк? Нигә дисеңме? Алайса тыңла. Кара йомагылның кысык күзләре кинәт зурайып китте дә, ниндидер тылсымлы нур шәшә башлады. Нур тәүдә аның итләш йөзенә таралды, аннан соң ул ишеп торган аркан буйлап йөгерде. Әйтерсең, әнә ул бөгәрләнеп яткан нәрсә хәзер саргылт юкә бау түгел, ә шушы ямсыз кешенең 2 күзеннән агылып чыккан нур тасмасы. Үрелеп тотмакчы итәм шул тасманы, әмма мин кагылсам тылсымы югалыр кебек шикләнәм. Алайса тыңла, дип кабатлый кара йомагыл. Аның тавышы да элеккечә тамак төбеннән шыелдап түгел, күкрәгеннән, тирәннән гөрләп, ургылып чыга. Торганы белән җыр-җырлый диярсең. Хәзер миңа моңа кадәр адәм күзе күрмәгән, адәм колагы ишетмәгән сер ачылачак. Мин сабыр гына көтәм. Ә ул йорт ягына колак салып, бер авык катып кала. Ләкин тынлыктан башка нәрсә ишетелми. Хәбибулла әлегә билге бирми. Әнә, күрәсеңме офыкны? Кара йомагыл ияге белән еракка күрсәтә. Шуның аръягында Урал дигән биек тау бар. Тау түбәсендә адәм үтмәслек кара урман. Урман эчендә түп-түгәрәк аклан. Түп-түгәрәк аклан эчендә түп-түгәрәк күл булыр. Күлнең аркылы буе 70 кылач. Ә төбендә төп юк имеш. Ул күлдә балык та, бүтән төрле җәнлек җанвар да юк имеш. Анда бары 6 яллы, көмеш тыяклы, җилдәй җиләр, кыштай очар, теләгән җиреңә җиткерер, уйлаган уеңны башкарыр, үткәнеңне кайтарыр, көткәнеңне китерер, адәм белән адәмчә сөйләшер, Ходай белән Ходайча серләшер бер ак бузат яшиди. Елның иң кыска төнендә, шикләвек шәшәк аткан сәгатьтә, юкәдән бал тама башлар мәлдә, үлән кыяклары ширбәттән тулышкан чакта, күлнең өстен уртага ярып, алтын ялын шайкый-шайкый, ак бузат килеп чыгарды. Таң сызылганчы, һич нәрсәдән өрекми-курыкмый, акланда үлән утлап йөрерди. Шул арада кем дә кем аның муенына 70 кылач озынлыгы кырык салып өлгерә, ат шуныкі булырды. Көндіз йылдыз күрерлек, төнен жанвар ауларлык, ішендә ут янса да уфтанмас, өстенә тау ауса да сыктамас ир егет кенә кырыклый алырды ул атны. Ай үсәсен көн үсәр аланым, ел үсәсен ай үсәр, яше 17-гә җитәр. Иңенә 70 кылачлы шушы арканны салыр да чыгып китәр ырыс, ягъни бәхет тылпарын ауларга. Морадына ирешер иншалла. Менә нәрсәгә кирәк булачак бу аркан.
Мин эшеннән көнләшеп куям. Хәбибулланың эшләр көйле. Үзе әле тумаганда, аны инде кара урман эчендәге түгәрәк күл буенда керт-керт үлән утлап йөргән Акбузат көтә. Атны кырыкларга аркан да әзер. Була бит котлы кешеләр. Чынлап та, әле батып барган кояш яктысында ялтырап яткан алтын саргылт бау нәкъ 17 елдан соң ак толпарның муенына уралачак. Туачак Хәбибулла да минем күз алдыма алтын чәчле, көмеш тырнаклы галәмәт зур пәһлеван булып килеп баса. Менә кемне көтәбез без. Әңгәмәсен сөйләп беткәч, Кара Йомагыл ни эшләптер күңелсезләнеп калгандай итте. Өй ягына омтылып карады да кире туктады. Тагы ишәргә кереште. Җиргә сыйык зәңгәр эңгер төшә башлады. Тып-тын зәңгәрлек. Әйтерсең, су өсте шулай тынып калган. Мин уем белән яңадан теге күл янына китеп улактым. Аның ярында әле тумаган Хәбибулла түгел, мин үзем кырык тотып утырам. Менә су астыннан атның матур башы күренер. Әйе, әнә ул килеп тә чыкты. Әше тавыш белән кешнәп тә җибәрде. Туды! Дип сирәнләде Кара Йомагыл. Үзе шүгәләп төште. Туды! Минем малай туды! Ул атылып торып, өй ишегенә ташланды. Кинәт кире борылды. Йөгереп янә келәт янына килде. Кызу-кызу арканын ишәргә тотынды. Кулларына күз иярми. Кендек әбисе чыгып сөенче алганны Кара Йомагыл шыдам гына көтеп торырга тиеш тә бит. Күрәсең, шыдый алмый. Исәр. Мин түмәр өстендә аякларымны сәлендереп, кымшанмый да утыра бирәм. Шәбәләнүдән ни файда? Хәбәре килер, бер тугач кире әллә кая китмәс. Шулай да олы инәем нигә күренмисең әле? Күңелемә шик төшә башлый. Кара Йомагылның куркынган күзләре тагы кабаклары астына кереп бата. Ул кинәт эшеннән туктала, көрсенә. Хәзер инде матур аклан да, аклан уртасындагы күл дә, күлдән чыгып килгән Акбузат та кайдадыр рәшә эченә чумып кала. Җирдә уралып яткан нур тасмасы кабаттан гади юкә арканга әйләнә. Инде мин өй ягына карарга да куркам. Менә ишек ачылыр да, аннан Кара Йомагыл өчен котышкыш бәла килеп чыгар сыман. Хәер, алай булмас. Анда минем олы инәем бит. Баягыдан да көчлерәк һәм ачыграк яңа тавыш өйдән тышка бәреп чыкты. Кара Йомагыл дертләп китте. Минем буыннарым буйлап ниндидер рәхәтлек йөгерде. Бу тавыш тиз генә тынар өчен яралмаган булып чыкты. Байтак заманнар узгач, аяз иртәдә имән төбендә яткан чагымда, берәүнең дөнья белән хушлашу авазыннан соң нәкъ шушы үткер тавыш минем аңымда яңадан терелеп, җанымны тетрәтәчәк. Менә булдырга минем олы инәем чыгып басты. Сөенче Йомагыл! Диде ул тораташ төсле, селкенми дә. Кем бар? Тегесе дигәнче олы инәемнең алдына килеп тезләнде. Ике улың. Икәү? Бер юлымы? Нигә икәү? Икенчесе ни исемле? Олы инәем көлеп үк җибәрде. Исәр. Берәүгә караганда икәү яхшыракла. Исеменә генә калгач, анысын табарсың инде.
Әйе, яхшырак. Икәү яхшырак. Исемен табарбыз, Аллаһу акбар. Тезләнгән көйө ул дуга кылды. Сөенчесенә, әбекәй, сиңа бер сарык. Юк, 2 сарык. Аллаһу акбар. 2 кулы белән яна битен сыйпады. Арык атның күгәне киң диме? Шашма. Бер бәрән бирсәң, хәттин ашкан. Безнең эштә бу хәл, игезәкләрне әйтәм, бары 2нче тапкыр гына булды. Бүресе улады Караймагылның. Бер бәрән генә әлбәттә азрак та, кендек әбисеннән узып, мин нәрсә итә алам? Олы инәем булдырдан төшеп, Караймагылның аркасыннан какты. Бәхет тауфиклары белән килсеннәр бу дөньяга. Малайларыңның игелеген күрергә язсын. Ә хатының торганы белән инә арыслан. Бишәләрнең кем икәнлеге бала асраганда сынала. Кадерен белеп яшә. Бәби тугач, буларның эше бетте инде. Әлеге сөенче бәрәнен җитәкләрләр дә кайтып китәрләр дип уйлыйсызмы? Юк шул. Безнең кадер, тормышның рәхәте бәби тугач башлана. Ул рәхәтлек атна буена бара. Хәтта ашып та китә. Менә ничек була ул. Бәби туган йортка, аның мөлкәтлеме, мөлкәтсезме булуына карамастан, 2нче көнне үк сый агыла башлый. Күрше-күлән, туган-тумача, дус-иш, таныш-белеш хатыннар, тиңдәшләр, ахирәтләр, кодагый-кодачалар бала анасына күчтәнәч ташый. Берәүләр кызу табада кыймак, 2нчеләр бәлеш, 3нчеләр кыстыбый, 4нчеләр тутырган тавык, 5нчеләр катлама, 6нчылар бауырсак, 7нчеләр тагы әллә нәрсәләр китерә. Һәр кем хәленнән килгәненчә дә артыгын да тырыштыра. Үзендә булмаганны күршедән әҗәткә алып тора. Менә нинди сыйлар белән хөрмәтлиләр яңа туган баланы. Иртәдән кичкә кадәр түрдән самавар төшми. Түр башында мамык мендәр өстендә кендек әбисе утыра, аның янында кем дисезме? Мин. Бер атна буена шулай утырабыз. Хәтта ашып та китә. Бу күркәм тормышны тик бер генә нәрсә боза. Ул да булса бәби мунчасы. Бала тугач көн сайын мунча ягалар. Олы инәем Худайның биргән һәр көнендә башкалар киреп чыккач, мине алып барып мунча чаба. Үсәрсең ди. Кыен булса да түзәргә туры килә. Бер кыенның 1000 рәхәте бар. Мунчадан кайткач, без янә түр башына менеп кунаклыйбыз. Тирләп, пешеп, баллап, майлап, шәй эчәбез. Иртәгә мин Караймагылның түр башында булачакмын. Ә бүгенгә миңа бары бер тустаган җылы сөт белән бер сынык икмәк кенә бирделәр. Аннан соң келәт идәненә йокларга салдылар. Бер кышка куян тиресе дә чыдаган диләр. Бер төнгә түзәрбез. Яңа көндә яңа тормыш башланачак. Һәм шулай булды да. Уянганда ук минем танавымны ярып, кыздырылган май исе бәреп керде. Тик бер атна узгач кына Караймагыл сайлаган ак бәрәнне ияртеп өйгә кайтып киттек. Олы инәем мин муенына бау тагып ак бәрәнне җитәкләп алдым. Әлбәттә, гелән бәйрәм, гелән туй гына да булып тормый. Тикәй, ягъни эш көннәре дә еш килә. Чөнки адәм тууда без көтмәгән тоткарлыклар килеп чыга.
Шул чакта мин үз тиңдәшләрем белән туйганчы уйнап калам. Бара торгач, уен да җиләтә, эш пыша башлый. Яңа туган бәбинең үзе хакында сөрәнләп, дөньяга хәбәр салуын ишетәсем, куаныштан бөтенләй юләрләнеп калган аталарның кыланышын читтән генә күзәтәсем, моңача ямьсез генә күренгән хатыннарның баладан соң ямьләнеп, нурланып киткән йөзен күрәсем килә. Яшь ананың тәү тапкыр бала имезгәнен чаршау ярыгыннан карап торганым бар минем. Әле күзе дә ачылмаган кып-кызыл жан иясенең иреннәре алсу имчәккә тиюе була, ананың аксыл йончу маңгае кинәт балкып, яктырып китә. Алар шул түшәктә яткан килеш, гүя акрын гына югарыга, һавага күтәрелә. Түшәге дә имеш түшәк түгел, ак болыт. Болыт эчендә ләззәткә чумып икәү йөзә. Ана һәм бала. Нигә шулай икән? Үтә рәхәт булганда кеше я оча, я йөзә сымак. Булар кинәт җиргә егылып төшмәсеннәр дип куркып, мин шытырдатып күзләремне юмам һәм чаршау яныннан китеп барам. Авылда озаграк бала тумый торса, минем бер сихерле чарам бар. Башкача чыдарлык әмәл калмагач, соңгы чиктә мин шуңа килеп төртеләм. Безнең бакчада бер чикләвек куагы үсә. Бу агач бездә тылсымлы исәпләнә. Әгәр 7 төн уртасында аның чәчәк аткан чагына тап булсаң, әгәр бер чәчәкне өзеп өлгерә алсаң, әгәр уч төбеңне үткер пәке белән ярып, шул чәчкәне тирең астына кыстырсаң, сине һич нинди адәм заты күрмәячәк. Бер рухка әйләнәсең дә куясың. Теләсәң кая бар, теләсәң нәрсә эшлә, сине һич кем тыя алмаячак. Соңрак беләккә көч, йөрәккә тәвәккәллек керә башлагач, әтиемнең сакал-мыек кара торган иң үткер пәкесен тотып, күп мәҗәйге төннәрне мин шул чикләвек төбендә үткәрмәдем. Күзгә күренми торган затка әйләнгәч, мин нәрсә эшләячәгемне яхшы белә идем. Җир шарындагы бөтен буржуйларны берәм-берәм кырып бетерәм дә, изелгән кылларны азат итәм. Чикләвек, әлбәттә, миңа күренеп чәчкә атмады. Әмма мин аннан соң да, кара чәчләремне еллар соры көлгә әйләндереп беткән заманда да, чикләвекнең чәчкә атачагына ышандым. Ышаначакмын. Шуңа ышанмасам, яшәвемнең кызыгы калмаган булыр иде. Хәзергә минем төннәр буе бакчада ялгыз утырырлык кыюлыгым да, бөтен буржуйларны кыйратып, барлык кылларны азат итәрлек дәрманым да юк. Теләгемне ялварып сорарлык телем генә бар. Әтием өйлә намазына киткәч, көннең иң изге мәлендә мин бакчага чыгып, чикләвек куагы алдына тезләнәм. Ул серле агач минем дә, Ходайның да телен аңлый төсле. Шуңа күрә, ике кулымны югары күтәреп, аның аша күктәгенең үзенә эндәшәм. Алла белән ничек сөйләшергә кирәклеген беләм мин. Ул шаштырып мактаганны ярата. Моны мин әллә кайчан инде олы инәемнән төшенеп алдым. Әй, Ходаем, дим мин. Кыдрәтең дә, рәхимең дә чиксез синең. Бар өметебез синдә генә. Изге ихтыярың белән сабыйлар тагы дөньяга яралсын.
Сиңа иман китерер гөнаһсыз җаннар тусын. Теләкләремне кабул ит. Ишетәсеңме мине, Тәңре? Шикләвек яфраклары бердәм кыштырдап куя. Монысы инде минем үтенечем иясенә барып юлыкты һәм кабул кылынды дигән сүз. Ходай вәгъдәсендә тора. 2-3 көн үтми, авылның кайсыдыр очында я берәр малай, я берәр кыз туа. Әлбәттә, мин әрсезләнеп, Алланы артык еш борчырга тырышмыйм. Бая әйткәнемчә, ул минем иң соңгы чарам. Дөньям шулай ипле генә бара. Тамак сыйга тиенеп тора. Олы инәемнең камзул кесәсенә генә түгел, минем шалбар кесәмә дә кот керде. Энем белән сеңлемә аннан өлеш чыгып кына тора. Дустым Әсгать тә очраганда буш калмый. Шулай да көйле дөньяның ара-тирә көе киткәләп куя. Барысы да шул малайлар аркасында. Минем шулпа өстендәге эре төсле яшәвемнән көнләшеп, алар мине үчекли. Хәтта кыерсыта башладылар. Башта «Кендек бабайы! Кендек бабайы!» дип ирештерделәр. Монысына артык исем китмәде. Дөресе шул булгач, ни кыласың? Әйдә, әйтә бирсеннәр. Тик моннан ары булганы минем намусыма нык сукты. Баягы явыз малайлар бер заман мине бөтенләй мәсхәрә итеп, коры кендеккә торгызып калдырдылар. Урамга чыгар хәлем юк. Уң яктан да, сул яктан да тик бер генә сүз ишетәм. Әй, кендек! Ни хәл, кендек? Бәби кыймагы тәмлеме, кендек? Кендегеңне күрсәт әле, кендек! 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 Хәтта арабызда иң юаш, иң тыйнак исәпләнгән аркылы баш Хәмитҗан да тел-теш күрсәтә башлады. Байтагара мин үз яшьтәшләремнән бизеп тордым. Алар да миннән суындылар. Тик бер Әсгать кенә ташламады. Хәзер инде авылда яңа кеше туу да миңа элекке кебек куаныч китерми. Олы инәемә дә сирәгрәк иярәм. Барасым килмәгәндә ул да ныгытып кыстамый. Үсә башлавың шушы микәнни дип бары битемнән генә сөйеп ала. Ул башка барлык кешеләрнең аркасыннан кага, бер мине генә битемнән сөя. Аның йомшак кулы битемә кагылгач, мин бөтенләй бәләкәч булып калам. Барлык әрнүләрем бер юлы юк була. Күңелемә тынычлык кайта. Үсеп буйга җиткәч тә, тәүге мәхәббәт газапларын татып, акылдан шашканда да шулай булачак. Йомшак кына бармаклар яңагыма тигәч тә, йөрәгемдәге әрнүләрне алып ташлаячак, һәм мин яңадан сабыйга әйләнәчәкмен. Гомер узган сайын хагы да, нахагы да артта кала торды. Яхшысы да, яманы да онытыла барды. Кендекне берәү дә онытмады. Ул миңа гомерлеккә тагылды. Күп кеше авылда минем чын исемемне дә белми. Үзем дә күнектем. Кемдер берәү миңа ерактан язып ялгышып үз исемем белән эндәшсә, мин башта тирә-ягыма каранып алам. Миңамы икән дим. Шуннан гына җавап бирәм. Кендек тирә-якта берәү генә. Бәлки үтә начар да түгелдер әле. Минем кушаматым миңа хәтта ошый. Ияләшкәнче күпме җафа,
Күпме бәлә, күпме күз яшьләре китерде ул миңа. Хисапсыз. Мин аңа каршы канга батып көрәштем. Үземне аямый көрәштем. Тешем, тырнагым, җаным, тәнем белән карыштым. Мин карышкан сайын ул ныграк ябышты. Беренче канлы сугыш менә шулай булды. Бәйрәм ашы кара каршы. Бүген бәйрәм. Корбан бәйрәме. Күпме заманнар мин акрын гына якынлашып килгән шушы иртәнең сихере астында яшәдем. Аның кайтавазы ерак офык читендәге ак болытларда чагылып уйнаган таң нурлары сымак әллә кайчан инде минем иләс күңелемә килеп сарылды. Кояш әле чыгып та җитмәгән. Дөнья инде яп-якты. Нәкъ менә шулай килә Корбан бәйрәме. Үзе әле ары, шауқымы инде бире. Узган төнне мине озак йокы алмады. Башымнан төрле уйлар узды. Бәйрәм килгәч тә җирдә бөтен нәрсә кинәт үзгәрер төсле тоелды миңа. Олы инәем сөйләгән әкияттәге сымак, ут белән су бергә кушылыр, бүреләр белән сарыклар аралашып, бер көтүдә йөрер. Явызлар изгегә, дошманнар дуска әйләнер. Моңа мин куанам да, бераз шикләнәм дә. Сарыклар өчен борчылам. Аңгармастан гына аларны мәкерле бүреләр буып ташламагае. Ут өчен дә хәвефләнәм. Абайламастан су үзен сүндереп куймагае. Дуслар өчендә күңелем урынында ук түгел. Дошманнар хәйлә кырып, үзләрен харап итмәгәе дим. Барыбер минем шатлыгымның чиге юк. Аның башы кара бәрхет түбәтәй белән бер пар резин галош булды. Калага ун сатарга барган җиреннән бәйрәм бүләге дип, аларны Мортаза абыем алып кайтты. Әллә ничә көн инде шул түбәтәй белән галошлар минем такыр башымны, янә шәбиләре дә һаман да төзәлеп бетмәгән тәпиләремне көтә. Көтсеннәр әйдә, мин дә аларны күп көттем. Шуның өстәвенә олы инәем үземә үлчәп ак буйлы кызыл киндер ыштан тегеп куйды. 2 кесәле. Җае килгәндә әйтеп үтим, 40 еллар узгач, шундый буйлы кызылыштан кигән купшы егетләрне мин Европаның иң мәшһүр калаларында бик күп очраттым. Әһә, мин әйтәм, безгә дә иярер көнегез җиттеме? Тик сез әле кигәннәрне без күптән киеп туздырган, модасын уздырган. Әмма Европа ыштаннарының йөзе күренеше безнекенә охшаса да, товары бик күп кайтыш иде. Үзем капшап карадым. Бер кешегә никадәр мөлкәт, никадәр яңа кием салым дип аптырыйсыздыр әле мөгаен. Аптырау гына түгел, әле шаккатачаксыз. Әнә теге киштәгә эленгән зәңгәр нәрсә ул? Буран Абдулла шәрифәсе тегеп биргән зәңгәр күлмәк. Кыек якалы сатин күлмәк ул. Бу бәйрәмгә мине әнә ничек баштан аяк киендерделәр. Кызык инде.
Өстеңә яңа матур кием кигәч, ничектер күңелең дә бөтәеп, ямланып киткәндәй була. Әнә шулай тыштан эчтән яңарып, ялтырап мин урамга чыгачакмын. Бәйрәм дигәнең бары урамда гына була. Өйгә сыйып беткән бәйрәм? Бәйрәм түгел ул. Минем тагы да куанычым, иң зур куанычым бар. Анысын әлегә сер итеп саклыйм дигән идем дә, шыдап буламыни? Әйткәч, әйтим инде. Мин Акманайда ат йөздереп кайткач, кичке җиләстә без олы инәем белән икәү генә күк алашаны җигеп, Сайран авылына аның кияүдәге өлкән кызына, минем Гайникамал апайыма кунакка барачакбыз. Юлда тарантас башына утырып, күк алашаны үзем әйдәячәкмен. Югыйсә үшән ул. Кунак егете булгач, Сайранда олы инәем белән мине дә өйдән өйгә ашка йөртәчәкләр. Түр башына утыртачаклар. Түр башында утырган бар. Анысын килештереп була. Менә кайчан ул кара бәрхет түбәтәй, резин галош, кызыл ыштан, зәңгәр сатин күлмәк сайраннарга кемнең кемлеген төшендереп бирәчәк. Агач күрке яфрак, адам күрке шүпрәк, диде бер чак олы инәем. Шулай булгач сизгәнсездер инде, кем аркасында мин патша малае урынына шукта итеп шулай киенеп алганмын. Олы инәем аркасында. Корбан гаетенә баручылар, тукталып тәкбир әйтә-әйтә, түбән очка мәчет ягына үтеп китте. Минем әтием дә чыгып аларга кушылды. Иртәнге чәй гаеттән соң эчелә. Бездә бүген тары тәбикмәге пешкән. Олы инәемнең кулы тисә, аннан майлар тамып торачак. Нинди әйбәт нәрсә. Бәйрәм. Яңа ыштанның бер кесәсенә көнбагыш, бер кесәсенә кипкән шымырт тутырып, мин капка төбенә чыгып бастым. Авыл өстендә селәгәйне агызырлык тәм аңкый. Һәркем хәлдән килгәнчә таба кыздыра. Ел буе сыер ага кермәгән өйләрдә дә бүген үзенә күрә шыж-пыж чыга. Катык сөт затын без шулай дибез. Берәүләр тәбикмәк, икенчеләр кыймак, өченчеләр кыстыбый, дүртенчеләр май күмәче пешерә. Бираздан бу җиңел җилпе ашларның исе таралып бетәр-бетмәс үк, һавага пешкән ит исе күтәреләчәк. Менә шул чакта инде син күкрәк тутырып сулыш алуның чын тәмен татыйсың. Баш очымда гына карлыгачлар кыйпылып үтә, яшел үлән өстендә тургайлар сикерешә. Әйтерсең, кошлар да кешеләр бәйрәмен бәйрәм итә. Әй, кендек! Әй, Рукавказ! Бу Шаһидулла тавышы, Шаһибәкләр тыкырыгы ягыннан килә. Мине чакыра, үзе күренми. Шаһидулла безнең башлыгыбыз. Ул исемне эндәштеме, син йылт итеп аның янына килеп басарга тиешсең. Кабатларга яратмый. Мин шунда ук башлык тавышы килгән якка йөгерәм. Рукавказ! Әмерне бу юлы Таңкыш Вәлетдин кабатлады. Рукавказ минем икенче кушаматым, сугышчан кушаматым. Теге бер чак бөтен малайлар икегә бүленеп, сугыш уйнар алдыннан һәрберебезгә яңа исем, ил исеме тагылды. Арабызда иң көчлесе Шаһидулла үзе Рәсәйне алды. Аннан кала Таңкыш Вәлетдин Америка, Искәндәр Ибрайы Япония булды, бүтәннәргә Англия, Франция, Австрия, Төркия, Германия, Кавказ эләкте. Бөтен төбәктә мин иң бәләкәйе,
Миңа җиткәч, илләр бетте дә куйды. Дөньяда бүтән ил юк, диде Шаһидулла. Башлыктан узып, яңа илләр эзләп берәү дә баш ватмады. Мин тәүдә кыйлып төштем, аннан тавышсыз гына елап җибәрдем. Ничек инде ул, димен эчемнән генә. Бер миңа калгач кына ил бетәр икән. Шул кадәр дә котсызмын микәнни? Бүтәннәр ил булып рәхәтләнеп сугышып йөргәндә, бер ялгызың исемсез затсыз читтә торып кал инде. Шаһидулла ерактанрак булса да, безгә нәсел тиешле. Шуңа күрә мине кызганды, ахырсы. Җирән башын азрак тырнап торгач, аннан бик яхшы бер сүз чыгып чыгарды. Онытканмын, малайлар. Җир шарында үтә гайрәтле, үтә гарьчел, үтә хәтәр тагы да бер ил бар. Ул да булса Рукавказ. Кәндәк, син Рукавказ. Теге Рукавказ гарьчелдерме, юктырмы, белмим. Ә миндә исә гарьчеллек шамадан ашкан. Шаһидулла миңа азрак төрттөреп китте бугай. Шуңа карамастан, бу юлы хәтта теге мәсхәрә кушаматны әйтүенә дә үчекләшмәдем. Берсен төшерми, икенчесен күтәреп булмый, диятием. Харап икән, кендек. Рукавказ 1000 кендеккә дә бирешерлек түгел. Бәйрәм иртәсендә башлык, мөгаен, сугышчан ран салгандыр. Тык-тымалга Рукавказ дип чакырмас. Мин барып җиткәндә, малайлар тыкрык тулы иде инде. Тик Әсхәт кенә юк. Кайсылары көнбагыш яра, кайсылары ширтләтеп кипкән шомырт чәйни. Тә-тә-тә-тә, диде Ибрай, мине бер кат әйләнеп чыгып. Мәкәрҗәдән килгән күпецмени? Көмеш чалбарлы сәгате генә юк. Хәер, чалбары монда асылынып тора икән. Ул минем байтак ук сәленеп торган ыштан бавын тартты. Ярый ыштан шишелмәде. Ибрай ул минем дустым Әсхәтнең бер туган агасы. Нишләптер үзе миңа гел каныгып тора. Шаһидулла башта минем килүемә дә, үз башыма да артык игътибар итмәде. Тик кулы белән ишарә ясап, Ибрайны гына минем яннан куып җибәрде. Нәрсәгә шулай ике ыштан балагың бүлтәеп чыккан? Бу сорауны бераздан соң иягын шиеп кенә башлык бирде. Бер кисәдә көнбагыш, Шаһидулла агай. Икенчесендә кипкән шомырт. Көнбагыш шундый эре. Лекарь урысы Тимофей китергән иде. Син ыштансыз барыбер кешегә өләшеп бетерерсең. Көнбагышын да, шомыртын да күчер минем кесәләргә. Аның өр-яңа яшел чалбар кесәләренә мин тәүдә көнбагышны, аннан соң кипкән шомыртны үз учларым белән шатлана ташыдым. Бер теге калмаса да үкенмим. Ашамаган ашмы. Ахырда үземнең шиксез юмартлыгымны һәм ихласлыгымны раслау өчен элек уң кесәмне, аннан сул кесәмне әйләндереп күрсәттем. Шәп егет син, карун түгелсең, дип мактады мине башлык. Үзенең олы ушы белән бер уч көнбагыш, бер уч шомырт кайтарып бирде. Чынлап та, була бит киң күңелле гадел кешеләр. Шуларның берсе безнең башлык. Харап мәзәк ул Шаһидулла агайым. Уйлап чыгармаган уены, әйтмәгән табышмагы юганың. Менә әле дә уен дисәң уен түгел, табышмак дисәң табышмак түгел, бер мәзәк тамаша уйлап чыгарды. Малайлар, диде ул,
Без бөтенебез дә аның авызына төбәлдек. Кем ызбасы иң биек, малайлар? Безнең карашларыбыз әлбәттә иң элек сатучы Шәмсулланың чардаклы өенә юнәлде. Шәмсулланыкы! Диде һәр нәрсәгә алдан тыгылып баручы Ибрай. Шунда ук Шаһидулланың кырлы зур йодрыгы тегенең яңагына килеп кунды. Без аптырап тынып калдык. Шул ук тавыш белән шул ук сорауны кабатлады ул. Кем ызбасы иң биек? Малайлар! Бу юлы башлыкның яшьтәше Таңкыш Вәлетдин үзенең зирәклеген, тапкырлыгын күрсәтмәкче булды. Хәт аз, хәт кис, иң дөресен үзем әйтәм. Самай биеге, базар урамындагы Әхмәр мулланың ызбасы. Ышанмасаң, нәрсә булачагын Вәлетдин әйтеп бетерергә дә өлгермәде, баягы йодрык аның колагын өтеп алды. Безне тәмам каушау алды. Авылда без белмәгән, без күрмәгән тик башлыкның бер үзенә генә билгеле биектән биек өй бардыр күрәсең. Тагы бер-ике малай Ташбулат карт белән Әгъләм тимерченең өен атап, бәхет сынап карады. Әмма аларның җавабына да шул ук бәһа бирелде. Кинәт кайдандыр югарыдан төшеп, минем башыма искиткеч акыллы бер фикер керде. Шул чак бөтен тәнемә рәхәт бер калтырау таралды. Йөрәгем леп-леп тибә башлады. Менә хәзер әйтәм дә, бөтен малайларны бер юлы кырып салам. Мин белгәнне берәү дә белми. Үзем дә сизмәстән бөтен урамны яңгыратып сөрән салдым. Мәчет манарасы! Башлык тәүдә шаккатты. Бер агарынды, бер бүртенде теге, сипкелле танауына тир бәреп чыкты. Бераз вакыттан соң әлеге йодрык минем икмәк шүрлегенә авыз борын тирәсен без шулай дип йөртәбез. Йылт итеп килеп төште. Ләкин кагылмады. Әкрен генә түбән төште. Мәчет ул Ходай йорты, диде башлык. Мондый ызбалар рәтенә керми. Шуны да белмисең, исәр. Күрәсең, телгә алганым Ходай йорты булганга, 5 бармактан укмашкан кырлы тукмак мине аяп үтте. Әмма Шаһидулланың исәп чамаларын мин ярыйсы чуалтып ташладым ахырсы. Уенның кызыгы китте. Малайлар арлы-бирле буталыша башлады. Ләкин башлык шигенмәде. Аңа иң дөрес, иң тапкыр, иң гадел җавап кирәк иде. Соңгы тапкыр сорыйм. Кем ызбасы иң биек? Авыз ачып эндәшергә берәүнең дә йөрәге җитмәде. Шомлы тынлык. Бары Таңкыш Вәлетдиннең танау тартканы гына ишетелә. Шул чак уенга да, бәхәскә дә сирәк катнаша торган малай, хәйләкәрлеге өчен төлке кушаматы йөрткән Шәйхаттар кинәт телгә килде. Ул бер сүзне әйткәч, икенчесен көтә-көтә арып бетәсең. Кайсы яктан карыйсың бит, диде төлке. Бер яктан караганда, Шаһидулла агай, сезнең ызбаның кыегы калку. Икенче яктан караганда, мырҗасы югары. Шулай булгач, иң биеге сезнең ызба булып чыга инде. Сезнең ызба. Аңа кушылып, тагы 2-3 малай кабатлап җибәрде. Кабатлады. Сезнең ызба! Сезнең ызба! Иң биеге сезнең ызба! Кемдер кәпәш тә шиеп җибәрде. Башлыкның йөзе балкып китте. Җирән чәч бөртекләрендә ниндидер бакыр нурлар чагылып уйнады.
Шулай да бөтенләй эреп төшкәнен күрсәтмәскә тырышты ул. Эре генә йомгак ясап куйды. Әнә шулай. Күрә белгән күзгә күренә ул. Биекне тәбәнәктән айыра белергә кирәк. Ул теш арасыннан шырт итеп төкереп куйды. Ә үзе шәйхаттар ягына әйләнеп тә карамады. Күреп торабыз, әнә каршыда гына Шаһидулланың атасы Кашфулла агайның бер якка янтая төшкән салам түбәле тәбәнәк өйе утыра. Урамга караган ике тәрәзәнең берсенә аскы өлге урынына мендәр тыгылган. Морҗасы да әллә кая китмәгән, әмма төтене туры чыга, биек күтәрелә. Бик биек күтәрелә төтене. Шундый иң тапкыр, иң дөрес, иң гадел җавап табылгач, малайлар хәстәрдән бушап, иркенәеп калды. Күпме баш ваткан булдык. Баксаң, табышмакның ачкычы якында гына торган икән. Минем эчемдә шулай да бер төер калды. Дөресен генә әйткәндә, кем ызбасы биек соң әле? Тик үсә төшкәч кенә мин ул сорауга бер чама җавап табачакмын. Кемнең йодрыгы каты, шуның ызбасы биек була. Мәчет манарасыннан мәзиннең азан авазы яңгырады. Җаныма яңадан бәйрәм рухы кайтты. Җиргә бүген шундый изге көн килде. Бөтен ызбалар да биек, бөтен адәмнәр дә тигез. Кайдадыр бик якында гына ахыры безнең Яшелтау артында сарыклар белән бүреләр бер көтүдә йөри. Резин галушлы, бәрхет түбәтәйле, кызыл ыштанлы зәңгәр сатин күлмәкле малай шул көтүне көтеп йөри. Әле бүреләр, әле сарыклар килеп аның кулын ялап китә. Минем әнә шулай онытылып, хыялга бата торган гадәтем бар. Менә әле дә кемдер минем бөеремә төртте. Мин дәрт итеп киттем. Минем янымда авызын ярып Ибрай басып тора. Ишетәсеңме? Әнә Хәмитҗан нәрсә ди сиңа? Дип ысылды Ибрай. Ишетмим. Кендек, кендек, кендек ди ул сиңа. Мин кабынып китәм. Хәмитҗан аркылы башын чайкый. Юк, әйтмәдем, биллаһи, әйтмәдем, ди. Ибрай инде Хәмитҗанга килеп пышылдый. Күрәсеңме? Әнә тегенең ирене кыймылдый. Ни ди ул? Аркылы баш, аркылы баш, аркылы баш ди. Мин елардай булып танам. Якты кояш, икмәк өсте, әйтмәдем дим. Хәмитҗан бит ятим. Ятим кешене Корбан бәйрәмендә рәнҗетергә ярамый дим. Ул бердә Корбан дип тормый. Әнә күзен шылт-шылт йома. Кендек, кендек, кендек диюе шул аның. Эшеннән кабатлый. Хәмитҗанның күзе шыңлап та шылт-шылт килеп тора иде. Тыктымалга түгел бу. Эшеннән генә миңа исем атавы бик ихтимал. Юаш имеш.
Салынқы құлақлы ул арқылы башта әллә нинди астыртын уйлар бардыр әле. Ашу түйіні минем тамағыма тығыла. Тыным қысыла. Тел ұшыма Хәмитҗанның кушаматы килеп асылына. Ул үлән қыягыннан менә-менә тамарға торган тамчы сымак хәзер өзелеп төшәчәк. Тыя алмадым. Ышкынды. Күзеңне пештелдәтмә, аркылы баш, дидем. Минем күздә эшең булмасын, кендегеңне өйрәт, дип җаваплады теге. Мин бу кадәресен үк көтмәгән идем. Караны, аркылы башыңны буй итәрмен. Кендегеңә төртеп, эшеңне тишәрмен. Куркытма, аркылы баш. Өркетмә, кендек. Аркылы баш, аркылы баш. Кендек, кендек, кендек. Бу вакыт малайлар икебезне түгәрәк эшендә калдырып, безне уратып алган иде инде. Давай, давай! Сездән куәт, миннән көч, дип Ибрай өсләтергә кереште. Хәзер без икебез дә өсләтүгә мохтаҗ түгел идек инде. Йодрыклар күптән төйнәлгән, тешләр кысылган. Беренче булып мин Хәмитҗанга очып кундым. Ул бераз артка чигенде дә, «Бәйрәм ашы кара каршы!» дип минем ишемә типте. Мин бөгелеп төштем. Шунда ук һушымны җыеп дошманның танавына китереп тындырдым. Аннан пырхылдап кан бәреп чыкты. Кан күргәч мин кыйылып төштем. Хәмитҗан бөтенләй илереп китте. «Канга кан!» дип минем күлмәк якамнан эләктереп алды. Мин кинәт тартылдым. Күлмәк умырылып чыкты. Хәзер инде мин акны-караны күрмәстәй булып шаштым. Без бер-беребезгә ябышып, я көрмәкләшеп китәбез, я ышкынып, аяусыз йодрыклар яудырырга керешәбез. Мин авырту да сизмим, ачу да татымыйм. Бары шәм, ярсу гына, сугыш шәме генә калды миндә. Малайлар каккан казык төсле кымшанмый да басып торалар. Катнашучы да, аралаучы да юк. Тик Ибрай гына безнең тирәдә сикергәләп йөри. «Бирешмә! Бирешмә!» ди ул кайсыбызгадыр көч бирә. «Сездән йодрык, миннән тел!» Мин аның тавышын ерактан, урман артыннан ишеткән кебекмен. Нәкъ шул вакыт Хәмитҗанның йодрыгы минем күз төбенә килеп тиде. Күздән утлар шәшелде дигән нәрсәне мин тәү тапкыр әнә шунда, 8 яшендә татыдым. Аннан соң дөнья байтак ут күрсәтте. Әйе, башта очканнар шәшелде. Аннан соң күз алдымда кара түгәрәкләр тәгәрәргә кереште. Ләкин мин бирешмәдем. Шунда ук исемә килеп, Хәмитҗанның салынкы колагына ябыштым. Ул тартылмады, киресенчә миңа таба тайшанды да, жан ачуын җыеп, башы белән минем шигәмә текеде. Моннан ары алыш күпме һәм ничек баргандыр, ачык кына хәтерләмим. Әмма шуннан соң да бер-беребезне байтак дөмбәсләдек бугай. Минем хәлем тизрәк бетте. Хәмитҗан миңа караганда яшькә дә олырак, гәүдәгә дә базыграк иде. Ахырда, хәлем мөшкелләнгәнне чамалап, ул мине ыштан бөрмәмнән алып, өйерелдереп йөртте дә сыртым белән җиргә сукты. Калак сөягем астына каты, очлы нәрсә килеп төртелде. Күрәсең, кырлы таш булды. Минем сыным катты. Кытыру шигенә җиткән Хәмитҗан минем күкрәгемә менеп тубыкланды. Авыз читеннән ниндидер җылы нәрсә тәгәрәп чыгып, битем буйлап йөгерде. Мин кайдадыр батып барам.
Аралагыз безне, коткарыгыз мине дип кычкырмакчы итәм. Кычкырырлык хәлем юк. Безне әйләндереп баскан малайлар инде эреле-ваклы каккан казыкларга әйләнгән. Кычкырсам да ишетмәсләр. Бары күзләре генә ялтырый. Алар да чын күз түгел, ботак тишекләре икән. 44 ел үткәч, моңа охшаган хәл гомеремдә тагын бер тапкыр кабатланды. Мине күрә алмаучы берәү, ул чак учлап минем өстемә пычрак ыргытты. Минем эшемне, шәхесемне, мәхәббәтемне кимсетте, йөрәгемне менеп таптады, җанымнан каракан бөркелеп чыкты. Ул көнне дә безне кешеләр тезмәсе уратып алган иде. Пычрак сибүче кеше, табигаты белән юаш, бары минем аркада гына чыгырыннан чыккан бала, ә битараф карап торучылар бергә уйнап йөргән гамсез, аңгыра малайлар түгел иде. Бергә хезмәт иткән, кайгы шатлык бүлешкән, язмыш уртаклашкан олы кешеләр иде. Якламаслармы дип өмет иттем. Эндәшмәделәр. Ә бит алар мине ихтирам итә. Кайберләре хәтта ярата кебек иде. Курыктылармы? Әллә безгә эләгә тора бит. Аңа да эләксен әле диделәрме икән? Бәлки, алар үзләренчә хаклы да булгандыр. Моңа кадәр малайлар кушаматымны әйтеп үшекләүдән тыш, мине җирле юкка кыерсытмады. Дәүрәкләр канат астына ала килде. Хәзер нәрсә булды соң? Нигә минем өстән берәү дә Хәмитҗанны тартып төшерми? Баягы күзле казыклар бер-берсен куып, түгәрәк тирәләп әйләнә башлый. Әйләнгән җирнең үзәге сымак, уртада минем олы инәем басып тора. Дөнья яңадан үз урынына утыра. Инде мин үзем, акрын гына тирбәлеп, кайдадыр әллә очып, әллә йөзеп барам. Яңагымда йомшак, җылы нәрсә сизәм. Бу олы инәемнең уч төбе. Мин аны шунда ук таныдым. Шушы кулның җылысы һәм кудрәте моннан арыда мине гомерем буе саклаячак һәм яклаячак. Минем тынгысыз һәм дуамал башым өчен ул иң ышанычлы, иң мәрхәмәтле төяк, ягъни туган туфрак булачак. Соңгы сулышымны алган мәлемдә мин, мөгаен, бик аз нәрсәләрне хәтергә төшерергә, бик аз затлар белән хушлашырга өлгерермен. Ләкин шунысын ачык беләм. Әллә кайчан дөнья куйган олы инәемнең йомшак кулын искә алырга, аның җылысы белән хушлашырга вакыт табармын. Башкача мөмкин түгел. Сәер тынлык эчендә әллә очып, әллә йөзеп барам. Башым олы инәемнең уч төбендә рәхәтләнеп ята. Кояш нурлары, әйтерсең, керфекләремнән тартып, минем күзләремне ача. Мин башта биек зәңгәр күкне, аннан соң олы инәемнең хәсрәтле йөзен күрәм. Ул мине күтәреп бара. Мөгаен, өйгә кайтып киләбездер. Мине урам як өйгә кунак өенә салдылар. Башка вакытта монда кереп йөрүдә сирәк эләгә безгә. Хәзер түр башында йомшак түшәк өстендә җәелеп ятам. Әйтерсең лә бер түрә. Артык җәелеп тә булмый шул әле. Тын алган сайын калакбаш сөяген нәрсәдер яндырып өтеп җибәрә. Тамак кырыр әмәл юк, укмашкан кан пырхылдап килеп чыга. Ул канны сөртеп торырга минем кырыга кызыл башлы озын тастымал салдылар. Мине кызганып шиңләүче дә,
Хәмитҗанны каргап сөренләүче дә булмады. Бер тапкыр яныма әтием кереп чыкты. Ул миңа текәлеп карап торды да, көрсенә биреп куйды. Ярар, ныграк булырсың, диде. Бөтен юатуы шул булды. Абыйларым эндәшми генә күз салып чыктылар. Бәләкәчләрне ахыры минем янга кертмиләр. Әле күзгә күренгәннәре юк. Кеше инәем иелеп минем маңгаема иреннәрен тидерде. Шул чак битемә аның берничә бөрчек эре-эре күз яше тамды. Шул җылыдым, гүя миңа хәл кертте, рухымны иркәләде. Күңелемдә кинәт рәхмәт тойгылары уянды. Иң кирәкле сүзләрне генә әйтеп, аның үзен юатасым килде. Елама, кеше инәем, елама. Мин сине дә яратам бит, дидем. Әйе, яратасың, мине дә яратасың, диде кеше инәем. Мин бит ул хакта еламыйм. Мин бөтенләй еламыйм. Кайсы җирең авырта, балам? Инде бер җиремдә авыртмый, дидем мин. Дөресен әйтеп, кеше инәемне кайгыртып булмый бит инде. Корбан бәйрәме бетмәдеме әле? Юк, бетмәде. Әнә күрәсеңме, алдыңда ник кадәр бәйрәм сые. Хәтта ширбәт тә бар. Тамагыңа кабар идең. Минем яныма поднос тутырып тәмле-томлы ашлар куелган. Аларны күргәч тә күңелем булганып китте. Тәмле нәрсәләрне җыеп, Әсхәткә илтеп бир, кеше инәем, зинһар, дип ялварам. Аның колагын ат тешләбезде. Алар умач уып кына торалар. Менә укшып җибәрәм дип куркып, күзләремне йомам. Ярар, балам, дип кеше инәем подносны алып чыгып китә. Аш өеннән чыгарып, олы инәем чәйнек борыныннан миңа ниндидер ачы су эчерә. Әрем суы булырга тиеш. Менә сиңа бәйрәм сые. Авызны бөреп бара, ә үзен уртлаган сайын уртлыйсы килә. Талак бавырыңа шифа булыр, эш, балам, эш, ди. Браздан күңел өсте җиңеләеп китте. Хәтта миңа рәхәт тә. Мин инде Яшелтау битләвендә искиткеч ямле, аяз көндә көтү көтәм. Ап-пак бөдрә бәрәннәр сары бүре балалары белән куышып, сикерешеп уйнап йөри. Тегеләр юри генә бер-берсенең колагыннан тешләгән була. Аларның инәләре белән аталары, олы сарыклар белән олы бүреләр бәбиләренең татулыгына сокланып, читтән генә карап тора. Куанычларыннан тәмам ашаудан язганнар. Менә бер аңгыра бүре баласы исәр бәрәннең койрыгыннан тартты. Теге мәлдәп бәлә салырга кереште. Үзе шунда ук шигенә биреп, иптәшенең кабыргасына килеп текеде. Моны күргән бөтен сарыклар үчләшеп, бүреләргә ташланды һәм күз ачып йомганчы тегеләрне бер юлы буып кырып салды. Сарыклар каядыр китеп югалды. Тау битләвендә бары бүре үләксәләре генә ятып калды. Инде ут белән су маҗарасы башланды. Тәүдә алар икесе янәшә килә. Су борылып ага, ә ут кызыл ялларын тузгытып яр буйлап йөгерә. Йылга шундый шат, бәхетле, аның өстенә утның тылсымлы шәүләсе төшә. Мең төрле нур уйный су өстендә. Үз матурлыгына үзе таң калып, каядыр ашыга бахыр йылга. Бәйрәмгәме, туйгамы? Шатлыгына шыдый алмый сикергән бер тамчы ялгыш утка тамды.
Тәкәббер ут моңа ғәрләнде, ысылдап, шунда ук суға ябырылды. Тегесе рәхим сорап сүз әйтергә дә өлгерә алмады. Томанға әйләнде, җиһанга таралды. Үз тинтәклеге аркасында судан айрылган ут, ачуыннанмы, үкенүеннәнме, белмим нидәндер йомгак булып йомарланып, офык читенә табан тәгәрәде. Әнә әле булса зәһәрен шәшә-шәшә тәгәрәп бара. Җирдә тамчы су калмаган. Су... Мә, балам. Олы инәем минем иренемә баягы шәйнек борынын китереп тери. Шундый әйбәт, тыныч йокладың, ди ул. Хәзер инде иртәнчәк. Урам тәрәзәсеннән минем битемә кояш төшә. Мин җай гына кояшка табан борылам. Шул чак тәрәзә каршысында акрын гына Хәмитҗанның аркылы такыр башы калкып чыга. Мин тәүдә аның как түбәсен, аннан ялбыр кылакларын, боек кара күзләрен шәйләдем. Мине күргәч, ул әллә еларга, әллә елмаерга итте, өске ирене калтыранып куйды. Шуннан ул яссы маңгайын сак кына тәрәзә пыяласына терәп, катып калды. Мин дә аңа сүз кушмадым. Юк, ачудан түгел. Хәлем мөшкеллектән эндәшә алмадым. Хәмитҗанны олы инәем дә күрде. Әмма аның да теле сүз әйтмәде. Кулы ишарә ясамады. Без Хәмитҗан белән бик озак шулай йөзгә-йөз килеп тордык. Аның күзләрендәге кайгыны күреп чыдый алмый, мин башымны икенче якка бордым. Менә сиңа бәйрәм, дип уйлап ятам мин. Нигә шулай икән ул? Бәйрәм чорында әдәмнәр бер-берсен шөйлә рәнҗетә. Былтыр Сабан туенда Каран елга гармунчысын шәһәрдән килгән бер зимагур хәнҗәр белән чәнеште. Теге гармунчы шатан булып калды. Яз көне ташу каршылау җомгасында Кызлар тауында үзебезнең авыл егетләре урамга урам каршы килеп, канга тузып сугышты. Әле кышын гына Ябалак урамында туй чорында әдәм үтерделәр. Хәтта тула өмәсендә дә тәпәләшеп алырга җай табалар. Ызгыш кырылыр чыгарыр өчен кешеләр әйтерсең бәйрәмне генә көтеп торалар. Ел буена бөтәйтеп кигән иң матур киемнәрен бер-берсенә ташланып өзгәлиләр, пычраталар, канга манчылар. Яман сүзләр әйтешәләр, шибәр йөзләренә җәрәхәтләр салалар. Бәйрәм туй чоры җиттеме, безнең бөтен өй эшебез буйга җиткән Мортаза абыем өчен дер калтыранып тора. Ул да минем кебек үтә гаршел. Торганы белән бер сугыш чукмары. Кәләш алып бирсәк, акылга утырмасмы дип өмет итәбез дә, ничек булып чыгар инде. Ифрат үз сүзле ул. Әле кичәдә Корбан бәйрәмен санга да санамый, таң белән 2 атны җигеп, басуга сабан сөрергә китте. Әтиемне дә, олы инәемне дә тыңламады. Имеш, алар егет җилән бергәләп сүз куешканнар янәсе. Аларның Корбан бәйрәменә катнашы юк. Әтием дә артык үҗәтләнмәде. Мин элек тусам, бәлки син белеп тугансыңдыр дип, ризалашуын да белдергәндәй итте. Сәер ул минем Мортаза абыем. Куанып бәйрәм итәр урында җир сөреп йөргән әдәм ниндирәк тискәре булырга тиеш, үзегез уйлап карагыз. Мин тагы да тәрәзә ягына әйләнәм. Бу юлы инде минем күз алдымда Хәмитҗанның чокыр җилкәсе тора. Ул урамга карап, безнең нигез ташында утыра ахырысы. Үзе кымшанмый да. Икенче көнне дә
3нче көнне дә нәкъ шул урында мин Хәмитҗанның я йөзен, я җилкәсен, я яңагын күрдем. Иртән дә, көндез дә, кич тә ул үз урынында калды. Безнекеләрдән аны берәү дә кумады. Берәү дә аңа ачуланмады күрәсең. Тик мин тәү башлап урамга чыккач кына, мине күреп артына да әйләнеп карамыйча торып йөгерде. Хәмитҗан! Дип кычкырдым мин. Ул ишетмәде. Моннан соң да дөнья үз җаен җайлап бара бирде. Малайлар белән ызгыштык та, яраштык та, барысы да олы инәем әйтмешли, эт тәнендәге җәрәхәт кебек җыйсыз төзәлә килде. Тик бер Хәмитҗан гына бүтәнчә миңа бер вакытта да кул күтәрмәде. Әмма кендекне миңа барыбер ябыштырдылар. Куптармаслык итеп ябыштырдылар. Тап 15 ел үткәч, мин җәйге иртәдә яу кырында ялгыз имән төбенә килеп авачакмын. Күкрәгемне шунда тишеп кергән тимер ярчыгы соңрак минем үпкәмне өңеп, ягъни өн ясап, үзенә оя ясаячак. Янә 4 елдан шул оядан кан саркый башлаячак. Менә мин Мәскәү янында үпкә авыруларын дәвалый торган больницада ятам. Түбәләрдән апрель тамчылары тама. Яз безнең өчен иң хәтәр чак. Нишләптер нәкъ шушы мәлдә җир уянып, өр-яңадан яши башлаган бер мизгелдә минем кебекләрнең дөнья белән алыш-бирешләре ешрак үзелә. Бу яз үтеп китсә, ихтимал дибез үләнгә дә аяк терәрбез. Ул ихтимал. Безгә олы өмет, олы иман хәзер. Мотоцикл белән ниндидер милиционер килгән. Сезне сорый, керсенме? Дип килеп әйттеләр миңа. Кем? Милиционер? Бар гынахларым өчен бер юлы җавап алырга килгәндер, дип шаярган булдым мин. Керсен әйдә. Закон кешесен яткан көе каршылау килешмәс. Торып утырдым. Көтәм. Мөмкинме? Диде керүче. Аның иелгән башы ишек кашагасына шак-шак кына тими калды. Кергәч тә ул әйтерсең үзенең галәмәт зур гәүдәсен кайда куеп бетерергә белми, аптырап торды. Фуражкасын салды. Аның яссы маңгае буйлап уң кашыннан өстәрәк сырлы-сырлы тирән җөй сузылган. Мин иң элек әнә шул җөйне күрдем. Янә шуны шәйләдем. Миңа үтә таныш моңсу күзләр карый. Тилмереп, ялварып карый. Хәмитҗан? Дидем мин. Ул ишетмәде. Бәлки минем тавышым чыкмагандыр. Шундыйын пәһлеван кинәт кенә бөршәеп, бәп-бәләкәй булып калды да,
минем түшәгем янына килеп тубыкланды. Хас теге шак тәрәзә пыяласына капланган шикелле, маңгайын минем койка тимеренә терәде. «Кендек», диде. «Сине күрер көн дә бар икән». Ул буылып еларга кереште. «Я, аркылы баш, куй! Синең кебек баһадирга елау килешми!» дип мин аның шәшен сыйпадым. Күз яшьләрем бугазымнан бугач, «Нәрсә эшлим, кендек?» «Җитәр, Хәмитҗан! Тор, утыр!» «Тыйма мине. Елыйсын елап бетерим», диде ул, тынычлана төшеп. Бераздан бөтенләй тынып калды. Кул яулыгын алып йөзен сөртте, шуннан гына башын күтәрде. Ләкин күпме инәлсәм дә урыныннан кузгалмады. Байтагара күзгә күз карашып торгач, «Саумы?» дип мин кулымны суздым. Күрештек. Уң кулында аның 2 бармагы юк иде. «Сине күрер көндә бар икән», дип кабатлады ул. Табалмамдыр дип өмет тә өзә башлаган идем инде. Таптым шулай да. Хәмитҗан түкми-шәшми үзенең маҗараларын сөйләп бирде. «Синең үпкә шире белән авырып китүең хакында авылдан яздылар. Мәскәүдә ята, диделәр. Мин моннан 60-70 километр җирдә генә хезмәт итәм. Бер ай буе инде хезмәттән буш арада мотоциклга атланам да һәр көн Мәскәүгә җилдерәм. Башта үпкә ширлеләр яткан бөтен больницаларны кадырып чыктым. Юксың. Яна бер әйләндем. Шуннан соң мондый больницаларга берәм-берәм тиеп уздым. Юксың. Барлык санаторийларны әйләнеп кайттым. Юксың. Якын тирәдәге район, хәтта авыл больницаларына да сугылдым. Юксың. Синең өчен хафалана башладым. Соңга табан больница дип язылган йорт күрсәм, дәртләп китә торган булдым. Ул сүзгә карата бер төрле нәфрәт туды. Ахмак мин. Адресыңны сорап, авылга телеграмма бирергә баш җитмәгән. Әле монда килгәч төшендем шуны. Ә сине табуым, бирәсе килгән кылына, чыгарып куяр юлына, дигән мәкаль буенча булды. Әле бая гына фартка кул селтәп, Мәскәүдән чыгып килгәндә, бер бишәкәй утыр тәле дип кул күтәрде. Ичмасам, берәүгә игелеген тисен дип утырттым. Сөйләшә торгач, аның шушында сестра булып эшләвен аңладым. Синең хакта сораштым. Белми. Байтак урау булса да, тезгенне бу якка тарттым. Менә насыйп булгач күрештек. Хәмитҗан бөтенләй тынычланды булырга кирәк. Аның тавышы да хәзер талгын агыла. Ләкин бу тышкы тынычлык күпкә бармады. Баягыча ук хәсрәт һәм хәүф тулы күзләрен миңа төбәде дә, «Кендек!» диде ул үзәгезгеч әрнүле тавыш белән. «Синең ширеңнең сәбәпчесе мин бит! Теге чак күкрәгеңне менеп таптамасам, син бу көнгә төшмәс идең. Мин гаепле!» Гафу ит дип тә әйтә алмыйм. Мине гафу итүдән генә сиңа җиңел булмаячак. Анысын беләм. Миңа гафу кирәкми дә. Тиеш тә түгел. Тик син шуны гына күр, шуны гына бел. Синең белән бергә җафаланам, бергә өмет итәм, бергә ышанам. Әгәр мөмкин булса, бер үпкәмне кисеп, ярты җанымны ярып бирер идем. Мин сине эзләгәндә шуны тәвәккәлләдем. Бәлки, докторлар минем бер үпкәне,
сиңа күчереп куя алырлар. Кіндік. Хәзер бу эшне башкаралар, диләр бит. Әйтеп карыйк докторларга. Исәр син, аркылы баш, дип йотмакчы итте мин аны. Беренчедән, докторлар хәзергә иске үпкәне генә кисеп ташлый беләләр. Яңасын куя алмыйлар. Икенчедән, минем үпкәне бит фашист тимере тишеп үтте. Бәләнең башы шунда. Не виноват военкомат, виноват гитлеризм дигән җырны ишеткәнең бардыр бит. Шуның шикелле синең катнашың юк монда. Беләм. Немец тимере хакында да, кем виноват хакында да беләм. Әгәр теге чак имгәнеп калмаган булсаң, шул бармак очыда юнсез тимер ярчыгына гына бирешер идемени синең үпкә. Затың андый түгел синең. Сезнең затны юкка гына имән үзәкле дип йөртмиләр бит. Сабыйчак, сантыйчак дип көрсенде ул. Хәмитҗанны үгет белән түгел, ачу белән генә җиңеп була торган иде. Нәрсә син аркылы баш? Минем баш очында шиңләргә тотындың әле, дип җикерендем, булдыра алганча. Мин бит үләргә җыенмыйм. Син баядан бирле күзеңнән дә, авызыңнан да селәгә ягызасың. Үлмәячәксең дә, дип раслады Хәмитҗан. Син минем күз яшьләремне, минем вөҗдан газапларымны кимсетмә. Монысы сиңа килешми. Хәмитҗан миңа жәл булып китте. Ул яңадан каккаланып-суккаланып үскән ятим малайга әйләнгәндәй тоелды. Каты бәрелүемә үкенеп куйдым. Син үлмәячәксең, дип тыныч кына кабатлады ул. Сиңа бер тапкыр җеназа укылган иде инде. Хәзергә сабыр итеп торсыннар. Югыйсә ешракка туры килер. Кайчан? Ничек? Нигә? Белмисеңмени? Юк. Мин аптырап калдым. 1943 елда. Берәү дә сөйләмәдеме сиңа? Сөйләмәде. Алайса мин сөйлимме? Сөйлә. Үз җеназаң турында әңгәмә тыңлау мәзәктер ул. Хәмитҗан минем өчен янәсе имин беткән, башка берәүләр өчен үтә һәлакәтле тәмамланган, күңелемә гомерлек яра салган тарихны сөйләп китте. Ул китте. Соңыннан баш очымдагы тумбочка өстендә газета кәгазенә төрелгән төенчеккә күзем төште. Сак кына шишеп карадым. Анда бер шәеп беткән саргылт яшел ике алма иде. Ул китте. Шул безнең соңгы күрешүебез, соңгы аерылышуыбыз булды. Күп тә үтми аның хакында коточкыч кара хәбәр килде. Исерек бандитлардан яшь кенә бер кызны яклаганда, аның йөрәгенә пычак кадаганнар. Имеш-мимешкә караганда бу көн ул хәтта хезмәттә дә булмаган. Хәбәр миңа вакытында килеп юлыкмады. Шунлыктан мин аны җирләргә дә бара алмадым. Әле яңарак кына миңа бер үпкәсен, ярты җанын ярып бирергә дип килгән Хәмитҗан, шулай итеп, бөтен гомерен бер юлы бүтән бер гомерне саклау өчен биргән. Бу хәбәрдән соң минем рухымны өзлексез ике хәсрәт таларга тотынды. Бердән, гаҗәеп кырдашымның фаҗигале үлеме әрнетсә, икенчедән, үз язмышым тынгы бирми. Хәмитҗан сөйләгән нәрсәләрдән соң мин үземне кем исәбенәдер гомер сөргәндәй,
бурычка яшәгәндәй хис итә башладым. Шушы уй торсам да, ятсам да миемне иги. Бурычка, бурычка, бурычка. Ул исә бу тарихны мине юату, өметемә куәт өстәү нияте белән миңа озын гомер юрап сөйләде. Баксаң, бөтенләй башкача килеп чыкты. Бер башыма урын таба алмыйм. Врачларны да хәвефкә төшердем. Менә ул фаҗига. Мәрхүм ничек әңгәмә әйткән булса, аны сүзмә-сүз кабатлап чыгам. Эчемдә сакларга башкача чыдамлыгым җитми. Калды газиз башым яшь көйгә. Менә шушы җирдән маңгай сөяген немец пулясы быраулап үткәч, мин байтак заман исәнгәрәп йөрдем. Атна 10 көн чамасы авылда да булып киттем. Мин кайткан көнне шулай клубта халыкның йончу күңелен аз-маз күтәрмәкче булып тор инде, укытучылар концерт куйды. Биеделәр, җырладылар, шигырь сөйләделәр. Ахырда сәхнәгә синең хатының Рауза чыкты. Кинәт халык арасында ниндидер шомлы шашпаш үтте. Үтте дә тынды. Бу көн ак күбәләк кебек саф, шибәр Раузаң үзеннән дә сафрак, үзеннән дә шибәррәк иде. Шундый мәлләр була, әйтик, көтмәгәндә синең алда офык шигенә баш өстеңдә күкләр күтәрелә, ап-ачык итеп искән җилне күрәсең. Рауза килеп баскач, минем өчен дөньяда шикләр югалды. Әйтерсең, җир йөзендәге туп тавышлары бер юлы тынды, тәннәрдәге сызлаулар басылды, яралар уңалды, шикләр таралды. Шын нәрсәләрдән бөтен җиһанда бары ул гына, бер Рауза гына торып калды. Аның йөзендә әллә сагышлы тантана, әллә тантаналы сагыш чагыла иде. Бәлки, ул да бөтенләй үк чын түгелдер. Бер җыр-җырлар өчен генә күктән төшкән сихри заттыр. Кыскасы, үзеннән дә илаһирак иде ул. Ашказарны җырлады ул. Тәүдә җырның беренче яртысын җырлаганда, баш өстендә ниндидер куркыныч тынлык асылынып торды. Менә ул авып төшәр дә, адәмнәрне басып үтерер сымак иде. Шәшкеләргә китеп, вафат булды. Калды газиз башым яшь көйгә. Җырның икенче яртысын ул бигрәк тә җан тетрәткеч итеп башкарды. Ләкин нишләптер, ду килеп кул чапмадылар. Бер-ике җирдә шәбәкә иткән булдылар. Анысы да кыяр-кыймас кына. Кинәт арткы рәттәге бер хатын сыктап елап җибәрде. Аңа күршесе кушылды. Минем яндагы кыз бала да
кулы белән йөзен каплады. Әле тегендә, әле монда яше карты буылып еларга кереште. Бираздан бөтен зал үксергә тотынды. Рауза каушап калды. Җыры белән ул кешеләрнең ачык җәрәхәтләренә кагылды ахыры. Аның йөзенә борчылу чыкты. Күпме газиз башлар калды яшь көйгә. Хәер, алай дисәң инде 3нче ел сугыш бара. Кешеләр күп нәрсәгә күнектеләр. Җырның да моңлысы, фаҗигалесе ныграк күңелгә ятучан булып китте бит. Кешеләр туктала алмый һаман үкси. Берәүне берәү юатмый да, тыймый да. Бер минем күземдә яшь юк. Шундый ук таш бәгыргә әйләндем микәнни. Клубта гел шулай җырлап елашасызмы? Дип сорадым мин әлеге кызга иелеп. Ул тынып калган иде инде. Юк, диде. Бу юлы чыдап булырлык түгел шул. Нигә алай? Бер атна әүвәл инде кендек турында кара кәгазь килде. Бөтен авыл белә. Раузага әйтергә телебез бармый. Күтәр алмас дип куркабыз. Бигрәк ярата иде. Мин акрын гына җир астына батып, кире калыктым. Алдагы биек урында әле булса Рауза басып тора. Ул шундый нечкә, аз гына җил тисәдә чайкалып, авып китәр төсле. Кечкенә генә шушы хатынның бахыр иңнәренә менә никадәр хәсрәт йөге ауды. Сабырлыклар бирсен үзенә. Аягүрә басып, авылдашларга кычкырасым килде. Ни эшегез бу? Нигә гөнаһсыз шушы җан иясен күмәкләп җәзалыйбыз соң әле? Аны кызганып, халак итәбез түгелме? Иртәгә соң, иртәгә ничек аның күзенә күренербез? Ничек йөзенә карарбыз? Кычкырмадым. Ихтимал, мин түгел, авылдашлар хаклыдыр. Бәлки алар рухы имгәнгәнче бу хатын тагы бер тапкыр җырлап калсын дигәннәрдер. Бәхетсезлекнең бер төнгә соңлап калуы, бәхетнең бер төнгә китми торуы кеше өчен үзе зур бүләк түгелме? Хатын өчен ире, димәк, үз гомереннән тыш әле булса яшәп ята. Иртән Рауза мәктәпкә киткәч, сезгә бардым. Әтиеңнәр бу хәлне белә иде. Алар да бөтен хәсрәтне үз күкрәкләренә алып, Раузаны саклыйлар икән. Язмышны алдап булмаячак. Һаман да яшәрү бары алда торган һәлакәтне генә арттырачак дип, без шушы хәйләсез хәйләгә шик куярга булдык. Шамадан тыш авыр бу вазифаны мин үз өстемә алдым. Бәллүдә тыныч йоклап яткан улыңа карадым. Котым очып китте. Шушы баланы менә-менә атасыз калдырачакмын сымак тоелды. Миңа ул вазифаны үтәргә туры килмәде. Күрәсең, бөтен авылны басып торган кайгы буасы башка җирдән ярылгандыр. Таш булып каткан Раузаны ике иптәше җитәкләп өйгә алып керде. Аны шишендереп сандык өстенә утырттылар. Кендекне үтергәннәр, диде ул байтак торгач. Хәбәре килгән. Менә. Таушалып беткән кәгазь кисәген ул үрелеп өстәлгә куйды. Кәгазь әле әҗәл түгел, диде кеше инәең. Без аңа ышанмадык,
Бала минем күкрәгемдә яши. Аның урыны менә монда суынмаган әле. Димәк, аны кабер алмаган. Сабыр бул, кызым. Раузага беребез дә якын килмәдек, юатмадык. Кичкә кадәр диярлек шулай сүзсез утырдык. Язмыштан узмыш юк, дип көрсенде әтиең. Ни кылсак та, акрынлап күнегергә туры килер. Шәмгә уталан кәсе. Якты күңелле егет иде, караңгыда озатмый күзен. Шул кичне без сине, һәр кем үзенчә җиназа укып, җир куенына тапшырдык. Ни арададыр, ис итмәстән үрелеп, мин өстәлдәге теге язуны алдым. Кат-кат укып чыктым. Әйе, исеме, фамилиясы, атасының исеме, бөтенесе дә синекенә туры килә. Адресы да сезнеке. Туган елы гына байтакка туры килми. Анысын писер бутаган булырга тиеш. Тукта. Нишләпсең әле монда рядовой дип язылган? Званиесе кем иде? Дип сорадым. Иде дигәнемә үземнең тәннәрем шемердәп китте. Җавапны әтиең кайтарды. Анда баргач, бөтенесе дә бер дәрәҗәгә күчә. Званиегә карап түгел, кылган яхшылыкка карап кабул итәчәкләр. Монда рядовой дип язылган. Ул бит командир. Шулай түгелмени? Мин ул язуны укый алмадым, диде Рауза. Аңа жан кергәндәй булды. Кинәт калкынып куйды. Ләкин шунда ук яңадан бөршәйде. Командир, безнеке командир, дип пышылдады кеше инәең. Командирны рядовой дип язмасларла. Күңелләрдә зәгыйф кенә өмет кузы җемелдәгәндәй булды. Язмыштан узарга тырышып, язуның башка хуҗасын эзләргә тотындык. Без башта сезнең фамилияны йөрткән кешеләрне, аннан синең адашларны урамнан урамга күчеп барлап чыктык. Берәү дә туры килми. Әтиең исеме исә, ул бөтен авылга бердән-бер. Бара торгач, Акманай утарына төшеп киттек. Ул да бит безнең авылга карый. Урамның аргы башыннан бер-ике игә кагылуыбыз булды. Кеше инәең әрнеп кычкырып та җибәрде. Кияү! Акманай кияү! Ой, бахыр кәфия сеңелем, ай бишара! Кияүеңне бигрәк яратам, апа. Улыңа шуның исемен куша күрше дип, инәлде бит бәхетсез жан. Әйе, кияүнең атасы белән без адашлар идек. Бик күптән дөнья куйды. Һәйбәт кеше иде мәрхүмең, дип раслады әтиең. Җизнәңнең исеме дә, атасының исеме дә, фамилиясы да синекенә туры килә. Ләкин әле шик таралмады. Куанмадык та. Көзге озын төндә шулай тып-тын утырып чыктык. Йоклап китсәк, бу ачы өметебез төшкә әйләнер дә, таралып, юк булыр дип курыктык. Мөгаен шулай иттек. Иртәнчәк теге кагазны тотып, мин авыл советына киттем. Анда эшләүче читтән килгән секретарь кыз авылда синең өлкәнрәк сыңарың барлыгын башына да китермәгән. Барлык төп кенәгәләрне актарып чыкканнан соң, язу синең җизнең хакында булырга тиеш дигән фикергә килдек. Әҗәлне аның өлешенә чыгардык. Иң авыры икенче көнне булды.
Йылы-йылы шешенеп беткән Кәфия апаң килеп керде сезгә. Кулында шул ук язу. Аны кеше инәеңә сузды. Апа, нигә шулай иттегез инде? Бу кагаз бит сезгә килгән. Аны сезгә биргәннәр. Ни өчен аны миңа аткардыгыз? Шушы гаделлек буламы? Апа, мә ал, кире ал бу каһәрле кагазны. Кеше инәең аны җитәкләп сәкегә утыртты. Кәфия инде күзләрен мөлдерәтеп Раузага карады. Килен, киленкәем, синең балаң ни бары берәү генә? Минекеләр итәк тулы. Берәү ятим калыр урында, бишәү ятим калсынмыни инде? Берәү тилмерер урында, бишәү тилмерсенмени? Үзем дә ятим үстем. Тамагым аш, өстем кием күрмәде. Аллакаем. Ул бераз үксеп алды да, яңадан кеше инәеңә эндәште. Нәрсә дип кенә, апа, теге чакта кияүеңнең исемен улыңа куштың икән? Бүтән исем беткәнмени сиңа? Шуны кушмаган булсаң, бәлки бу кайгыларга төшмәс идек. Кеше инәең кайгысыннан алмашыну чигенә җиткән сеңлесенең бер сүзендә кире какмады. Алдырыр көн яздырыр ди шул. Булай булырларын белсәм, бер дә генә куштырмас идем дә бит, дип Кәфиянең башыннан сыйпады. Ниләр генә кылыйм инде, ниләр генә кылыйм? Кемгә барып күз төбәрләр минем балаларым? Дип Кәфия яңадан бөгелеп төште. Гаепле кеше кебек, моңаша башын иеп утырган әтиең сүзгә кушылды. Исән-сау чакта ташламабыз, балдыз. Кулдан килгән ярдәмнән мәхрүм итмәбез балаларыңны. Хәсрәтеңне җиңеләйтерлек бүтән сүз таба алмыйм, үпкәләмә. Әйткән вәгъдәм иман. Син мине беләсең, балдыз. Нәк кичәге урында сандык өстендә бөршәеп утырган Рауза кинәт атылып торды да Кәфиянең муенына килеп сарылды. Тегенең кул башына башын салып, тыйыла алмый еларга кереште. Кәфия да аңа сыенды. Бер-берсенең кочагына сеңеп, ике хатын бик озак яшь түкте. Әйе, аларның арасында бер әҗәл тора иде. Кем әҗәле? Анысы безгә барыбер бөтенләй үк анык түгел иде әле. Миңа бер үпкәсен, ярты җанын бүлеп бирергә дип килгән Хәмитҗан менә шуларны сөйләп китте. Китте дә икенче берәүнең гомерен саклау өчен бөтене белән үк гомерен бирде. Кеше инәемнең ике туган сеңлесе Кәфия апам моннан ары гел мине эзәрли торган булды. Аның хәйләсез зур кара күзләре, я үпкәләп, я тилмереп, гел миңа карый. Әйтерсең, мин үземә тәгаенләнгән немец пулесын җизнәмә аткарганмын. Шуңа күрә безгә дигән кара кагазны апама җибәргәннәр. Беләм, минем беркем алдында да гаебем юк. Үз өлешемә төшкән җәфалар да җитәрлек булды. Һәм аларны үзем күтәрәм. Өй түбәләреннән апрель тамчылары түгел, минем санаулы көннәрем тама. Бәлки, соңгы тамчы минем соңгы сулышыма туры килер. Ә шулай да мин хәзергә теремен. Тере кешегә үкенү дә, шикләнү дә, газаплану да ят нәрсә түгел.
Хәтта өмет тә бөтенләйгә ташлап китмәде хәзергә. Ихтимал, әнә шул тамчылардан гомерлерәкмендер әле. Шушы хәвефле кичерешләр вакытында мин бер гади хакыйкатьне төшендем. Башкаларның үлемендә минем дә өлешем булган кебек, минем яшәвемдә мәрхүмнәрнең дә дәхеле бар. Хәмитҗан юкка гына юата мине. Мин әле үзем өчен үзем ныгытып бер тапкыр да үлмәдем. Бәлки, бүтәннәр минем өчен дә һәлак булгандыр, бурычка миңа гомер калдырып. Бер вакыт мин әле үсмер чагымда, кояш ятып барганда Шагылтау башында йөргәндә чакма таш өеменә тап булдым. Кемдер мунча ташына дип җыйгандыр күрәсең аларны. Нишләптер иелеп өемдәге бер йомры ташны алдым. Ул җып-җылы иде. Мин моңа гаҗәпләндем. Икенчеләрен дә тотып карадым. Алары да җылы иде. Читтәрәк таралып яткан берничә ташны өемгә алып салыйм дип кул суздым. Булары сап-салкын иде. Димәк, күмәк булганда ташлар да кояштан алган җылыны үзара бүлешеп, озак заман суынмыйлар икән. Ә кешеләр күпме адәмнең җылысын, яктысын, дәрманын йөртәм икән мин үземдә. Мин гомер бакый алар белән аралашып, укмашып яшәдем. Үз тиңнәремнән миңа үз җылысын бүлеп биргән беренче кеше Әсхәт булды. Ул һәр вакыт миннән 2 яшькә олы йөрде. Миңа 8 чакта аңа 10, миңа 18 чакта аңа 20 иде. Тора-бара мин Әсхәткә караганда 2 тапкыр, хәтта аннан да артык өлкәнрәк булып киттем. Ул гомернең башында торып калды. Ә мин әле булса барам да барам. Арырак киткән сайын артыма ешарак әйләнеп күз ташлыйм. Еракта адашып калган моңнарга һәм өннәргә колак салам. Алар миңа еш кына намус авазы булып ишетелә. Гаҗәп. Искәндәр Әсхәте. Әсхәтләр урамын губернатор урамы дип йөртәләр. Монда губернатор үзе яшәгән имеш дип уйламагыз тагы. Кайчандыр, әллә 100 ел әввәл, шушы урам шәрәмәтеннән тройкага җилдереп, губернатор узып киткән имеш диләр. Шул кадәр зур түрәнең кыймәсе туздырып узган тузанда кыйынып, рәхәтлектән, горурлыкның чигенә җиткән бәндәләр шунда ук үз урамнарына яңа исем кушканнар. Губернатор урамы. Әйтергә кирәк, 5 кенә йорттан торган бу тыкрыкның Кәҗәләр төбәге дигән элекке исеме дә тиз генә онытылмаган. Губернаторлар, байлар, түрәләр күздән төшеп түрдән тәгәрәгәч, Кәҗәләр төбәген яңадан ябыштырырга маташучылар да булган бугай. Ләкин губернаторлар
һәр йортның нигез буенда кәҗәләр күшәп ятуга карамастан, бу мәсхәрәне кабул итмәгәннәр. Бердәм кире какканнар. Губернатор урамы авылдагы Туң Морҗа, Өч Әтәч, Ябалак, Шәршә исемнәрен йөрткән башка төбәкләргә ишмени. Тегеләрнең һәр берсеннән мискенлек, наданлык, томаналык аңкып тора. Бу урам үзе асылда ике нәрсә белән, фәкыйрлек һәм тәкәбберлек белән аерыла. 5 йортның 4-сендә кәҗә белән тавыктан башка мал заты юк. Тик Әсхәтләрнең генә сыңар күзле биясе, бер сыйыры белән яшь үгезе бар. Ярлылык ата-бабадан мирас булып калган. Аның кадерен беләләр монда. Ә кукрайырга дигәндә, бала чагасына кадәр кикриген катырырга тора. Әйтерсең, аларның һәр берсе ким дигәндә шын губернатор нәселе. Җитмәсә, торып килеп мактанчыклар. Һәр губернаторның төптән уйлап карасаң, башкаларда юк бер хикмәте килеп чыга. Алар суккан бүре башмак чаклы, алар тоткан җәен бүрәнә буе, алар аткан үрдәк торна чаклы була. Тик нишләптер үзләре бер дә кытаймыйлар. Һич кенә дә кәпәренер урыны булмаган шатан Шәрәй дә хәтта мактанып җибәрә. Шатан күп йөрер дип минем турыда әйткәннәр ул. Менә шушы ярман сугышыннан алып кайткан агач аяктан уңдым бит. Талмый да, сызламый да, өшеми дә, тирләми дә. Бүтәннәр бер кием чабата туздырганда, миңа бер сыңары да җитә дип шапырына. Бәләкәй чакта губернатор урамы минем өчен чит бер дөнья, андагы кешеләр тоташ бер сер иде. Ул һавалы фәкыйрләрнең сәер кылыкларын мин соңрак, олыгая төшкәчәрәк кенә төшендем. Тәкәбберлек аларның коралы, калканы, таяныр терәге булган икән. Башкаларның мөлкәтенә, дәрәҗәсенә, көченә нәрсәдер каршы куярга кирәк бит. Алар шул коры минлекне китереп бастырганнар. Бахыр, горур, әкәмәт губернаторлар. Мин сезнең бөтенегезне дә сагынып искә алам. Тереләрне дә, мәрхүмнәрне дә. Шул губернаторларның берсе Әсхәт иде. Мин губернатор урамыннан тау артына бозау эзләргә китеп барам. Үзләренең капка төбендә хаста җитен төсле ап-пак чәчле Әсхәт басып тора. Күзләре дә җитен чәчәгенә охшаган. Зәп-зәңгәрләр. Мин аны беләм. Тигәлегәчә бер тапкырда бергә уйнаганыбыз юк. Бу миңа я таш ыргытыр, я телен чыгарып үчекләр, я киндектән салдырып исем атар дип, үземчә җавап кайтарырга әзерләнеп киләм. Әй малай, уңайла булай, дип боерды теге, такмаклап. Үзең уңайла? Мин бозау эзләргә барам, дип шәйнәштем мин. Шөрләмә, сиңа булмас һич нәрсә, мин кешегә тимим, диде Әсхәт. Мин туктадым. Үзем хаҗәте килеп чыкмагае дип, уң йодрыкны йомарлап, артка яшереп куйдым. Ике күзеннән зәңгәр нурлар шәшә-шәшә, җитен баш үзе миңа табан уңайлады. Килеп җиткәч тә учын җәеп минем танау астына китереп терәде. Нәрсә исе килә? Мин авызны йомып аптырап калдым. Әгәр яман ният белән булса, ул уч төбен түгел, йодрыгын иснәтер иде. Сугыш чыгарырга чамалаган малайлар шулай йодрык иснәтәләр. Я әйт инде, нәрсә исе килә? Дип кабатлады. Эт исе дип авызын капларга уйлаган идем дә, тегенең хәйләсез елмаюы тыеп калды. Юкчы, бер истә килми, дип баш чайкадым. Син яхшылабрак иснә, дип үҗәтләде теге.
Танауыңны җыерыбрак. Ярылып беткән пычрак уч төбен мин бара торгач чынлап иснәргә тотындым. Әмма аерып кына әйтерлек ис таба алмадым. Эх, син, дип кимсетмәкче итте мине Әсхәт. Шуны да белмисең. Күмәш исе, май күмәше. Әле генә күмәш ашап чыктым. Монысы да мине шаккатырды. Тапкан мактаныр нәрсә. Аның күмәш ашавы миңа бик хаҗәт дияне. Харап икән. Ашасаң ни? Мин бозау эзләргә барам. Мин дә сиңа бозау эзләшимме? Эзләшсәң ни? Сай чокыр дигән җиргә җиткәндә, без Әсхәт белән җитәкләшеп китеп бара идек инде. Шул арада ул мине арбап, кулга ияләштереп алды. Әй, туктале. Ыштан кесәңдә синең нәрсә кабарып тора ул? Икмәк катысы? Булмас. Я таштыр әле. Менә, ышанмасаң, дип мин кесәдәге зур гына икмәк катысын чыгарып күрсәттем. Бозау алдатырга. Менә. Бозауны ни аны булай гына. Алдатмый гына куып кайтырбыз. Әйдә икмәкне утырып ашыйк. Үзең әле генә май күмәше ашадым дип мактандың. Күмәш кенә тамакны туйдырмый шул. Аны икмәккә кушып ашарга кирәк. Нигә соң кушып ашамадың? Икмәк булмагач, әкәмәт бу дөнья. Берәүләрдә гел генә күмәш, икмәк юк. Икенчеләрдә икмәк бар, күмәш юк. Бездә әйтик, күмәш бары җомга көнде генә була. Әсхәт минем кулдагы икмәк кисәгенә йотылып карады да иреннәрен ялап, авызын шапылдатып куйды. Мә, аша, дип сыныкны аңа тоттырдым. Кисәкне ул сак кына уртага сындырып яртысын миңа сузды. Мин баш чайкадым. Икмәктән туйган әдәм дә булыр икән, дип арык ботларын сузып үлән өстенә утырды. Күлмәк итәген тез башларына әйбәтләп япты да ашыкмый гына ашарга кереште. Итәгенә төшкән валчыкларны шунда ук алып каба барды. Икмәкне басып ашарга ярамый, дип аңлатты миңа. Басып ашасаң, тукландырмый ул. Әгәр бер валчыгын җиргә төшерсәң, язык була. Язык булгач, тәмук та яндыралар үлгәч. Ул соңгы кабымын чәйнәп йотты. Тик урыннан торырга ашыкмады. Туйынып, күңеле хушланып алгач, ул гыйбрәтле бер әңгәмә сөйләп ташлады. Әтием әйтә, борын заманда бер патша дала буйлап сыбай, ягъни ат өстендә китеп бара икән ди. Бара торгач, моның корсагы ачкан. Куенындагы икмәген алып, атыннан төшми генә ашарга керешкән бу. Вакыты кыстау булган ди патшаның. Актык кабымны каптым дигәндә генә бер валчыгы җиргә тәгәрәп төшкән. Патша шунда ук ияреннән сикергән дә әлеге валчыкны эзләргә тотынган. Әй эзләгән! 3 көн, 3 төн буе мүкәйләп, бөтен тирә-якны кыдырып чыккан. Тәки таба алмаган. 4нче көнне өенә кайтса, бөтен сарайны кара кайгы баскан ди. Моннан нәкъ 3 көн элек патшаның иң яраткан улы суга төшеп үлгән икән. Ходай каһәренең тагы да яманрагы төшүдән куркып, патша әлеге икмәк валчыгы төшкән урынга куш манаралы мәчет салдырган ди. Моннан соң аны Ходай ярлыкагандырмы, юктырмы, анысы безгә мәгълүм түгел. Әнә нинди нәрсәләр белә бу сәер малай. Шыкыр-шыкырдап, баш өстеннән түбәннән генә бер төркем сайыскан очып үтте. Монысын мин дә беләм. Инә сайыскан балаларын очарга өйрәтә. Үткән атнада гына сыерчыклар белән карлыгачлар бала очырган иде. Бүген сайысканнар. Мин җәһәт кенә бер таш табып, сайысканнарга төбәп ыргыттым.
Сайысқан, сайысқан, көкәй ішкен, май ішкен. Тидерсәң соң, дип сикеріп тұрды Әсхат. Тисә тия бирсен, сандуғаш балалары түгел әле. Сайысқанға да үз баласы ғазиз. Аның да ішінде жаны бар. Бөттін нәрселерінің де жаннары бар. Ағашларының да, ташларының да, үләннәрнің де. Жаннары булмаса, яшәрләр идемени алар. Безнең бармак киселсә, кызыл кан ага. Агач ботагын кырыксалар, ак кан ага. Тимергә тимерне суксаң шыңлый бит, әйеме? Шул тимернең йылавы була инде. Белмәгәне юк бу Әсхатның. Әдәм затыннан микән бу? Аның җитен чәче, зәп-зәңгәр күзләре, сары кирфекләре мине бераз шомландырып та куя. Бөтен төбәктә бердән-бер ак малай ул. Кара тавык оясында үскән ак үрдәк баласы төсле. Бишектә чакта аны пәри алыштырмадымы икән? Пәри шулай үзенең баласын калдыра да, кеше баласын алып китә ди бит. Булмасла. Калган тагы пәри баласына шундый акыллы, шундый әйбәт булырга. Без сай чокырны да, тирән чокырны да бер итеп, бөтен тау артын әйләнеп чыктык. Юкәле күл урманына барып җиттек, Мөккер шишмәсенә төшеп су эчтек. Әллә ничә бозау очраттык, ә безнең ак маңгайның эзе дә юк. Арып-талып өйгә әйләнеп кайттык. Кайтсак, безнең койма күләгәсендә ак маңгай сузылып ята. Тиз генә капканы ачып, бозауны курага куаладык. Алачык тирәсендә нәрсәдер мәшәкатьләнеп йөргән олы инәем мине мактап каршы алды. Менә рәхмәт, улым. Зур үстең инде, кул арасына керәсең. Мин түгел, олы инәй. Бозау зур үскән. Алайса, икегез дә зур үскән. Олы инәем, бу Әсхат исемле малай. Ул миңа бозау эзләште. Аңа да рәхмәт. Булай булгач, өчегез дә зур үскән. Барыгыз әнә, баздан алып, кунагың белән салкын катык ичегез. Икмәкләпме? Икмәге дә шунда алачыкта. Ярар, мин кайтыйм инде, дигән булды Әсхат. Өйдә я йомырка пешергәннәрдер. Моны ишетеп калган олы инәем хәйләкәр елмаеп Әсхатны кыстарга ук тотынды. Аш ашка, урыны башка. Йомыркага да урын табылыр. Катык савытларыгызга берәр кашык каймак та салып бута. Монысын ул миңа әйтте. Әсхат башкача инәлтмәде. Алачык эшенә җиләскә утырып, без тиз үк кашыкларны биетергә керештек. Үз савытын ялап куйгач, кунагым миңа яңа хәбәр салды. Күмәч турында мин бая шыттырдым. Ачлыкны адаштырыр өчен генә әйтелгән алдакчы сүз ул. Йомыркасы да шулай. Без икенче атна инде көненә бер тапкыр умач уып кына торабыз. Әти мәчеттән кайтмай, олы абыем калага китеп олакты. Дөньяны без Ибрай белән икәү генә алып барган булабыз. Хәзер инде тавышында баягы тәкәббер гамсызлекнең әсәре дә юк. Минем каршыда бәләкәч кенә бабай утырган да үзенең ак зарын сөйли. Безнең тәндә хәзер бер тамчы да май калмады. Кичә Ибрай белән икәү корсакларны ачып, әллә ничаклы кояшта кыздырып карадык. Бер шик тә май чыкмады. Шуннан соң мин агаемны үчекләп җыр чыгардым. Кешегә сөйләмәс булсаң, сиңа да әйтәм. Икмәгесте ант, дидем мин. Булай да ант итмәсәң дә ышанам. Ибарашка, дурашка, артын ачкан кояшка, ике кадак мае чыккан, күчтәнәшкә, күмәшкә. Кызыкмы җыры? Кызык. Ибрай нәрсә диде соң? Шабата калыбы белән башка тондырды. Менә орысы әле дә бүлтәеп тора. Бетәр әле, мәңгегә бармас. Әртертмә җыр калыр. Аңа калып белән сугып булмый.
Әсхат бер катлы малай булып чыкты. Аның эчендәге тышында икән. Сер артыннан серен шишәгенә бирде. Минем кушаматым сары шәрки, диде. Төсемә карата да, телемә карата да кушылган ул. Телемәше минем. Тартай теленнән таба дигәндәй, шул телем аркасында эләгеп кенә тора миңа. Ә кушаматтан мин гарләнмим. Исем атаудан бер җирдә кимеми. Харап икән, сары шәрки имеш. Минемдә кушамат барлы ул дигән булдым мин, аннан калышмаска тырышып. Тик әйтсәләр, гарләндерә. Дип күтәреп алды Әсхат. Синең кушамат бер дигән. Кендек. Дөньяда иң кирәкле әйбер кендек ул. Арт арбаны ал арба белән нәрсә тоташтыра? Кендек. Иң гайрәтле ир узаманына нәрсә диләр? Дөнья кендеге диләр. Аның өстәвенә син авылда бәби туган сайын өйдән өйгә, сыйдан сыйга йөреп, күпме игелек күрәсең? Шул кендек аркасында. Караны тагын бер исем атасаң, сугышам, дип искәрттем мин. Исәр син. Синең кушамат миңа эләксә, мин мактаныр гына идем. Бик мактанасым килеп тормый әле, дип кырт кистем мин. Ул да сүзне ары сузмады. Шулай да кендекне Әсхат авызыннан ишеткәндә, мин чыгырдан чыгып гарләнмәдем. Аны тыюым да ачудан түгел, ә кунак булсаң, тыйнак бул дигәнне аңлатуым гына иде. Ә бүтәннәр әйтсә, я әйтергә уйласа, җенем кузгала. Шуннан соң күп тә үтми без Хәмитҗан белән көзге әтәчләр сыман канга батып сугыштык бит инде. Ләкин кендек бара торгач миңа нык ябышты. Теш белән умырып та, тырнак белән куптарып та алырлык түгел. Ул мине җиңде. Мин җиңүче алдында баш идем. Бер көн эчендә Әсхат мине бөтенләй сихерләде. Ул кайтып киткәч тә үзен сагына башладым. Моннан ары без ташлашмас дуслар булдык. Әсхат бәхетле затлардан түгел. Гомер буе аның башы бәләдән чыкмады. Корбан бәйрәме алдыннан гына аңа бер артлы 2 җафа килде. Көтү кайткач та бакча артыннан гына чыгып Әсхатләргә бардым. Булар агасы Ибрай белән икәүләп арткы абзарга мал ябып йөри. Үгезләре абзарга күндәм генә керә, ә сыерлары карыша. Үгетләп тә, шыбыклап та карыйлар, тыңламый. Ахырысы сыерлары үз абзарыннан бизгән. Аптырагач Ибрай сыерны атланып та әйдәп карады. Барып чыкмады. Теге кинәт бер якка тайшанды да, пешмәгән сыбайлыны тирес өстенә атып бәрде. Аңа шул таманда. Үзе ул кешедән көләргә, әдәм котыртырга бик әвәс. Энесе шунда ук такмаклап та алды. Аттың арык, Ибрай! Артың ярык, Ибрай! Ат дигәнең пар мөгезле, туз ялый да сусырай. Ибрай акаеп Әсхаткә килә башлаган иде, энесе йылт кына сүзне икенчегә борды. Үгез көчлеме, сыер көчлеме? Диде ул. Үгез? Дидек без Ибрай белән бер юлы. Чөнки ир затының көчлерәк икәнен бот буе малай да белә. Әйдәгез, алайса сыерны тарттырып кертәбез. Ничек? Койрыгын үгез койрыгына бәйлибез дә. Ибрайның баш юка аның. Мондый җәпле фикер аның уена бер вакытта да киләчәк түгел. Ләкин абый кеше алны бирмәгән булды. Тинтәк, юнсез. Агайың башында яралган акылны әйтеп ышкындырырга кем кушты сиңа? Әллә инде. Агайың исән чакта ким хур булмассың, инем. Баш түгел бездә, хәзинә. Китте бу губернатор кукырайып. Бу сүзләрен ул бигрәк тә минем колакка төбәп әйтте бугай. Бар. Китер монда үгезне. Әсхат юаш ала үгезне сыер янына куалап китерде. Ибрай үз куллары белән койрыкны койрыкка ныгытып бәйләде. Әсхат
үгезнең мөгезеннән тотып, жай гына эшке абзар ягына уңайлады. Сыер киресенчә, 4 аягында терәп, җиргә ябышты. Үгездә буй бирмәде, егетлеген итте, бар куәтен җыеп алга омтылды. Ике хайванның да койрыклары сузылып, нечкәргәннән-нечкәрә барды. Дәрманга дәрт өстәп, Ибрай озын шыбык белән үгезнең сырт буена сыдырды. Ала мәхлук үрә сикереп алга омтылды. Нәрсәдер шырт итте. Баксаң, үгез койрыгы булган урында бер карыш чамасы гына йөнтәш кыркынды сәрәеп тора иде. Кыркындыдан атылып кан килеп чыкты. Үгез яман итеп үкереп җибәрде дә, бөтен кураны бер итеп, үрсәләнеп шабарга кереште. Өй кырындагы утыртма шитәнгә килеп бәрелде. Шитән авып төште. Шашып котырган бишара хайван тау артына чыгып качты. Без өчәүләп үгез артыннан торып йөгердек. Тик иңгер төшүгә генә аны кире алып кайттык. Ул шул чаклы шабудан, сызланудан тәмам йончыган иде. Башын да күтәрә алмый, авызыннан туктаусыз селәгәй ага. Шалмасын киеп, мәчеткә ястү намазына барырга дип чыккан Искәндәр агай безне капка төбендә каршы алды. Бу үгез маҗарасын Әсхәтнең апасы күреп торган иде. Эшнең асылын атасына җиткергәндер күрәсең. Шуңа да Искәндәр агай бәйнә-бәйнә сорашып тормады. Кайсыгызның этлеге бу? Дип кулындагы үгез койрыгын силтәп куйды. Әсхәтең уйлап чыгарды, диде Ибрай. Башка да кергән нәрсә түгел иде, әти. Әлеге син. Атаң яхшы, инәң яхшы, эттән туган эт баласы. Мәчет карты оятсыз әшәке сүзләр әйтеп, кеше улының колагыннан эләктереп алды. Икенче кулындагы үгез койрыгының канлы юан башы белән Әсхәтнең аркасын кайызлый-кайызлый абзар эченә алып кереп китте. Ястү намазы урынына карт үзенең кеше улын, тәнендә бер тамчы да май әсәре калмаган Әсхәтне хәлдән тайганчы ярды. Ибрай шунда ук каядыр шылды. Әсхәтнең «ах» дигән тавышы да ишетелмәде. Тик үгез койрыгы гына шыелдады. Бөтенләй күз бәйләнә башлады. Абзар эченнән Искәндәрнең ак чалмасы килеп чыкты. Сиңа нәрсә калган монда? Бар өеңә кайт, дип җикеренде миңа. Әмма тукталып тормады, ара китте. Ишек төбендәге комганны тибеп очырды да өйгә керде. Мин пысып кына Әсхәт янына кердем. Ул тирес иеме өстендә капланып яткан. Ара-тирә сулкылдап куя. Аңа әйтер бер сүз дә таба алмадым. Баш очына тезләнеп утырдым. Ул акрын гына кулын сузып, минем тез башымны капшады. Шул чак якында гына олы инәемнең мине чакырган тавышы ишетелде. Мин монда, олы инәем. Кайда? Абзар эчендә. Искәндәр агайлар абзарында. Үзем тавыш бирәм. Торып китәргә үземнең әллә хәлем, әллә зиһенем җитми. Олы инәем абзар авызына килеп туктады. Нәрсә эшләп утырасың монда? Кеше абзарында, иңгер төшеп беткәч. Әсхәтне атасы үтергәнче тукмады. Үгез койрыгы өчен. Ул тора алмый хәзер. Нинди үгез, нинди койрык дип төпченеп тормады ул. Ыңгырашып яткан Әсхәтне караңгыда капшанып килеп тапты да, жай гына кулыннан тартып торгызды. Әйдә, улым, өйгә керик. Әллә аркам! Дип кычкырып җибәрде Әсхәт. Олы инәем җитәкләп аны өйгә алып керде. Искәндәрләрнең түр ягында сукыр лампа яна. Йорттагы барлык жан иясе шаршау эчендә ахрысы. Шылт иткән тавыш юк. Бу якта бер Искәндәр генә
сәке өстендә тезләнеп дисбе тартып утыра. «Дисбәңне куеп тор әле, Искәндәр!» диде олы инәем тавышын күтәрә төшеп. Теге тыңламады. «Сиңа әйтәмче!» дип кабатлады. Карт дисбесен куймады, шулай да тартудан туктады. Алга сузылган ике кулының бармаклары төймә тоткан көе бөгәрләнеп катып калды. «Әйдүк, җиңги, хуш!» диде тешен кысып кына. «Түрдән уз!» «Иманың бармы синең?» Ул Әсхәтнең буй-буй булып кан сауган аркасын ачып күрсәтте. «Йырткыч син! Алай дисәң, йырткыч та үз баласын бу кадәр үк изеп, имгәтеп ташламас. Син аннан да кансызрак. Ходайдан курыкмасаң, адәмнән оялыр идең. Булай булгач, синең мәчеттән чыкмый намаз укуың кырысын!» «Хода гамәленә тел тидермә, җиңги. Тәңре каргышы төшә күрмәсен. Ә син адәм баласын рәнҗетмә. Адәм каргышы төшсә, гүреңдә дә урын таба алмассың». Олы инәемнең булай ачуланганын мин бер тапкыр да күргәнем юк иде. Әйтерсең, ул бәпкәләрен яклап тилгәнгә ташланган ана каз. Бәпкәсе дә үзенеке түгел бит әле. Үзенеке түгел димен дә, мөгаен, олы инәем Әсхәтнең дә кендек әбиедер әле. «Кара аны!» дип кисәтте картына. «Бармак белән чиертәсе булма балага. Аның күңеленә хәзер ачу чәчсәң, соңрак нәфрәт урырсың. Иң яман каза ата белән бала дошманлыгы». Искәндәр карт бүтәнчә әрпләшмәде. Башка кеше аңа шулайрак тел тидерсә, карт пыр тузар иде. Минем олы инәемә каршы әйтә алмый шул. Авылда аңа берәү дә каршы әйтми. «Әй, кем бар анда чаршау эчендә?» дип кычкырды Искәндәр. «Кунак килгәнен ишетмисезмени? Самавар куегыз!» Теге якта нәрсәдер кыштырдады, нәрсәдер шалтырады, ләкин җавап булмады. Олы инәем Әсхәтне кулыннан тотып, сәкегә утыртты да без кайтып киттек. «Өзелгән үгез койрыгы төзәләме, олы инәем?» дип сорадым мин кайтып барышлый. «Төзәлә. Бөтенесе дә төзәлә. Тик өзелгән өмет белән калган хәтер генә төзәлми». Аның бу соңгы сүзләрен мин әлбәттә аңлап бетермәдем. Икенче бәлә Әсхәткә иртәгә гает дигәндә килде. Бәйрәм көнне төштән соң урамдагы бөтен малайлар Акманай суына ат йөздерергә барабыз дип, алдан сөйләшеп куйдык. Мортаза абый миңа да күк алашаны биреп торырга вәгъдә итте. Акманайда ат йөздерү үзе бер тамаша ул. Анда барганчы һәр малай үз атын кыргычлап тазарта, ялларын тигәнәкләрдән әрши, хәтта кызлар шәче сымак толым-толым итеп үреп тә куя. Купшараклары әлеге толымнарга төрле-төрле тасмалар да тагып җибәрә. Безнекеләр алай кыландырганны яратмыйлар.
Мин күк алашаны буем җиткәнчә җирдән, буем җитмәгән урыннарын өстенә менеп кыргышладым. Сыладым, сыйпадым да Әсхәтләргә киттем. Әсхәтнең инде аркасында кутырлары кубып төшә башлады. Йөзендәге кара янган урыннар да саргылт зәңгәргә әйләнде. Нишләдең дип сораганнарга ул үгез сөзде дип җавап кайтарды. Миңа да шулай әйтергә кушты. Бахыр үгез өстенә юк гаепне ташлап, нигә алдашабыз икән без? Монысын мин аңлап җиткермим әле. Кура уртасында кияү куйнына керергә әзерләнгән кәләш сыман, бизәлгән сыңар күзле кара бия гамьсез басып тора. Бия түгел, торганы белән кәртинкә. Ике колагына шигелгән шуклы кулъяулыклар бәйләнгән, ялына аллы зәңгәрле тасмалар кушып үрелгән, хәтта алгы бәкәлләренә ак чүпрәкләр уралган, койрыгына эреле-ваклы тәңкәләр тагылган. Үзе кара сөлек төсле йылкылдап тора. Тик күз генә берәү. Анысы да гамәлгә калгандай шылт-шылт йомылып, эрен агыза каһәрең. Бу кадәр бай җиһаз кара биягә каян килде икән дисезме? Шамалавы кыен түгел. Малайлар ике апасының да бирнә сандыгына ярыйсы гына тирән чумып чыккан булырга тиеш. Я алай да түгелдер. Я апалары үзләре биреп торганнардыр. Әсхәт хәл эчендә калганнан соң, алар бөтенесе дә йомшара төште. Шундый итеп бизәнеп-төзәнеп, купшылыкның шиген узган кыска муенлы күпкә кара биянең юкә нуктасын ике яктан Ибрай белән Әсхәт тотып алган. Алар такмак әйтеп бер урында сикергәләп биеп тора. Хайт караюрга, аккош муен, нечкә бил, җилне узып җил дә җил, хайт караюрга, тавис койрык, шәм колак, бер адымы 5 булыр, аны менгән узаман хан кызына иш булыр, хайт караюрга, алтын тояк, ефәк ял, бер мөлаем караш сал. Шушы кадәр олы мактауны кара бия азагына чаклы баш та какмый, койрык та кыймылдатмый үтә тыныч, үтә сабыр тыңлап торды. Бер мөлаем караш сал дигән ялвару сүзләрен ишеткәч кенә дәртләп киткәндә итте. Шулай да җырның күрәләтә ярымсак булуы ошамады бугай биягә. Әсхәт ягына кинәт башын борып, тегенең сул колагын төбеннән үк умырып талды. Ә иртәгә гает иде. Быелгы бәйрәмнең кызыгы булмады. Мин кан төкереп үткәрдем, дустым гомерлеккә сыңар колаклы булып калды. Күп тә үтми, 3 әтәч урамында Кадыргыл картның 7 ел буе бәби китерми йөргән яшь бишәсе малай тапты. Мин соңгы тапкыр рәхәт чигеп, бәби сыйларында сыйландым, сукрана бәби мунчасы кердем. Кадыргыл бабай хәлле тора. Туган тумачасы да калын. Күчтәнәчне мул китерделәр, әмма кыймаклары майда йөзсә дә, хуҗаларның күңелләре шатлыкта йөзмәде. Быйык каршы алдылар малайны. Олы инәем белән бер әбинең аш өендә пыш-пыш сөйләшүе дә миңа сәер тоелды. Томшыгына карачак кына, торганы белән кызгын заты бит, диде теге карчык. Кемнән туса да, дөньяга килгән, ахирәт, диде олы инәем. Ул үз теләге белән килмәгән, бүтәннәр теләгеннән килгән. Әмма ул барыбер үзе өчен туган, үз язмышы белән. Рәхим итеп, ачык чырай күрсәтеп кабул кылыгыз. Шик-шөбһә таратсагыз, бөтен ыруугыз мәсхәрәгә калыр. Кагып-сугып рәнҗетмәгез, язык төшәр. Белеп булмый, бәлки ул бер изге рухлы бәндә булып китәр. Хәтта пәйгамбәрләрнең дә кайберләре шулай шит җил кагылудан яралган дип сөйлиләр. Мин баш ватам. Нишләп ул кызгын затыннан икән? Нинди шит җил? Әллә бу малайны берәр кош уясыннан алып кайттылармы икән дисәм,
Юк инде. Имеш, бәбине кыйдан алалар яки торна оясыннан барып табалар дигән әкиятләргә ышана торган заманнар үтте инде. Кешенең ничек туганында, нәрсәдән туганында беләбез хәзер. Шуңа күрә кызгын заты дигәне акылга сыймый да. Шушы акылга сыймас нәрсәнең серенә берничә ел үткәч тә төшендем. Баксаң, бөтенесе дә гап-гади генә икән. Кадыргыл картның бәрәңге бакчасына кызгын кушаматлы Исмәгыйльнең бакчасы килеп тоташа диярлек. Ике арада ерганак кына, ерганак төбендә шылтыра багып яткан елгачык кына бар. Күрәсең, ерганагы артык тирән, елгачыгы артык киң түгелдер. Кадыргыл карт калага он сатарга киткән төннәр шамасыз караңгы да, шамасыз якты да булмагандыр. Адашмый күрешерлек кенә, аулакта ышыкланырлык кына, ягъни тап-таман гына булгандыр ул төннәр. Әй, нәрсә эшләп имеш-мимеш сөйләп торам әле мин монда? Ничек булганын мин күргәнме дә, мин күзәткәнме? Куй. Кеше сүзе кеше үтерер ди. Ишмырза исемле малай ай үсәсен көн үсте. Үскән сайын Кадыргыл күңелен яулый барды. Иң яраткан улына әйләнде. Ишмырза тәү тапкыр атка атлангач, Кадыргыл карт үзенең кырдашларына шундый әңгәмә сөйләгән имеш. Ишмырзаның әнкәсе килен булып төшкән язда, дигән ул, минем бәрәңге бакчасында бер алмагач сабагы баш төртеп чыкты. Утырткан, шәшкән нәрсәм түгел. Орлыгын Худайның рәхмәте белән күрәсең, кайдандыр җил китереп ташлагандыр. Күпме кырау, күпме боз яңгыр күрде шушы зәгыйф кенә сабак. Эссе җилләр көйдерде, салкын җилләр өшетте. Әнә теге кыштагы зәһәр суыкларда олы алмагачлар туңып карады, бутырып калды. Барча михнәтләр белән 6 ел алышты да, 7нче язны шәшәк атып, җәен җимеш бирде. Шушы җәйдә Тәңре миңа кеше улымны бүләк итте. Бөтенесе дә күктәгеләр ихтыярында, бөтенесе дә җил иркендә. Һай-һай, дип баш чайкый дөнья күргән кешеләр. Алмагач хикәятен карт үз теле белән үзе сөйләмәс, аның теле белән бүтәннәр лыкылдыйлар мөгаен. Шулай булуы да ихтимал. Бер табында утырып, Кадыргыл авызыннан үзем ишеткән сүз түгел, әмма Ишмырза михнәт җәфа күрми үсә бирде. Әнә шул Ишмырза сыйыннан мин Әсхәткә дә байтак өлеш чыгардым. Соңгы баруда 2 кесә тутырып баллы шәкшәк алып кайттым. Бер кесәсен сеңелем белән энемә бүлеп бирдем, икенчесенә тимәдем. Кичкә табан күк алашаны тау артына чыгарып тышаулыйм дип барганда, губернатор урамына кереп Әсхәткә сугылдым. Ул да кара биягә атланып чыкты. Тирән чыкыр ар ягына илтеп атларны тышаулагач, без үлән өстенә утырдык. Мин дустыма дигән күчтәнәшне алмакчы булып кесәмә тыгылдым, ләкин баллы шәкшәк тоташы белән укмашып киндергә ябышкан иде. Кесәне бөтенләй әйләндергәч кенә без аны куптарып ала алдык. Күчтәнәшнең яртысын бүлеп, Әсхәт миңа сузды. Бугазыма җиткәнче тыгындым, менә, дип авызны ачып күрсәттем. Ул һәр вакыттагыча ашыкмый гына, кадерләп кенә ашарга кереште. Миңа бүген тагы эләкте, дип хәбәр салды дустым, колаксыз яңагын сыйпап. Нәрсә өчен? Җыр өчен. Иртән торганда әтием башы күзе белән каз мамыгына баткан иде. Төнлә аның мендәр тышы йыртылган икән. Мин шунда ук әйтеп куйдым. Әтиемнең мендәре пыр-пыр итә йоннары, әти үзе пыр туза мендәреннән элгәре. Хей, авызыңа шайтан төкергере, дип кыптыр ката белән җибәрде. Жан җиргә килеп тиде. Бөгелдем дә төштем. Үзем дә исәр инде, бер телемне тыя алмыйм.
Минем каршыда утырган җитен чәчле, сыңар колаклы Әсхәт кинәт караганда бер тоткасы төшкән самаварга охшап китә. Батып барган кояш нурлары да самавар җизендә шагылып уйнаган шикелле аның шәч арасында җемелди. Тау астында түбәндә күзгә күренер-күренмәс кенә сыек зәңгәрлек төшә. Әнә ул зәңгәрлек, ди Әсхәт, күктән коела. Көн буе күк йөзе кыза да кичкә табан аннан кубып, шулай зәңгәр тузан сибелә. Әлбәттә дөресен әйтә ул. Югыйсә, каян чыксын ул зәңгәрлек? Җирдән күтәрелсә, барып бу күтәрелер иде. Җир йөзендә ниндидер моңсу тынлык ята. Югарыда болыт та, түбәндә җил дә юк. Шул тынлыкны ярып, моннан ерак түгел тугай юлы буйлап кемдер үтә моңлы, үтә зарлы итеп җыр җырлап үтте. Сабай бара булырга тиеш ул. Җәяүле кеше болай ук иркен, болай ук ямансу җырлый алмас иде. Мин үзем дә атка атлансам, я шашып дәртләнәм, я яман моңаям. Без җырның бары соңгы сүзләрен генә ачык итеп ишетә алдык. Шуртан үрли суның үренә, кеше керми, кеше гүренә. Шәйхи малайы Рамазан бу. Әсхәт җырчының тавышын шунда ук танып алды. Атасы мәрхүм турында зар елый ул. Бөтенесен дә белә бу Әсхәт. Моннан бер атна гына әүвәл бар авылны тетрәткән шундый хәл булды. Кашафетдин белән Шәйхулла исемле агалы энеле ике кеше Лекаревка дигән рус авылы янында Дим аша күпер салып ята икән. Күпер менә-менә бетте дигәндә, Кашафетдин ялгыш басып, суга егылып төшкән. Йөзә белмәгән агасын коткармакчы булып, Шәйхулла Димгә сикергән. Шул шумыдан башкача калыкмаган. Кашафетдин алай-болай итеп ярга килеп сугылган. Ә Шәйхулла гаеп булган. 3 көн үткәч кенә аның гәүдәсе кайдадыр Дим түбәнендә килеп чыккан. Ул башы белән елга төбендәге иске багана очына барып сугылган булган. Шуннан хушы китеп батып үлгән. Рамазанның тавышы күптән тынды, ә сүзе белән моңа күңелдә торып калды. Кеше керми, кеше гүренә. Әсхәт, Әсхәт, димен мин оеп утырган дустыма. Ә бит уйлап карасаң, Шәйхи үз гүренә түгел, агасының гүренә кергән. Үләргә Кашафетдин агай тиеш булган. Әллә инде, Әсхәт баш чайкый. Монысын мин белмим. Олы инәеңнән сорарга кирәк. Кеше тууы турында ул бөтенесен дә белә. Үлем турында да мөгаен беләдер. Ләкин бу турыда мин олы инәемнән сорамадым. Үлем турында төпшенгәнне яратмый ул. Байтак сүзсез утыргач, Әсхәт ниндидер серле дә, шомлы да тавыш белән сөйләргә тотынды. Мин бит монда үзем өчен яшәмим. Бүтән бер малай өчен яшим. Әгәр саклардан булсаң, 2 сиремне сөйлим сиңа. Антма. Икмәк өсте. Син бит үрге очлыгы шем кара чәчле, шем кара күзле Фәридә исемле ятим кызны беләсең. Аларның йорты биек. Беләм. Шул Фәридәне үги әнисе көн сайын я тирги, я тукмый. Минем шикелле бәхетсез ул. Без ятим Фәридә белән икәү бер ишбез. Миңа ул хакта әнә теге әүлия шишмәсе янындагы яшен суккан куш каенның берсе әйтте. Дөньяда минем иң кызганган кешем әнә шул кыз. Үземне дә бу кадәр үк жәлләмим.
Аның хакында мин җыр да чыгардым. Биек ызбада яшьләр түгә кыз бала. Яшьләр түккән кыз баланы күңелләрем кызгана. Шушы җырны җырлыйм да үзем елыйм. Синең елавыңнан аңа ни файда? Әлегә файда юк. Үсеп буйга җиткәч, мин аңа гашыйк булачакмын. Шуннан бер көнне җәйге кояш яңа гына чыгып килгән бер мәлдә, мин аны җитәкләп алачакмын да кояшка карап китәчәкмен. Без үргә, гел үргә менәчәкбез. Баш очыбызда өзлексез кошлар сайрап торачак. Алдыбызда пырылдап ак күбәләкләр очып, безгә юл күрсәтеп барачак. Безнең куанычны күреп, чәчәкләр баш иячәк, йыланнар ояларына, бүрләр өннәренә качачак. Без дөньяның иң биек түбәсенә, кызлар тауыннан да биегрәк тау башына менәчәкбез. Хәтта күгүзе түбәндә торып калачак. Моннан бөтен җиһанның бөтен авыллары, бөтен калалары күренеп торачак. Тау башын куе озын үлән каплаган булыр. Чак кына иелсәк, ул безне бөтенләй күмәчәк. Әнә шул үлән арасында басып кына аның сул битен үбеп алачакмын. Сул битендә аның матур миңе бар. Фу! Тапкансың һөнәр! Әсхәтнең үбешүе миңа ошамады. Куе үлән арасында яшәренеп, үзен үптереп торган Фәридәсен әйтер идем. Гашыйклар үбешергә тиеш. Үбешмичә булмый ул. Мин бит әле түгел, үскәч. Фәридә әгәр ятим булмаса, үге әнисе аны җәберләмәсә, бәлки мин аңа гашыйк та булмас идем. Бәхетле кешегә минем дә кирәгем бер тиен. Теге кушкаенның берсе миңа янә шуны әйтте. Берәүгә берәү кирәк, кыешка терәү кирәк диде. Фәридә белән минем ише кыешлар бер-берсенә терәү булырга тиеш. Тик бу хакта кешегә сөйләмә инде. Ант, дидем. Антка ышанмыйсыңмы ни? Ышанам ла. Әсхәтнең бу сере нигәдер миңа ошап җитмәде. Беләм, ул теләсә, Фәридәне иң биек тауга да алып менәр, кояш нурларына да чорнар, сайрар кошлар да тотып бирер аңа. Шишмәләрдән отып алган җырларын да җырлар. Күк түбәндә, алар югарыда булыр. Кудрәте шикләнмәгән аның. Әмма ул Фәридәне мин дә беләм. Алар йорты турыннан узганда түбәтәебне төзәтебрәк, купшырак итеп киям. Танауны да сирәгрәк тартырга тырышам. Юкка ачты Әсхәт бу серен. Димәк, мин шем кара чәчле, шем кара күзле, сул битендә кара миңе балкып торган ятим кызга тиң түгел. Чөнки мин җафа чикми яшим. Ниләр генә күрергә язмасын, дустымның серен барыбер шишәчәк түгелмен. Ай күрде, кояш алды. Минем күңелемә иләс-миләс уйлар кагылып үткәнне дустым сизмәде. Аның үз сагышы үзенә җиткән иде. Әгәр кошлар булсак, хәзер үк очып китәр идек, ди Әсхәт, һаман үзенекен сөйли. Мин аны ничек тә күндерер идем. Ә син нинди кош булырга теләр идең? Шоңкармы, аккошмы, әллә сыерчыкмы, димен мин.
Ул байтак уйланып тора. Шуннан гына җавап кайтара. Юк, мин барыбер кош булмас идем. Кошка әйләнсәм, минем арттан килгән өермә мине тапмый кире китәр. Нинди өермә ул? Икенче сырым әнә шул өермә инде. Антыңны кабатла. Икмәк өсте. Әсхәтнең арык йөзенә карадым. Аның зәңгәр күзләре шундый уйчаннар. Мин монда түгел, башка илдә, ефәгүләннәр үскән, татлы җимешләр пешкән сәхрә җирдә туганмын. Бер заман каты өермә чыккан да, мине күтәреп, биек таулар, чиксез дәрьялар, кара урманнар аша шушында китереп ташлаган. Минем урынга моннан икенче малайны очыртып алып киткән. Тегеңә рәхәт, миңа михнәт татыту өчен шулай иткән ул. Вакыты җиткәч, безне яңадан алмаштырачаклар. Әгәр дә мин ят җирләрдән килмәгән булсам, мине чит уяның шебеше урынына шул чаклы кыерсытырлар идемени. Беләм мин, бер кыенның бер ансаты булачак. Әнә тегеннән, каенлы күл ягыннан гына өерелеп килер дә ул өермә мине алып та китәр. Гарәсәт купкан сайын мин абзар башына менеп көтеп торам. Тик әлегә вакыты җитмәгән. Монда эчәсе суым эчелеп, йотасы утым йотылып бетмәгән. Минем йөрәгем жу итеп китте. Алайса сине пәри алыштырган булып чыга. Алайса син пәри баласы? Юк. Пәри баласы ак булмый, кара була. Әйтәм бит. Мине монда бүтән дөньядан, бәхетлеләр иленнән китереп ташлаганнар. Мине юллап табачаклар барыбер. Моннан соң бик күп давыллар булды, өермәләр узды, әмма алар минем дустыма тимәделәр. Әсхәт үзе дә кабатламады бу хакта бер вакытта да. Мин дә хәтерләтмәдем. Язмыш белән бәхәсләшеп, без үсә бардык, буйга җиттек. Әсхәт уйчан табигатьле, сабыр халыклы егет булып китте. Бәләкәй чакта аны атасы «Шайтан сабагына йөрмә!» дип мәктәпкә барудан тыйды. Соңыннан үзе күңел салмады. Ул хәреф таныр-танымас көе калды. Үзе бөтен авылда шәшән телле сүз остасы, җыр, такмак чыгаручы булып дан алды. Шул әше теле, тапкыр сүзе аркасында аңа ара-тирә тукмак та төшкәли торды. Языгына күрә җәзасы дип ул телен дә тыймады, җәбер-җыбырга да исе китмәде. Бер заман бөтен ил өстенә көрән өермә ябырылды. Ул өерелдереп, җиләк кебек егетләрне ерак якларга алып китте. Бәхет иленнән түгел, бәхетсезлек иленнән килгән иде бу гарәсәт. Ул киресенчә, безне рәхәтлек дөньясыннан хәвеф дөньясына олактырды. Әсхәт тә инде ефәк үләнле газиз туфракның үз аяк астында икәнен күптән аңлаган иде. Шул өермә каккалап-суккалап безне ир итте. Кайсыларыбызга әҗәлдән, кайсыларыбызга даннан өлеш чыкты. Әмма бөтенесеннән дә югарырак күтәрелеп, туган туфракның изге нуры тереләрнең рухын, үлеләрнең гүрен яктыртты. Бик күпләребезне утлы өермә кире әйләнеп кайтмас җирләргә алып китте. Әсхәт тә хәбәрсез гаеп булды. Юк, моңа ышанып булмый. Ул хәбәрсез югала торганнардан түгел иде. Күрәсең, аның күзләренең зәңгәрлеге кайдадыр күкләрнең зәңгәрлеге белән барып тоташкандыр. Үлгәндә ул җирдә ятып, тартышып, шәбәләнеп, чырай сатып үлмәгәндер.
Я атта җилеп барганда ияр өстеннән атылып төшкәндер. Я самолетта очып килгәндә һавада дөрләп янгандыр. Ул яхшы күңелле, матур кеше иде. Шибәр түгел, матур иде. Яхшы күңелле матур кешенең ямсыз үлүе мөмкин түгел. Ул шагыйрь иде. Шагыйрьнең ямсыз үлүе мөмкин түгел. Әсхәтне заман шыңгылына бөтенләй батты дисәм дә, байтак еллар узгач, аның турында күзгә күренмәс җил сыман, колак ишетмәс нур сыман, бер хәбәр ир өстеннән сак кына тирбәлеп үтте. Аны галәм төпкеленә юл ярган азамат ирләрнең берсе китергән диделәр. Имеш, баягы галәм азаматы ерак галактикаларның ерагында, планетадан планетага сикереп атлап барган җитен чәчле, зәңгәр күзле, сыңар колаклы яшь егетне шәйләп калган. Кулында аның сүнмәс чырагы бар икән. Шул чырагы белән егет җиһандагы сүнгән йолдызларны берәм-берәм яңадан кабызып, сүнә барганнарына ут өстәп йөри икән. Монысына ышанырга була. Чөнки ул шагыйрь иде. Димәк, шагыйрь үзенең төп эшенә тотынган. Мәсхәрә ителгән кала. Өй артында Таңкыш Вәлетдин утын кисә. Бер чаба да күккә карап ялвара. И Хава, я мине ал, я шушы карт инәемне ал. Тота да утын кисәргә куша, тота да утын кисәргә куша. Ул түмәрдәге коры каен агачына кизәнер-кизәнмәс кенә янә чаба. Агач бирешми. Бары сикереп кенә куя. Агачы каты, балтасы үтмәс, дип зарлана ул. Нигә бөтенесе дә бер миңа гына шулай тискәре килә икән? Вәлетдин кайышланып беткән түбәтәен башыннан алып җиргә атты. Түбәтәй төшкән урында нигез буенда пырхылдап тузан күтәрелде. Ул тагы да зәп-зәңгәр күккә төбәлде. Әллә кая еракка китеп адашкан күзләреннән кинәт мөлдерәп яшьләр ага башлады. И Хава, бер ятимеңне генә, минем үземне генә ал син. Карт инәем монда торып калсын. Бер ялгызы гына рәхәт чигеп яшәсен әйдә. Бөтен мал туарга баш булып. Ишетәсеңме, Хава? Вәлетдин мәлҗерәп беткән карт инәсе Гыйлзелниса карчык белән икәү генә тора. Атасы аның Герман сугышыннан кайтмаган. Әнисе Күчем авылына кияүгә чыгып киткән. Мал туар дигәннәре сыңар мөгезле сары кәҗә. Әмма кәҗәсе кәҗә ишегенә түгел инде. Торганы белән бер болан. Бөтен авылның көтүен ияртеп йөртә. Шуның белән Вәлетдин мактанып туя алмый. Безнең сары кәҗә бөтен көтүнең патшасы ул. Кайда тели, шунда алып бара сезнең күпкәк надан сыерларыгызны.
томана сарыкларыгызны, ди. Сөте шамалы булса да, тоткан дәрәҗәсе, кылган кыланышлары дан аның, ди. Кыланышлары дан аның, ди. Дан ук микән? Юккамы теге көнне кеше инәем хатыннар собраниесеннән соңлабрак кайткач, әтием мыскыллый биреп әйтеп куйды. Балай эш ташлап, собраниеларга еш йөри башлагач бишәкәй. Гыйзел-Ниса кәҗәсенә әйләнеп куймасаң ярар да. Кеше инәем «Хе» дип көлеп куйган булды. Бик үк көләсе килмәсә дә. Мин Гыйзел-Ниса әбиләрнең өй почмагына сөялеп торам. Вәлетдин нишләптер мине һаман күрми. Ул балтасын ташлады да лып итеп түмәргә утырды. Әмма ике яңагы буйлап күз яшьләре туктаусыз ага бирде. Байтак шымып торгач, ул башын тагы да юарга шиде. «И Хава», диде. «Баягы сүзләремне мин кире алам. Калдыр безнең икебезне дә шунда. Югыйсә карт инәймә минсез үтә кыен булыр. Ике ятим бер үксез булып яшәрбез әле шунда». Мин шыдый алмадым. Гыйзел-Ниса әби белән Вәлетдинне жәлләп елап җибәрдем. Шул чак Вәлетдин дертләп китте. Минем якка әйләнеп карады. Башта ул әллә хәвефкә төште, әллә ачуы кабынды. Атылып урыннан торды. Шит затның бары мин генә икәнен күргәч, тынычлана бирде. «Кем тиде?» диде ул йомшак кына. Тимәде. «Әнигә балавыз сыгасың?» Син елаганга. Сүзеңне кире алып яхшы иттең. Нәрсә калган сиңа анда бозлы һавада? Минем кешегә кушылып, кеше өчен әрнеп елавым, бәлки гомеремдә беренче тапкыр шушы булгандыр. Ә кешегә кушылып тәү тапкыр кайчан җырлаганмындыр, анысын хәтерләмим. Соңрак, күп заманнар соңрак булгандыр монысы. «Мин дә еламадым, син дә еламадың, төшендеңме?» диде Вәлетдин. «Яшь агызып тору ира тышы түгел». Төшендем, дип баш каккан булдым. Төшенеп үк җитмәсәм дә. Ул чакта да соңыннан да төшенмәдем мин моны. Имәндәй ирләрнең әрнеп елаганын күргәндә, мин һич тә гаҗәпләнмәдем. Аларны гаеп итмәдем. Таштан сатылып су тамчысы чыкса, мин әйтер идем. Күрәсең, шулай тиештер. Димәк, башкача мөмкин түгелдер. «Шушы агачны 3 чабуда кисеп чыгармасаммы? Исемем Вәлетдин булмасын!» дип ул 3 тапкыр учына төкерде. Балтасын алды да гайрәтләнеп селтәп җибәрде. Киселгән утын агачы түмәрдән очып та төште. Моннан ары Вәлетдин чаба торды, чапкан сайын бер утын агачы читкә тәгәри торды. Ни хикмәт бу? Шул арада әллә агач йомшарды, әллә балта үткерләнә төште. Гыйзел-Ниса әби ишек алдына чыгып басты. Аны гына карап, сыкланып бетә алмый. Менә нинди ул минем уңганым, минем күндәмем. Эшләгәндә йөрәк көйләре җилкенеп тора бит аның. Таянышым, алтын баганам минем. Хәтта түбәтәйләрен салып ташлаган. Кискән утыныңны инде кертеп тә бирсәң. Мин үзем, дип шунда ук утын агачларын кочагыма төйи дә башладым. Затың игелек күрсен, балам, итәгатьле икәнсең, дип әби мине дә мактап алды. Калган эшең кешегә, килгән савабы үзеңә. Шуны әйтте дә кире өйгә уңайлады.
дигәнче 2 кычак утынны кертеп тә ташладым. Вәлетдиннәрнең иңе буе бер кылач кына өйләре безнең төп төягебез ул. Үрге оч малайлары җәен, кышын шунда. Монда иркен. Тоючы, орышучы юк. Шуңа күрә Гыйзелниса әбинең бәләкәч кенә йомышын да зур итеп башкарырга әзер торабыз. Дөресен генә әйткәндә, аның чебек кенә алтын баганасы болай ук кычкырып мактарлык түгел эш ягыннан. Халкына килсә йомыш тыңлый, халкына килмәсә һәт үтер синаны кыл да кыймылдатмый. Тискәрелек аңа төйеп дыңгышлап тутырылган. Без бер җыела башласак, мал суйган җиргә ябырылган карабаш тургайлар сыман хәзер тупланып алабыз. Миннән соң Хәмитҗан, аның артыннан ук Шәйхаттар, Ибраһим белән Әсхәт, Хөсәйн Мөхәррәме, Ак Йомагыл Әнвәре, тагы бүтәннәр килде. Иң соңыннан башлык үзе күренде. Төшкә чаклы без төрле җирдә я кулдан килгәнчә эш эшлибез, я вак-төяк уен белән мавыгабыз. Кичке якта бөтенебез бергә җыелабыз да, 2 төркемгә бүленеп, Герман сугышы дигән иң зур, иң тамаша уенны уйныйбыз. Мин куәтле рукавказ булыр сәгатемне көтеп ала алмыйм. Тик шунысы алама. Мине төркемнән төркемгә күчереп биртәләр. Берчә Рәсәй кул астына, берчә Германия кул астына килеп ләгәм. Кая ләксәм дә, шәмләнеп аяусыз сугышам мәгәр. Танау канамый, күз баш күгәрми калган чак сирәк була. Яка тыймайларын әйтеп тә торасы юк. Кырыла гына. Олы инәем тагы белгертә алмый. Герман сугышы башланыр алдыннан гына тыны бетеп, Котлыкул Насыйп килеп җитте. Нәзәк ул Насыйп. Нинди генә нәрсәгә тотынмыйк? Малайлар, мин кул башлыйм әле, минем кулым котлы, дип инәлә. Балыкка барсак, тәүдә ул кармак салырга ашыга. Минем кулым котлы, балык бөтенебезгә дә илереп кабачак ди ул. Калкаучы шәп итеп күл өстенә килеп тә төшә. Төшә дә шунда ук йокыга тала. Бүтән калкаучылар да кымшанмый утыра. Хәзер, дип пышылдый Насыйп. Безнең сабырлыкны сыный ул балык. Сабыр иткән, морадына җиткән. Сабыр итәбез, әмма морадка җитеп булмый. Урманга какыга барсак, әлеге Насыйп алга чыга. Беренче какыны мин эзим инде, малайлар, минем кулым котлы, сезгә дә игелеге тияр, ди. Әмма төрлечә туры килә. Я тия игелеге, я тими. Былтыр арыш урагына төшкәндә, бу әти, тәүге учманы мин урыйм әле. Минем кулым котлы бит, эш ырамлы булыр, дигәндә, тәү урак салуы булган, сул кулының шәнчә бармагын сөягенә җиткәнче кисеп тә чыгарган. Ниләр генә күрми ул Насыйпның котлы куллары. Ук шүкесә шүкеш төшә, тауда таш иеменнән кош йомыркасы эзләгәндә таш баса, хәтта ишек ачып япканда ишеккә кысыла. Ләкин ул кулларының котына ихлас ышана. Насыйпның гел шулай тыгылып баруы минем эчемне пошыра. Үзен күрсәтергә ничегрәк тырыша, дип ачуым килә. Тик байтак заманнар үткәч кенә, Насыйпның шушы кыланышы аның үзенә түгел, бүтәннәргә кот теләве икәнен аңлаячакмын. Кулларының шынлап та котлы булуын ул бер чак гомерлеккә исбат итәчәк. Герман сугышы кабынырга торганда гына Котлыкул тотлыга шундый хәбәр салды. Малайлар, әле генә Йомры Талиб белән әтием сөйләшеп торды. Йомры Талиб әйтә, калада урысларның калаш бәйрәме икән ди. Шул бәйрәмдә бөтен кешегә дә бушка калаш өләшәләр икән ди.
Менә шундый күперелеп торган ап-ак калач. Ул куллары белән шамалап, калачның биеклеген күрсәтте. Ким дигәндә, тегермән ташы калынлыгы булыр иде. Хәбәр чынлап та шак катарлык иде. Малайларның күзләре түбәгә менде. Бөтенебез дә бер юлы телдән яздык. Я алдыдыр әле. Моны бөтен нәрсәдән дә гел файдагына чыгара торган шәйхаттар әйтте. Ул шәйхаттарның тимер аягы бар. Кыш көне шуларны тагып, ак йомагыл тыкрыгыннан 2 тапкыр шуып төштеңме, 1 тиенеңне түлә. 6 төшсәң 3 тиен. Артыгына казна такыр. Кышка керсәм, мин шуның аркасында белеп бетәм. Алдаса әтием ышаныр идемени? Алдаганга тамчы да ышанмый ул. Йомры Талипның шыттыра торган гадәте барын бар да ул, диде Шаһидулла сүзгә яңа кушылып. Әмма калада калач бәйрәме булу да бик ихтимал. Кәнишне ихтимал, дип раслады башлыкның яраны Вәлетдин. Ни өчен дигәндә? Безнең алга башлык шундый сорау куйды. Без бөтенебез дә аның юка гына иренле авызына төбәлдек. Оясыннан чыккан сыерчык сыман, менә шул авыздан ни өченнең җавабы очып чыгачак. Җавап чыкмады. Безнең алга яңа сорау килеп басты. Калач кайдан килеп чыккан? Кайдан булсын, миштән инде, дип Ибрай тапкыр җавап белән безнең исне китәрмәкче булды. Син үзең миштән чыккан. Тик ашыгыбрак чыгарганнар. Пешеп җитмәс борын. Безнең башлыкның теле кайчак әремнән дә әче була. Аны ап-ак оннан пешерәләр, дип аныклады ак йомагыл Әнвәре. Шаһидулла аның сүзенә кулак та салмады, үзенекен сөйли бирде. Калач сүзе ул егетләр, кала сүзеннән килеп чыккан. Ягъни дә калача икмәк, кала ашы дигәнне аңлата. Ого, ниләр генә белми минем нәсел Шаһидулла агаем. Булса тагы, безгә аннан ни файда? Дип баягы шәйхаттар кысылды. Әйдәгез лучше түбәтә яшереш уйник. Кайчан дисең ул калач бәйрәме? Әллә инде Йомры Талип әтиемә үз авызы белән калач ашаганын сөйләде инде. Кайчан ашаган ул? Кичәме, былтырмы, бүгенме? Шаһидулла кызып-кызып төпченергә тотынды. Насыйп каушап төште. Бүген сөйләгәч, бүген ашагандыр инде. Я кичә ашагандыр, дип мыгырдады Насыйп. Ул бит безгә каладан кайтышлый сугылган иде. Йомры Талип җәренгә атачак куянын быел аттым дип сөйләсә сөйләр, тик былтыр атканны быел аттым димәс. Арабызда иң басынкы Мөхәррәм бара торгач сүзгә кушылды. Яшкә ул Шаһидулла белән Вәлетдин чамасы. Буйга да ару гына. Башлыкның әмер-өмерләренә дә ыжлап бирми, бәхәскә дә, уенга да сирәк катнаша. Ә куяны бөтенләй булмаса, дип шик белдерде шәйхаттар. Юкны бар димәс ул. Аның сүзендә һәр чак бер хикмәт була. Иң дөресен үзем әйтимме? Дип хәбәр салды Вәлетдин. Әйт. Мин урысларның гадәтен белеп бетергәнмен. Алар бәйрәм итә башласа, бер атнасыз туктамый. Якшәмбедән якшәмбегәчә зык кубалар. Вәлетдин монысын белеп сөйли. Әнисе кияүгә киткәч, әле бәләкәйрәк чакта ул 3 аймы, 4 аймы рус авылында приютта торган. Шуннан инде дуңгыз булып мыркылдарга да өйрәнеп кайткан. Хайран килештереп мыркылды. Карт инәсенең котын алып бетерә.
Тик русча сөйләшергә генә өйрәнә алмаган. Бүген нинди көн? Дип сорау куйды башлык. Җомга. Әтиләр бая илә намазын мәчеттә укыды, дип раслады Әсхәт. Рас шулай булгач, Калач бәйрәме әле бетмәгән, дигән нәтиҗә чыгарды Шаһидулла. Аның йөзендә ниндидер тантаналы балкыш чагылып узды. Кем дә кем туйганчы калач ашарга тели, шулар минем уң якка бассын. Шәйхаттар белән Мөхәррәмнән башкаларыбыз елгага төшеп барган үрдәк бәпкәләре сыман башлыкның уң ягына тезелдек. Ә сез бугазыгызга җиткәнче калач тыгынып майымладыгызмыни? Диде Шаһидулла тегеләргә. Бармамдыр шәт. Бер калач ашаудан мал явамы? Дип Шәйхаттар кулбашларын җыерды. Бүген кич әтием белән өршәк тегермәненә арыш тарттырырга китәбез, диде икенчесе. Арыш икмәгеннән айырмасын Ходай. Бер тапкыр калач ашау өмете белән без 25 чакрым җиргә җыяу барырга әзербез. Тамакайлыкмы? Кымсызлыкмы? Исәрлекме бу? Әллә башка берәр нәрсәме? Мин хәзер үткән гомернең шал түбәсеннән артка карыйм да, шундый фикергә киләм. Хикмәт бөтенләйе белән калачта булмаган. Хикмәт бездә, безнең рухта булган. 10 михнәтнең арасында бер рәхәтнең кадерен, 100 ашының эчендә бер татлының тәмен белеп үскәнбез без. Шуңа күрә дә соңрак башка аң, йөрәккә дәрт кергәчтә, без әниләребезнең бер фатихасы хакына 1000 сынау үтәргә әзер булдык. Сөйгәннәребезнең күзләренә тик бер генә тапкыр тутырып карау өчен, күкрәкләрдә ачык яраларыбызны учларыбыз белән кысып, 1000 чакрымлык араларны арага санамый, сугыш кырыннан бер генә көнгә, бер генә сәгатькә туган төякләребезгә омтылдык. Һәм азак килеп, туган илнең бер генә уч туфрагы, бер генә тамчы суы, бер генә сулам һавасы өчен ватан кабул иткән чакта бөтен көйе гомерләребезне бирдек. Шаһидулла, әллә тузлы су сипкәннәр инде шул Гыйзел-Ниса тупсасына. Ничә карама шундалар. Әтиң бәлтерәп кайтты, әнә атны тугар. Берсе исерек, икенчесе исәр, өченчесе брамат. Ни калыйм инде шулар белән? Шаһидулла дим. Башлыкның әнкәсе Миңлекәй җиңги урамның теге ягында шулай такмаклап сөйли. Аның тавышы бөтен авылга ишетелеп тора. Шуның аркасында аларның өендә һич вакытта да сер ятмый. Герман сугышы булмаячак, дип белдерде башлык. Иртәгә көтү куганда кала капкасы янындагы кым базына җыелабыз. Калач мичтән чыгуга калага барып җитәргә кирәк. Карагыз аны артык-пыртык кеше белмәсен. Ул нигәдер Шәйхаттар белән Мөхәррәмгә сөзә биреп карап куйды. Бездә дә уен кайгысы калмады. Берәм-берәм өйләргә таралыштык.
Менә озак көттереп төн дә килде. Мин йоклап китәргә куркып ятам. Уяулыгымны олы инәем сизмәсен дип тын да чыгармыйм. Ул авыз эченнән генә дога укый. Аның пышылдавы ниндидер шом тудыра миндә. Әйтерсең лә, олы инәем төнге рухлар белән сөйләшә. Тик тәрәзә төбенә төшкән ай яктысы гына бераз шикләремне тарата. Энем белән сеңелем күптән инде шәбәләнә йоклый. Нигә шулай пыстың, син, Най? Нигә йокламыйсың? Диде олы инәем. Бәләкәй чакта аның Синнай дигән сүзен аңламый идем. Баксаң, ул русның ценный, кыйммәтле дигәне булып чыкты. Мин эндәшмим. Эндәшсәм, бөтенесен дә сөйләп бирермен дип куркам. Бүтәннәр алдында хәрәмләшкәнем дә, хәйләләшкәнем дә, алдашканым да бар. Олы инәем алдында шуларның берсен дә кыла алмыйм. Иртәгә ниләр кыйратмакчы булып ятасың? Йөрәгем жу итеп китте. Син аны каян беләсең? Беләм инде. Олы инәемнең зирәклегенә менә әле хәзер килеп гаҗәпләнәм. Хәзер сокланам. Кичә ярамаган нинди эш кылдың? Шулай йокыларың качарлык дип сорамады ул. Чөнки кечкенә бала узганны кат-кат хәтерләү белән мавыкмас. Тик алдагыңа гына алгысыр. Үткән белән түгел, көткән белән яшәр ул. Дөрес беләсең, олы инәем. Без иртәгә бөтен малайлар Шаһидулла агайым да калага, урысларның калач бәйрәменә барабыз. Бушлай калач ашарга. Аларның калач бәйрәме яз көне. Йырганаклар йырылганда була, балам. Юк, әле була, иртәгә була. Йомры Талиб әйткән... Йомры Талиб әйткәч, ни, растыр. Күрмәсәм дә сизеп торам. Ул йылмайып куйды. Барыгыз, йөгергәннән бурзайның табаны тузмас. Хәзер йокла инде. Йоклап калсамсың, без бит таң белән үк китәбез. Калмассың, үзем уятырмын. Олы инәем мине сары таңнан уятты. Кызыл чүпрәккә төреп, зур гына бер икмәк тоттырды. Кирәкми, олы инәем, без бит анда корсак тулганчы калач ашарга барабыз, дип карыштым. Мә, ал әле. Бик авыр булса, ярты юлга җиткәч, берәр әрем төбенә куеп китәрсең, куяннар ашар. Әмма ярты юлга чаклы ташлама, шыда. Чүпрәген алып кайт. Алсам да, олы инәемнең сүзен йыкмас өчен генә алдым инде шул икмәкне. Чүпрәкне инде, олы инәем, буш көе китермәм, калач төреп китерермен, дип куандырдым аны. Мин барып җитүгә ком базы тулы кеше иде. Миннән соң гөл төшеп йөри торган ыштанын күтәрә-күтәрә ак йомагыл Әнвәре генә килеп өлгерде. Ул йомагыллар бөтен өй эшләре белән шапшаклар. Әнвәрен әйттем инде. Аның агасы Музафар әле булса танавын сөртә белми. Апасы Ямлегөлнең гел генә чабата киндерәсе шишелгән булыр. Бер көнне Әсхәт янәсе Әнвәрнең әнисенә охшатып, шундый такмак такмаклады. Әнвәр бәктә, Музафар, уттан кисәсем дә бар, суга барасым да бар, камыр басасым да бар, казан асасым да бар, өй артына егет килгән, шуңа багасым да бар. Әйлә бетмәс 40 эш, юкны бушка тутырам, сагыз шәйнәп утырам. Нәрсә ул? Дип Шаһидулла агай минем төенчеккә төртеп күрсәтте. Икмәк,
дидем мин пышылдап кына. Вәлетдин кыткылдап көлеп җибәрде. Арыш икмәгеме? Юк инде. Безгә, малайлар, корсак сакларга кирәк. Мин хәтта кичә кичтә ашамадым. Бая мин дә шуны әйттем. Тик олы инәем генә аңламады. Икмәк хакында башкача сүз булмады. Ибрай кайда? Дип сорады башлык. Агайымның бүсәре кузгалды, дип җаваплады Әсгать. Башлык бөтенебезне барлап алды. Җыйнавыбыз 7 җан булып чыктык. Иң тәүдә үзе, аннан ары бүтәннәр. Вәлетдин, Насыйп, Хәмитҗан, Әнвәр, Әсгать, иң ахырда мин. Караны кендек. Ары бәлә салмас булсаң гына ияр, дип кисәтте Шаһидулла. Мин күкрәкне киерә биребрәк куйдым. Эндәшмәдем. Башлыкка хәтерем калса да белгертмәдем. Үзләре бөтен өй эшләре белән адым сайын йомыш сорап безгә киләләр. Ә үзе мине буш сыйдан да мәхрүм итәргә тора. Җавапны минем өчен Хәмитҗан кайтарды. Бирешмәс. Икмәген мин күтәрә барырмын. Бир, рукавказ. Шунда ук минем төенчекне үзенә алды. Теге елгы хәлдән соң Хәмитҗан миңа карата ифрат та әйбәтләнде. Ах итеп тора. Ә син калада да штаныңны шулай тотып йөрерсеңме, Әнвәрбәк? Тотмасаң төшә бит. Юк. Әнвәр штаны белән бу көе юлга чыгып булмый, дип пошынды башлык. Мәсхәрәгә калырсың. Бармак озынлыгы 2 ши табып, Вәлетдин белән Насыйп Әнвәрнең штан бавын алдан да, арттан да боргычлап бәйләде. Куанышыннан Әнвәр кәҗә бәрәненә охшатып бер сикереп тә куйды. Боргычлар ышанычлы иде. Әле кояш чыкмаган. Артта, авыл өстендә, сыер мөгрәгән, әтәч кычкырган тавышлар ишетелә. Аста, шишмә буенда сыйык кына томан йөзеп бара. Без тузанлы кала юлында ялан тәпи баскан эреле-ваклы 7 эз калдырып, алга омтылдык. Кузгалыр алдыннан гына Әсгать борылып карады да: Без илләрдән киткән чакта күтәрелде томаннар. Йә кайтырбыз, йә кайтмабыз, сау булыгыз туганнар, дип җыр көйләп алды. Киттек. Дәртме, шатлыкмы? Нәрсәдер эшне кытыклап рәхәтләндерә. Аяклар үзләреннән үзләре йөгерергә тора. Имәнлек үренә чаклы артык әңгәмәләшми, атлы йөгерәгенә бардык. Кояш инде байтак күтәрелде. Имәнлек үреннән аяз көнне ак тау башындагы ак кала ялт итеп ялтырап күренеп тора. Шушы җирдә безнең авыл басуының шиге. Уракка куна килгәндә, төннәрен карасаң, кала утлары җем-җем итеп болай табан килгән сыман тоела. Каланың кайдалыгын беләбез, аның юлын таныйбыз, ә җидебездән беребез әле анда булганыбыз юк. Көмеш кыялар өстендә алтын түбәләре нур чәчеп тора бит әнә. Күзгә күренгәч, кала бигрәк тә ачык чырайлы, юмарт, кунакчыл булып тоелды. Юмарт булмаса, шулай чакырып торыр идемени? Әйтерсең, без калага китеп бармыйбыз, ә ул үзе бөтен хазинәләрен төяп, безгә каршы йөзеп килә. Калада безнең нәсел дә бар, дип хәбәр салды Әнвәр. Иң бийек пожар каланчасында тора.
Ул торган төштән 100 чакрымдагы җирләр күренә ди. Патша сыман башына алтын кәпәш киеп утыра ди. Күшемдәге безнең якын гына коданың кодасы Куш манаралы таш мәчеттә мич яга, Дип мактанды Вәлетдин. Барсам, күтәреп алачак. Күр дә тор менә. Тегеләрнең нәсел-нәсәбен белмим. Әллә бар, әллә юк. Ә менә Әсхәтнең иң өлкән агасы Исмагыйль чынлап та Уфада эшли. Нигә Әсхәт эндәшми икән? Хәтта теге чакта бер тактаны бүрәнә өстенә аркылы салып, икебез ике башка басып, таган атынганда, ул такмак та чыгарды бит. Син дә бастың тактага, мин дә бастым тактага, безнең брат хезмәт итә универсальный лавкада. Әсхәт урынында булсам, тегеләрнең мин әллә кайчан авызын каплар идем. Нигә агайыңны әйтмисең? Дип пышылдадым мин, дустым кырыена килеп. Куй, дип кул селтәде. Аны белмәссең. Бер калада, бер салада, Ташкент ягына чыгып киткән ул хәзер. Имәнлек үрен үтеп, байтак киткәч, кала тагы да күздән югалды. Безнең дәрт тә нигәдер сүрелә төште. Кызыл чүпрәккә төрелгән икмәк бара-бара Хәмиҗаннан Насыйпка, Насыйптан Вәлетдингә күчте. Азак килеп, ул башлыкның култык астына кереп сыенды. Әле ярты юлга җитәбезме, Шаһидулла агай? Дип сорадым мин. Нигә? Хәл беттеме әллә? Әйттем бит мин сиңа. Юк, бетмәде. Алайса нигә төпшенәсең? Авыр булса икмәкне ярты юлга җиткәч әрем төбенә куеп китәргә кушты олы инәем. Бушты сөйләмә, олы инәең алай димәс. Әйтте шул, әйтте. Исәр, ул бит авыр булса дигән. Менә кара, кош кебеклә. Ул икмәкне күккә чөеп, ике кулы белән эләктереп алды. Куй, Шаһидулла, икмәкне уйнатма. Валчыгы төшәр дә үзеңә язык булыр, диде Әсхәт. Без бөтенебез дә языктан үлеп куркабыз. Хәтта башлык үзе дә. Шуңа күрә ул гафу итүне сорагандай, икмәкне күкрәгенә кысты. Яхшы-яхшы атлар җигелгән әллә ничә тарантас тузан туздырып безне узып китте. Каршыга да олаулар очрады. Җәяүлеләрдән олы юлда бары без генә. Кала әле яракмы? Дип сорады Вәлетдин арык атлы бер бабайдан. 15-тән ким булыр, 10-нан артык булыр. Җәһәтрәк атлагыз. Анда сезне көтәләр. Көткән җиргә ашыгырга кирәк. Моннан соң без бер тын йөгереп тә алдык. Йөгерсәк тә артык алдырып булмый хәзер. Миннән олылар да әллә кая китә алмый. Әнвәрнең ыштаны янә бушады. Насыйп арттагы боргычны тагы бер кат борып куйды. Бүтәннәрнең ничектер минем корсакның калач кайгысы китеп бара. Кара икмәккә дә бик риза булыр иде. Ничек инде башлап сыр бирим? Бер имгәк кебек. 3-4 йортлы бер урыс авылын үткәч, басу уртасындагы сирәк кенә каенлыкка тукталдык. Күләгәгә килеп кергәч, тыннар иркенәеп китте. Утырыгыз, дип боерды башлык. Үзе тезләнеп утырды да алдына кызыл төенчекне куйды. Корбан мулла нәрсә ди? Шуны кем белә? Син беләсең, диде Вәлетдин, нәрсәдер сизенеп алды ахырттан кыш. Корбан мулла әйтә, аш ашка, урыны башка, ди. Мулла белеп сөйли инде ул.
Бу юлы сүзгә Әсхәт куәт бирде. Менә бу икмәктән авыз итсәк, калачка урын калырмы эштә? Дип сорады Шаһидулла бездән. Калыр, калыр, диештек без. Мә, Вәлетдин, дип башлык кесәсеннән алып пәке сузды. 7 өлешкә гадел итеп бүл шушы ризыкны. Вәлетдин өтәләнеп үк китте. Дигәнче ул кызыл чүпрәк өстенә бер чама тигез генә бүленгән 7 кисәк икмәкне тезеп тә куйды. Әлбәттә, өлеше белән өлеше тип-тигез түгел иде. Нигәдер башлык иң зур кисәккә үз өлешенә кул сузмый тора. Аннан узып без дә үрелә алмыйбыз. Юлда ризыкны гадел өләшергә кирәк, диде ул. Монысы кемгәне әйтеп? Малайлар, мин әйтеп торыйм әле. Минем телем котлы, һәр кемгә үз өлеше чыгар. Насыйп сикереп үк торды. Каршы килүче булмады. Насыйп артына әйләнде. Вәлетдин бер кисәкне ала да сорый. Монысы кемгә? Хәмитҗанга. Монысы кемгә? Шаһидуллага. Монысы кемгә? Кендеккә. 7 дә өлеш чыкты. Әмма гадел үк булмады. Иң зур кисәк миңа, иң бәләкәе башлыкка эләкте. Шулай да теге сыр бирмәде. Тик мин сизеп торам. Бу икмәк минем эшемә аш булып бармаячак. Дөрес килеп чыкмады. Шаһидулла миннән 5 яшькә өлкән, дәү кешегә өлешнең дә зуррагы булырга тиеш. Алмашырга кирәк. Шулай дип уйланып торганда, теге үз кисәген умырып тешләп алды. Бүтәннәрнең дә авызлары шәпелди башлады. Бу яман гаделсезлекне ничек кенә төзәтергә соң? Мин үз сынығымны озак кына ашап маташкан булдым. 3-4 кабымлык икмәгем калгач, аны Шаһидуллага суздым. Мә, агай, аша бетер. Үзең аша. Мин туйдым инде, валлаһи. Ант итмә. Бирсәң булай гына бир. Югыйсә антың башыңа төшәр. Корсакка азык кергәч, аякка куәт кайтты. Мин еш кына шундый уйга калам. Йодрык чаклыгына икмәк кисәгендә күпме тылсым бар. Ашыкканда шуны ашадыңмы? Дөнья ямләнә дә китә. Менә әле дә. Якында гына бер кош сайрап җибәрде. Яңарак баш кыскан бодай өстеннән күгелҗем шаян җил йөгереп үтте. Кайын яфраклары да дәртлерәк, ихласрак җилфердәргә кереште. Кояш та ул кадәр өтеп бармый хәзер. Бөтенесе дә әнә шул бер сынык икмәктән. Без кузгалып киткәч тә, әйдәгез, малайлар, әмин биясе кебек юргалап барабыз, диде Насыйп. Үзе алдан төшеп, юргалый да башлады. Ләкин башлык белән Вәлетдин аны шунда ук узып китте. Мин иң арттан лерт-лерт кенә юртып барам. Түбән урамда, уттай эш өстендә урманга җимер җиләк җыярга йөри торган Әмин бар. Майланмаган кабык арбасына эреле-ваклы бала чагасын төяп, иртәнчә ул акрын гына югары очка күтәрелә. Әллә кайчаннан дегет әсәре күрмәгән тегәрмәчләр бөтен авылны бер итеп сузып сөрән салып бара. Бер көн Әсхәт миннән сорый. Нәрсә ди Әмин арбасы? Нәрсә дисен, сөрән сала? Юк, ди Әсхәт. Ул Әмингә инәлә. Бармы йыкла, ди. Юнләбрәк тыңласаң, Әсхәт сүзе дөрескә чыга. Арба нәкъ шулай кычкыра. Инде кич кайтканда,
Ала бия тау түбәненә юргаларга керешә. Ул чак арбаның 4 тәгәрмәче алмаш-тилмәш мактанырга тотына. Аларның нәрсә дип мактанганын да белә Әсхәт. Сыдырып салдык, диялар. Хәзер инде Әсхәт төшендереп биргәч, Әмин арбасының телен бөтен авыл аңлый. Каладан кайтканда без дә Әмин арбасы кебек җырлап кайтырбыз әле. Ак калада ак калачны сыдырып салдык. Капкачына чаклы тулды, кызыл сандык. Әсхәтнең башлап әйтүе булды, Вәлетдин белән Насыйп элеп тә алды. Ак калачны сыдырып салдык. Хәзер инде малайлар юргаламый. Бөтенебез дә самокатта килгән шикелле, тубыкларны югары чөеп, ыргый сикерә йөгереп барабыз. Күңелгә үтә ятышлы әлеге сүзләрне көйли биреп, бер авыздан кабатлыйбыз. Ак калада ак калачны сыдырып салдык. Кызыл сандык турындагы сүзләре шәп килеп чыкмады ахырсы. Алары шунда ук онытылды. Ә буларын әйткән сайын әйтәсе килеп тора. Ак калачны сыдырып сала, без биек таш юлга килеп чыктык. Юлның ике ягына юан тирәкләр үскән. Юлга түшәлгән таш мунча ташы кебек шып-шыма. Үзе яссы түгел, кабарынкы. Бу юлдан әүвәл заман патша үзе генә йөргән. Хәзер совет власте булгач, теләсә кем йөри ала, дип аңлатты башлык. Слабуда хәзер! Хөррият! Бер борылманы узгач та, алдыбызга яна Актау башындагы кала килеп басты. Әнә генә ул. Үрел дә тот. Кала хәзер безнеке. Әллә кая китә алмас. Әссәламәгаләйкүм, кала! Диде Вәлетдин. Менә без сиңа килеп тә җиттек. Кала безне каршы ала, корсакларга калач сала, рәхмәт укый 7 бала, дип тезеп китте Әсхәт. Без бары кабатладык кына. Рәхмәт укый 7 бала. Кая күз ташлама. Завод торбалары тырпайып тора. Мәчет манаралары, ширкәү гөмбәзләре ялтырый. Без мәчетне ширкәүдән айыра беләбез. Багалюпларның ширкәүен көндә күреп торабыз. Мин бары шуңа гына аптырыйм. Нәрсә эшләп ул ширкәүләрне әле булса җир йотмый икән? Бар галәм белә. Бөтен ширкәүләр харам. Алар зилзәбәр киләчәк. Бөтен кафирләр языклы, үлгәч алар тәмугта яначак. Ширкәүләре әйдә чукынып китсен. Ә менә кафирләрен кызганам. Ул кызгану менә нәрсәдән башланды. Былтыр яз Лекаревкадан безнең знаком Тимофей минем чаклы гына малае Егорка белән безгә кунакка килде.
Әтиләр аша бешәргә утырды, без Егорка белән берәр күмәч тотып, курага чыктык. Ул сап-сары чәчле, зәп-зәңгәр күзле, шалкан төсле ап-пак йөзле малай. Сөйләшә белмибез. Мин кая барсам, ул шунда бара. Мин нәрсә эшләсәм, ул шуны кабатлый. Бакчага кереп әйләндек, лапас башына менеп төштек. Шуннан килеп келәт янына өелгән бүрәнә өстенә менеп утырдык. Мин аякларымны селкетсәм, Егорка да кушыла. Мин көрсенеп куйсам, ул да көрсенә. Әтиләр ахырысы тиз үк кызып та алды. Минем әтием Тимофей алдында гел генә русча җырлаган була. Әтегесе безнеңчә сукалап маташа. Башта Тимофейның дәрте тышка бәреп чыкты. Әйдә зинги урманга, курай зиләк зыярга, курай зиләк бал кебек. Безнең зинги зан кебек. Белеп торам. Бу җырны ул табан карап йөргән олы инәймә ярамсакланыбрак сыздырды. Хәзер көт тә тор. Әтиемнең калын тавышы яңгыраячак. Аның русча бары бер генә җыры бар. Әнә әйттереп тә җибәрде. Базар большой, народ много. Русский барышня идет. Дай ему дорога. Егорка белән без бер-беребезгә карашып алдык. Аның шундый зәңгәр, шундый моңсу күзләре мине кинәт шомга салды. Тамагыма ниндидер төер килеп тыгылды. Шул чаклы саф, шул чаклы ягымлы, шул чаклы гөнаһсыз күзләрнең хуҗасы мәңге-мәңге тәмугта яначак. Төрләп яначак. Шушы кадәр газаплардан аны ничек кенә итеп коткарыргасың? Ничек кенә? Егорка! Дип ирексездән аны кочаклап алдым. Ул башта куркып китте. Аннан соң үзе дә мине нык итеп күкрәгенә кысты. Бу чак мин аны котышкыч хәлакәттән коткарамсымак тоелды. Ихтимал, мондый кылыгым өчен үземә дә шул ук җәза килер. Хәзер соң инде. Кәфир баласы минем кочагымда. Ни күрсәк тә бергә күрербез. Әтиләр инде бер-берсенә кушылып җырлый башлады. Безне алар бар дип тә белми. Бәлки, нәкъ шушы мәлдә берсе сары чәчле, берсе кара чәчле ике малай мәңге тамукта янарга хөкем ителгәндер. Сезнең балаларыгыз. Әтиләр. Йөрәгем ярылырдай булып гөп-гөп тибә. Үземне дә, Егорканы да кызганам. Нәрсә эшләп мин Егорканы хәтерләдем соң әле? Ширкәү күргәч. Барабыз. Йөрәгем леп-леп тибә. Барабыз. Кала һаман бер җирдә тора. Хәтта азрак артка да чигенә сымак. Ташка басып та булмый, аякны көйдереп ала. Тезелешеп юл читеннән киләбез. Адымнар нык ук сүлпәнәйде. Үлеп эчәсе килә. Баягы такмаклар әйтерсең бөтенләй онытылды. Алдан Насыйп атлый, аның артыннан Хәмитҗан, Хәмитҗаннан соң Вәлетдин. Шаһидулла юлның икенче ягыннан бер үзе бара. Минем алдан гына аю табаннары белән аркылы басып, Әнвәр сирәлә. Аның ике үкчәсендә дә камыш калынлыгы ярыклар. Бу аякларның кышын киез итек, язын көзен күн итек күргәне юк. Сирәк саяк чабата тисә тия шунда. Алтын такыялы нәселе турында ул дөресен әйтте микән? Әллә шыттырдымы? Булыр да.
Без бөтенебез дә күпертергә, купайырга әвәсбез. Сусын кайтканчы су эчсәң иде, диде Насыйп. Мин бер уртлауга да риза булыр идем әле, валлаһи, дип ант итәргә кереште Вәлетдин. Уртка сыйганчы уртлатсалар. Син бирән балачага кытыртып шыңшыма, дип кырт кисте Шаһидулла. Башкача сүз куертучы булмады. Бер катлы агач йортлар тезелеп киткән урам буйлап байтак баргач, Агыйдел күперенә килеп җиттек. Кайсыбыз түбәтәе, кайсыбыз киез эшләпәсе белән сусып алып, туйганчы су эчтек. Суы җылымса төши иде. Шулай да безгә җан кереп китте. Калач бәйрәме, әлбәттә, күпер аръягында, тау өстендә булырга тиеш. Бәйрәм ул гел калку җирдә уза бит. Бу тирәдә әле аның ишарәсе дә юк. Күпер аша чыккач та әллә ни тамаша күренмәде. Йортлары булай биек кенә. Капкалары да гел урыс капка, урамнары безнекеннән таррак. Урам тулы я атлы, я җәяүле кешеләр ары-бире узып тора. Бер-берсенә сәлам да бирмиләр. Малайлар. Ана. Калачлар дип язылган. Калач лавкасы. Моны арада иң шәп укый торганыбыз Вәлетдин хәбәр итте. Мин әле кушып укый белмим. Бары хәреф кенә төсмерлим. Урамның теге ягындагы сары йортның ишек төбенә килеп туктадык. Егетләр, ишек тоткасына тәүдә мин тотыным. Минем кулым... Шулай дип әйтүе булды, эштән ишекнең ачылып китүе булды, алга сөзелеп барган катлы кулның башына шап итеп килеп тиюе булды. Күп тә үтми тегенең маңгаенда саргылт күгелҗем ыры да бүлтәеп чыкты. Әссәламу галейкум, дигән булды ул ишектән чыккан кешегә. Кем? Дип үчекләде дә теге кеше китеп барды. Ишек ябылмас борын без эшкә агылдык. Кердек тә, сәлам бирергә дә онытып, катып калдык. Шүрлекләрдә күперлеп торган калачлар тезелгән. Шөйләргә бөят итеп бәйләнгән төрле кренделләр эленгән. Әрҗәләрдә кызыл билле прәннекләр мыжгып ята. Тагын әллә нинди хәлвәләр дә әлбәләр авызга керергә тора. Менә кайда ул? Сыйның оясы. Безгә карап, лавкачының күзе дүрт булды. Без дә эндәшмибез, ул да сүз кушмый. Тәүдә бездән шүрләде ахрысы. Үлчәү табагында яткан зур гына гыр ташын үрелеп алды. Без, әдәп саклап, ишек төбендә генә торабыз. Нишләптер ул кузгалмый. Чырае да сытык күренә. Кайсы җиребезнедер килештермәде бугай. Алай әдәм ошатмас җиребез юк кебек тә. Әллә күпме шулай торгач, калын йылтыр иреннәрен чак кына кыймылдатып теге бездән сорар булды. Нәрсә кирәк сезгә, йылкышлар? Без йылкышлар түгел, иптәш. Без авылдан килдек, диде Шаһидулла, үзебезнең абруйны югары тотып. Патша сарайыннан килмәгәнегезне күреп торам, иптәш йылкышлар. Ул тамак төбе белән кых-кых көләргә кереште. Аның җәенке итләш битенә пешкән чөгендер төсе керде. Шулай да, ни дип безнең тарафларга рәхим иттегез? Ушындагы гырны сикертеп алды. Без ни? Калач бәйрәме кайда була икән дип сорамакчы идек, тик Вәлетдиннең әйтеп бетерүен көтми, башлык аның җиңеннән тартты.
Қалаш бәйрәме? Қалаш бәйрәмеме? Шөгіндір бит тағы жегіліп кетті. Қалаш бәйрәме ул кісәдә була, менә монда. Ул қолын кісәсенә тығып, көмеш акча шылтыратты. Біз дә сүз куешкандай, бөтенебез бер юлы кісәләребезгә тыгылдык. Анда бәйрәмнең әсәре дә юк иде. Киштәләрдә тезелеп торган калачлар да, шөйдәге кренделләр дә, әрҗәләрдәге перәннекләр дә, әлвә-хәлвәләр күп кайтыш тыелды миңа. Исәнләшми кергән идек бу йортка, хушлашмый чыгып та киттек. Ләкин моңа карап кына без әле өметебезне өзмәдек. Ары киттек. Бездә инде җыен исәр, диде Насыйп. Калаш бәйрәме бит ул урысныкы, ә без мөселманга килеп каптык. Үзе мөселманыбыз, ничегрәк мыскыл итә, йолкыштан гына салдыра, дип шәпшеде Вәлетдин. Мөселманның каруны аның кәфирдән дә яман була. Шуның өчен әнә теге Карун бәйете чыкканда, дип төшендерде Әсхәт. Карун мәлгун бар иде. Ахырда аны җир йотты. Моны да йотар әле бер чак. Без һаман кала өстенә югарыга күтәрелдек. Калач лавкалары каршына килеп, озак-озак басып тордык. Урыс капкалы биек-биек йортлар турында тукталып, тәрәзәләргә карап тордык. Яңа пешкән икмәк исе килгән өйләр тирәсендә уралдык. Әмма безне берәү дә исәпкә алмады. Берәү дә чакырмады. Калаш өләшә торган урыслар кая икән? Бардыр бит инде алар. Булмавы мөмкин түгел. Монысы башка сыймый. Шул тиклем җирдән кил дә, селәгәй агызып йөри-йөри, бушлай кайтып кит имеш. Минем нәрсә уйлаганны сизгәндәй, Хәмитҗан әйтеп салды. Я без эзли белмибездер әле. Кешедән сорашырга кирәк. Бәйрәм сиңа адашкан бозаумыни эзләп табарга. Бәйрәм ул үзе, мин монда дип, нур шәшеп, ярактан күренеп чакырып торырга тиеш. Булай булгач, тойдан соң дөмберенә генә килгәнбез. Бәйрәм беткән, вәссәлам, дип мәхер сукты башлык. Шулай дип әйтүе булды, минем бөтен буыннарым тар алды да төште. Ачлык та, сусын да, икесе бер юлы буып алды мине. Җитмәсә кояш, күлмәк аша үтеп, тирене генә түгел, сөякне үтеп бара. Бүтәннәрнең дә хәл шәптән түгел иде. Тәрәзә капкачлары ябык бер өйнең болдырына тезелешеп утырдык. Давай, минем нәселне табабыз, диде Әнвәр. Пажар каланчасы кайда икәнен беләбез дә, бер самавар чәен жәлләмәс әле. Пажар каланчасын тиз сорашып таптык. Тиганның түбәсендә башына алтын таҗ киеп утырган әдәм генә күзгә чалынмый. Муеннарны сузып, әллә ничаклы карап тордык. Әнвәрнең нәселе тәки күренмәде. Әллә йыгылып төшеп имгәндеме икән? Дип аптырый Әнвәр. Хей! Янбирдә агай! Син кайда? Янбирдәгә юн бирер. Безгә җимне кем бирер? Дип Әсхәт шаяртмак булды. Тик бездә мәзәк сүз кайгысы юк иде. Берәү дә көлмәде. Янбирдә агай! Бу мин, Әнвәр! Авылдан килдем! Дип кабатлады теге. Ярылырдай булып, нигә сөрән саласың? Марш! Марш моннан! Җыен эшлексез!
Зур кызыл капкадан килеп чыккан мыйыклы бер агай шулай дип безне куып җибәрде. Нинди эре чиерттер, җиз элмәкле киң каеш будым дигәчтә. Нәсел-нәсәп эзләү шуның белән тәмам дигәндә, Вәлетдин михылдады. Бер уңмасак, бер уңарбыз, малайлар. Әйдәгез, Куш манаралы таш мәчеттә мич ягып торучы минем кодага барабыз. Күшем коданың якын гына кодасы ул. Шундый шәлләдә мич ягалармыни? Ул кодаң әллә кайчан авылына кайтып киткәндер инде, дип күңелгә шик салды Насыйп. Кала мәчеттән җәен кышын ягалар, дип күзгә терәп алдашты Вәлетдин. Алдыйсың, бирән. Билләһи, мич якмасаң, анда чиркәү пәриләре ияләшә, дип безне шунда ук сыртка әйләндереп салды Вәлетдин. Әнә, кая карама, чиркәү бит. Каланы байтак кыдырып йөргәч, Куш манаралы таш мәчет янына килеп тә чыктык. Тик мәчетнең капкасы бикле иде. Шулай да янәшәдәге капкасыз ихата эчендә төптә үк торган бәләкәч кенә тәбәнәк өйгә сугылырга булдык. Урам яктагы зур йортка кагылырга йөрәк җитмәде. Өйгә тәүдә Вәлетдин белән мине кертеп җибәрделәр. Кергәч тә күзгә чалынган нәрсәләр шул булды. Көнгә караган тар гына ике тәрәзәдән ике буй булып тузан агыла. Гаҗәп, ничек пыяла аша үтеп керә икән ул? Как идәндә бер бала мүкәйләп йөри, икенчесе түшендә шуа. Сәке өстендә олы гына апа яманып утыра. Ишек төбендәге караңгы почмакта ир кеше йоклап ята. Исәнмесез? Дидек без бер артлы. Теге апа күтәрелеп карамый гына. Арубыз әле, дигән булды. Шуннан ул акрын гына башын безгә борды. Әлеге өяз хәерчеләре. Иртә димиләр, кич димиләр, җәй димиләр, кыш димиләр. Киләләр дә керәләр. Дип кабынып китте ул. Тәңкәгә тиделәр бит инде. Тапканнар йолаучы йорты. Без хәерче түгел, апа, без... Дидем дә мин тотлыгып калдым. Хәерче булмасагыз да барыбер. Хәерче инде. Бае аның безгә фатир төшәмени? Дип кул селтәде ул. Безнең күшем коданың якын гына кодасы шушы мәчеттә ел әйләнәсенә мич яга, диде Вәлетдин этенә төртенә. Апа азрак җанланып китте. Күшемне кем әлләсез? Исән аманмы күшемнәр? Юк, без кәләшнекеләр. Без шушында мич ягучы коданың күшемдәге кодасының якын гына кодасы булабыз. Гыйзелниса карт инәйнең оныгы мин. Әллә тагы, дип сүрелде апа. Андый кодагыйны бердә генә белмимләсә. Әй, Ишбирде, әнә кодаларың килгән. Ишбирде дигәне почмакта яткан теге кеше булып чыкты. Һә? Кодалар? Хош килдегез, кодалар!
дип теге сикереп уктырды. Йокысы да чыгып бетмәгән күзләрен уа-уа кабатлады. Хуш килдегез, түрдән узыгыз, кадалар. Бик вакытлы йөрисез, ай, афарин. Ул тәмам уянып бетте, карашы белән өйне байкап чыкты. Кадалар кая? Яна саташтым ахыры. Мишәп яхшы атлар җиккән кадалар дөньяны дер селкетеп, авылны бер итеп, кыңгыраулар кыңгыратып киләләр имеш димен. Күрше күлән көнләшүдән авызын ачкан да шитәнгә сөялеп каткан имеш димен. Кадалар, кая булдыгыз? Әнә бит кадаларың, дип апа безгә ымлап күрсәтте. Сезмени кадалар? Дип аптырады Ишбирде. Мин үзем синең күшемдәге якын гына кадаңның кадасы булам, диде Вәлетдин тыңкышлыгын белдермәскә тырышып. Минем карт инәем Гыйзелниса кадагыең сезнең бөтен өй ишегезгә күптин күп, шуктин шук сәлам җибәрде. Минем Гыйзелниса кадагыем дан биша ул. Баскан җирендә ашкын уйната, ул җыр биюгә дисеңме, хайран тамаша. Тәңкәләренең бер шылтырауы йөрәкләрне җилкетә, дип Ишбирде шаштырып кемнедер мактап алды. Рәхмәт кадагыйга, сәламнәрен кабул кылдык. Нинди Гыйзелнисаны сөйли икән бу дип аптырап торганда, ул миңа төбәп эндәште. Син дә кадамы? Мин дә када, дидем, кинәт каушап киттем, әмма җибеп төшмәдем. Тышта тагы 5 кадан калды әле. Керергә кыймыйча. Какча яңаклы, озын буйлы, такыр башлы, нечкә генә мыеклы бу агай ишеккә килеп, аны шар ачып җибәрде. Һай, кадалар, игә рәхим итегез, тартынмагыз, диде ул. Малайлар кыяр кыймас кына өйгә керделәр. Апа идәндәге балаларны сәкегә утыртты. Хош, искә төшереп, санга сугып, килеп чыгуыгыз бик хуп, бик мәслихәт, кадалар, диде Ишбирде. Әнкәй, самаварыңны кой, шәйеңне әзерлә. Шулай дип әйтүе булды, эштән ниндидер бер рәхәт җылы агым узып та китте. Самаварын куяр да идем, улым. Шәйе дә, шикәре дә юк. Икмәгендә килен кишен генә алып кайтачак. Кунаклар алдында уятка калдык инде булай булгач. Аның булса көлшә пешер, ярмаң булса ирә бүрттер. Бу юлы апа бөтенләй җавап бирмәде. Нәрсәң барсың, әнкәй? Бүрттерегә куйган борчак кына бар. Борчак? Дип куанды Ишбирде. Бүрткән борчак ни ул? Нәгыз кадалар сые инде. Дан аш ул. Ризыкны кабул кылырсыздыр бит. Кылырбыз, диештек без. Абруй саклыйм дип, аш талымлап торыр заман түгел иде. Идән уртасына апа катып беткән сары ашъяулык җәйде. Шуның уртасына зур гына кыштабак бүрткән борчак утыртты. Борчагы аппак эре иде. Чынлап та, мондый эре борчак теләсә кайчан эләкми ул. Әйдә, утырышыгыз, җитешегез. Барыбер бөтенегезгә дә кашык чыкмас. Кул белән генә сыгыныгыз, дип кыстырга кереште хуҗа. Без кыштабакны тирәли тубыкланып утырдык та, ашыкмый гына учлап, борчакны авызларга ташырга керештек. Кабаланмасак та эш җитез бара. Шундый тәмле борчакны гомердә дә ашаган юк иде. Менә нинди була икән ул кадалар сые, телеңне йотарсың. Кыштабакның төбен ялтыратып куюга, алдыбызга бер бидрә салкын суда килеп утырды. Шитенә зур гына чүмештә эленгән. Сыйлаганда су эч дигәннәр борынгылар, дип аңлатты Ишбирде. Алар белми әйтмәс.
Суны да төбендә генә калдырдык. Я, хәзер дога кылыйк, дип, үзе табынга утырмаса да битен сыйпап куйды хуҗа. Без дә йоланы башкардык. Кала күрергә килдегезме, кыдалар? Дип сорашырга башлады Ишбирде, табын соңындагы әңгәмә гадәтен саклап. Әйе, агай, кыда, дип ихлассыз гына җаваплады Шаһидулла. Шадымысың? Әллә инде. Йортлары матур, кыймалары биек, диде шул ук башлык. Тик кешеләре генә кабаланып йөри. Ярар, килеп әйбәт иткәнсез. Дөнья күреп үсәргә кирәк шулай. Калада да бөтен адәм гел калач кына ашап тормый. Итмәге дә юкшак була. Гаеп итеп китмәгез, каланы. Бу өйдә Вәлетдин сүзгә кушылып бармаса да, безгә караганда үзен иркенрәк тотты. Урыннан да ул беренче булып кузгалды. Ни дисәң дә, төп кыда. Сый хөрмәтегез, якты чырайыгыз өчен рәхмәт, кыда, рәхмәт, кыдагый, диде ул, өлкәннәргә охшатып. Гаепләп калмагыз, без авылга уңайлык инде. Бөтенебез дә пыр итеп урыннан тордык. Ярар инде алай булгач, кайткач, кыдагыйга сәлам тапшыр бездән. Үзе кунак булып килсен, диде Ишбирденең инәсе. Ну, шул факыйрлек. Биреп җибәрергә күчтәнәшем дә юк, ичмасам. Яхшы сүз, үзе күчтәнәш ул әнкәй, дип юатты улы. Без ишек төбенә килеп икәлештек. Кайтар юлыгызны онытмадыгызмы? Дип сорады Ишбирде кыда. Онытмадык, диде Әсхәт. Ул эт кебек. Әллә нинди кара урманда булмыйк, бер үткән җиреннән һич тә адашмый кире әйләнеп кайта белә. Үз эзенең исен тоя ул. Ә мин әрем арасында да адашам. Шундый аңгыра мин. Кат-кат рәхмәтләр әйтеп, без бу сәер, кунакчыл өйдән чыгып киттек. Кемгә кемнең кыдасы булып чыктысың әле теге Ишбирде? Кыдамы икән әле? Үтә бай тормасалар да, кыдаң юмарт икән, малай, диде тышка чыккач Шаһидулла Вәлетдингә. Җанын ярып бирергә әзер тора. Шәйләре булса, шәй дә эшерер иде әле, валлаһи. Күтәреп үк алыр дидемме мин сезгә? Масаюдан Вәлетдиннең таңкышлыгы кими төште хәтта. Масайырга хакы да бар шул. Кем кыдасы дисең? Аның кыдасы сыйлады безне. Бу шаксыз каладан без ярыйсы ук бизеп кайтып киттек. Кайтыр юл тагы да озынрак, тагы да йончыткычрак булды. Әмма берәү дә сукранмады, берәү дә бәлә салмады. Каладан алып кайтып килгән бердән бер табышыбыз Насыйпның маңгаендагы ыры иде. Яна Хәмитҗанның култык астында баягы икмәкне төргән тастымал бар. Күз бәйләнгәндә генә без имәнлек үренә килеп җиттек. Иркен тын алып, артка әйләнеп карадык. Анда сыек әңгәргә баткан ярак офык читендә каланың утлары балкый. Алар берсеннән берсе уздырырга тырышып, шундый еш җемелди, хәйран калырсың. Беләсезме, малайлар, ул утлар нәрсә ди? Бу сорауны әлбәттә Әсхәт бирде. Җавабында үзе кайтарды. Семәйттекме? Семәйттекме? Ягъни, мәхрүм иттекме? Дип безне үчекли алар. Мәсхәрә иттең безне, ну кала! Дип Насыйп йодрык күрсәтте. Аның артыннан менә сиңа дип
Biz дә кукиш суздык тегенең тәкәббер утларына. Ләкин моның белән генә ачу кайтмады, үч алынмады. Тагын нәрсәдер кылырга кирәк иде әле. Әйдәгез, малайлар, каланы ныгытып мәсхәрә итәбез. Диде бу хәерсез сәяхәтнең бөтен оятын күтәреп килгән башлыгыбыз. Ничек итеп? Менә ничек итеп? Диде ул, ыштанын тезенә хәтле төшереп, калага артын әйләнде. Без дә шулай иттек. Кала, мә, яла! Мәсхәрә сиңа! Мәсхәрә сиңа! Мәсхәрә сиңа! Диде ул. Biz аның сүзләрен тагы да кычкырыбрак кабатладык. Мәсхәрә сиңа! Мәсхәрә сиңа! Мәсхәрә сиңа! Кайсыбыздыр берәү шартлатып, баягы борчак белән атып та җибәрде. Үч тәмам алынды. Хәзер инде каланың утлары җем-җем итеп янмый. Былт-былт итеп тына, сүнә бара иде. Чөнки бу чак кала баштан-аяк мәсхәрәгә баткан иде. Шул кирәк тә аңа. Үч алынып ачу басылгач, без калган юлны тизрәк, җиңелрәк, күңеллерәк үттек. Ни бары 7 ел узгач, шушы калага китәрмен дә, бөтенләйгә олагырмын дип, шул чак кем уйлаган инде. Әйе, киттем дә баттым. Гомерлеккә. Башта тәнем калада булса да, җаным авылым кырларында адашып йөрде. Бара торгач, ул таш диварлар эчендә төяк тапты. Кешенең күңеле кайда соңгы төяген таба, шул җир аның рухи ватаны. Уфа минем җанымның оясы, рухымның ватаны булды. Юмры Талип. Теге кәҗә тиреләрен Талипка аткарасы иде. Үзен эшләптер күренмәй, дигән булды әтием иртәнге чәйне эчкәндә. Үзе ат җигеп каядыр чыгып китте. Агайларым белән кеше инәем ярак басуда кунып тары ура. Шулай булгач, ул кәҗә тиреләрен кем илтсен? Үзләре бармаслар да инде алар. Әтиемнең шундый мәзәк гадәте бар. Ул йомышны атап кына кушмас. Тегене тегеләй итәргә иде, моны болай итәргә иде, дигән булыр да сөйләнер. Таяк башы кемгә тигәнен үзең төшен шуннан. Бер көнне кичке аштан соң агайымнарга төбәп, әтием шундый хикәят сөйләде. Имеш, борын заманда бер бабай буйга җиткән улына кәләш әйттермәк булган икән. Әзмәвердәй улын бер көнне кызлар суга йөри торган сукмакка алып чыккан ди бу. Бер төркем кызлар якынлашып килүен күреп калганда карт, әлеге егетне камчы белән кайнарга керешкән ди. Кызларның берсе сорый икән. Улыңны ни өчен тукмыйсың, бабай?
Әйткәч тә белә, кушкач та эшли. Шуның өчен тукмыйм, дигән бабай. Кызлар шаркылдашып көлешкәннәр дә, «Хей, исәр карт! Менә дигән улын тукмый», дип узып киткәннәр. Булардан байтак артта уйланып кына тагы бер кыз килә икән. Бабай янә улын тукмарга тотына. «Ни өчен тукмыйсың улыңны, бабай?» дип сорый монысы да. Әйткәч тә белә, кушкач та эшли. Шуның өчен тукмыйм, дигән карт. Әйдә ныграк, үзәгенә үтәрлек итебрәк яр, бабай. Улыңның инде әйтмичә дә белер, кушмыйча да эшләр чагы җиткән. Шулай дигән дә кыз узып киткән. Шушы көнне үк бабай бу кызга яучылар җибәргән. Әтием соңгы сүзен суза биребрәк әйтте дә тынып калды. Өлкән агайымның колаклары тырпайып китте. Яучыларга нәрсә дигән ул кыз? Дип сорарга ашыкты. Ризалык биргәнме? Әтием юри генә тукталган икән. Шунда ук сүзен ялгап китте. Яучылар кайтып, менә шундый хәбәр салганнар. Кыз ниндидер килделе киттеле булып чыкты. Сөйләгән сүзе, кылган кылыгы лөгатькә сыймый. Арузаты да шик-шөбһәлегә охшый. Без ниятебезне ниятләми кайтып килдек, дигәннәр. Шулай да әлеге карт иң өлкән яучыга ишеткән күргәнен бәйнә-бәйнә сөйләп бирергә кушкан. Без барып кергәндә, өйдә кыз ялгызы гына иде, дип алып киткән өлкән яучы. Әтиең кайда? Дип сорауга, кыз дустан дошман ясарга китте, дигән җавапны кайтарды. Әниең кайда? Дигәч, бер кешене ике итәргә китте, диде. Әрле-бирле итүгә, шумарлы шулпа сосып, зур табак белән безнең алга утыртты. Ашап эчеп утыра торгач, өй бүрәнәләренә күзебез төште. Яман эре бүрәнәдән салынган икән өйләре. Бу тиклем юан бүрәнәләрне урманнан ташуы кыен булгандыр инде, диештек без. Бер юлы ничә шәрне төйидегез? Атлар арык, хәлсез чакта эшәрне, хәтта дүртәрне сала идек. Симерә биргәч, ике шәрне генә сала башладык. Тәмам симереп алгач, берәүсен дә ярты юлда төшереп калдыра торган булдылар, дип аңлатты аңгыра кыз. Менә шундый ни акыллы, ни тиле җаваплар алып кайттык, дигән өлкән яучы. Калганына үзең хөкем чыгар. Эх, сез, пешмәгән баш кыдалар, дигән моңа карт. Баягы әйткәч тә белә торган егетнең атасы. Сүзнең сөяге була, сөяк эчендә җилеге була. Сез шуның сөяген генә ялап кайткансыз лабаса. Булай булгач, фәһемне биргән сезгә кыз. Атасы аның дусты алып торган бурычны сорарга, әнкәсе туып килгән бәбине кабул итәргә киткән. Бүрәнә дигәне дә бөтенләй бүрәнә түгел. Сез ашаган шумар ул. Ашырак чакта сез тамакайланып кашыкларыгызга мөгаен бер юлы эшәр дүртәр шумар сыскансыздыр. Туя килгән саен кимерәк эләктерә баргансыздыр. Азакка табан берне дә төшереп калдыргансыздыр. Шулай булдымы? Шулай булды. Диешкәннәр дә яучылар өйләренә кайтып киткәннәр. Икенче көнне кыз өенә карт үзе барып, бөтенесен дә җайлап, вәгъдәләшеп кайткан. Менә Мортазага да шундыйрак кәләш кирәк иде. Ул да бит әйткәч тә белә. Сәлихә дә агасыннан калышмый, кушкач та эшли. Әтием әңгәмәсен шулай дип очлап куйды.
Агайымнар тын да алмый тыңлады бу хикаятны. Алар гына түгел, әтиемнең кинаясын мин дә аңладым. Безнең башка да шүбек тутырмаганнар. Кәҗә тиресен кем илтергә тиеш булып чыга? Олы инәем белән без икәү әлбәттә. Бәләкәч кенә буйлы, төптән юан йомры Талип ябалак урамында тора. Үзе ифрат җитез ул. Ел әйләнәсенә ул йылтырап торган кара тышлы мескен бүрек киеп йөри. Көзен шул бүрегенә чүпрәктән колакчыннар тегеп куя, язын аларны сүтеп ташлый. Талипның кәпәш салганын күргән кеше юк. Хәтта мунча кергәндә дә кәпәш киеп керә имеш дип сөйлиләр. Нәрсә бар икән шул кәпәш астында? Хатынын ул кайдадыр байда торган җиреннән Шуаш авылыннан алып кайткан. Имеш кәләше: "Нигә син, Талипка, кәпәшеңне бердә салмыйсың?" дип сорагач, "Бездә типтәрдә йола шундый", дип җаваплаган икән ди бу. Шулайда кешеләрнең сиземләвенә караганда, йомры Талип я мөгезле, я таз булырга тиеш. Мин белә белгәннән бирле ул өйдән өйгә йөреп, вак-төяк мал, ыбыр-чыбыр җәнлек, эт песи тиресе җыя. Ат, сыер, аю бүре, болан пошый тиресе аңа тәтеми. Алары туп-туры кооперативка китә. Малайлар белән язын йомран, әрлән, су кымагы тотсак, яки кышын капкынга ләтчә, ас электерсәк, тиресен сыдырабыз да Талипка йөгерәбез. Берничә бакыр, ара-тирә хәтта берәр көмеш тә электереп кайтабыз. Аның аты да, сыеры да, бүтән мал-туары да юк. Өй тулы бала чагасы да шушы кәсебе генә бар. Олы инәем ике кәҗә тиресен төреп култык астына кыстырды да, йомры Талипларга киттек. Кеше инәем белән икәү берәр җиргә бара башласак, барып җитә алмый иза чигәбез. Юлда очраган туган тумача, кода-кодача белән сөйләшеп, аның сүзе бетми. Олы инәем: "Исән генәме, кәрендәш? Һәйбәт генәме, кодагый?" ди дә тукталып та тормый атлый бирә. Хикмәт инде. Аның белән барганда, авылның хәтта иң мыжык, иң бәйләнчек этләре дә өреп чыкмый. Йомры Талип балчык алачык алдында тезенә бәйләп чабата кайтарып утыра иде. Безне күргәч тә ул үрә башлаган чабатасын шишеп ыргытты да сикереп торды. "Хей, җиңги, әйдә, рәхим ит", диде ул. "Өйгә уз дияр идем, өй тулы бала чага, утырыр басар урын юк. Шунда гына утырып дога кылыйк." Алачык алдындагы түмәр өстенә каяндыр китереп иске палас кисәге җәйде. Утырышып дога кылдылар. "Я, Талип, йорт җир аманмы? Күңел хәтер иминме? Мал-туар юк, тыныч. Бала чага исән, шөкер. Күңел дигәнең инде җиңги төрлечә була. Сабый бала йокысындагы кебегрәк яшим бит мин. Бер сәбәпсез көлеп алам, көтмәгәндә елап җибәрәм. Бәндә күңеле түгел, әнә Тәңре күңеле күктәгел үзгәреп тора", диде дә олы инәем ияген күккә чиеп куйды. Талип урыныннан торып, янә ары-бире сугылды. Үзе бер туктаусыз сөйләнә. "Әле менә шуны уйлап утырдым, җиңги. Атсыз кешенең ярты мөлкәте чабатага китә. Күпме чабата туздыра җәяүле бахыр. Атлы кеше арбасына бер менеп утырдымы, бара бирә. Үтәр юлы үтелә, чабатасы бөп-бөтен. Әгәр мин җыяу йөргән араларны бергә кушсаң, 5 тапкыр Мәккәгә барып кайткан булыр идем." "Мәккәсенә дә барырсың әле, насыйп булса.
Хей, жеңге, анда бит олы гынах кылган кишилер генә йөри. Мәккәгә үк барып, ярлыҡаулар ялварырлык ни языкларым бар минем. Төптәнерәк уйлап ҡарасаң, жеңге, мин оҗмахҡа туп-туры барып керер кешемен. Ни өсөн дисәң, шуның өсөн. Мин бер кәфирәне, үземнең бишәмне әйтәм, ислам диненә күндердем. Өстәвенә ул итәк тулы мөселман балалары тапты. Олы инәйем сәйер генә йылмайып ҡуйды. Аны мөслимә итүең дөрөс, Талип, диде ул. Әммә син ул жан иясен үз иманыннан, үз Алласынан айырғансың. Монысы өсөн язык булмасмы? Һәр бәндә бары үз тәңренә генә табынырға тиеш. Бұл ҡәдәресенә үк минем бар җитмәй, жеңге, диде йомро Талип. Дөрөсөн әйтә ул. Минем дә бар җитмәй моңа. Шушы тиреләрне алып ҡалсаңшы, Талип, дип олы инәйем йомошын йомошларға ашыҡты. Минем кәсебемне санға санап, олы башыңны кеше итеп йөрөүеңә рәхмәт инде, жеңге. Мәгәр бит әле сезгә элек түләп бетермәгән бурышым да бар иде. Язын алған теге 3 пыттарыны әйтәм. Булары эшендә шығарып ҡына бирер капитал юҡ. Ни ҡылыймсың? Аҡша да юҡ, намыс та бар, дип көрсөндө хужа. Булыр әле. Синдәге, илдәге, ҡашмас. Исән булсаҡ, бәхилләшербез, дип урынынан ҡуҙғала башлады оло инәйем. Ҡара әле, жеңге, минем бик шәп самокат тәгәрмәше бар. Мал туарлы йортта бәлки берәр ғәмәлгә ярап ҡуяр, дип ул алашыҡтан сыңар самокат тәгәрмәше алып сыҡты. Менә тимерләре нисегерәк ялтырап тора. Ҡала юлынан табып ҡайтҡан идем. Олы инәйем Талипның арҡасынан ҡаҡты. Хафаланма, туғанҡайым. Бурышлы булып ҡалмаҫсың. Синең ҡурага да берәр заман ҡот керер әле. Хей, жеңге, мин шәреп байыяшаҡмын. Тик көнө бөгөн түгел. Шулай да, жеңге, хәзергесе ауыр менә. Онота язғанмын ла. Минем тағы бер затлы нәрсәм бар. Хәзрәтләр генә тәһәрәт ала торған җиз ҡомған ул. Безнең ишеләргә төс түгел андый зиннәтле әйбер. Ал шуны. Ул йәнә алашыҡҡа ынтылды. Олы инәйем ҡул ишарәсе белән аны туҡтатты. Ә самокат тәгәрмәше һәйран шәп иде. Мин аңа ҡарадым да ҡаттым. Аны урамның юғары очонан тәгәрәтеп җибәрсәң, Тәмәнәйгә ҡәдәр туҡтамас иде моғайын. Тәмәнәй урамының малайлары шаҡ ҡатыр иде. Тик резинкасы ғына юҡ. Күрәсең, кемдер ҡуптарып алғандыр. Олы инәйем сыный биреп, миңа ҡарап ҡуйды. Синеңшә булсын, Талип. Тәгәрмәшкә хужа сыҡты. Тире өсөн бәхилләштек дип исәплә. Ул тылсымлы тәгәрмәшне Талиптан алып миңа тоттырҙы. Мә, аяғың талу белмәсен. Көтмәгәндә менә нинди хәзинә киеп эләкте минең ҡулға. Тире хаҡы ғына торамы ни ул? Талип бурыштан еңел ҡотолмады. Олы инәйем ҡайтырға дип урынынан торҙо. Талип аның тирәсендә йәнә бөтөрөлә башлады. Көзгө байлыҡ булса да, шәй шикәргә өзөгөрәк ваҡыт иде, жеңги. Нәрсә ҡылыйм? Сый күрсәтмәй җибәреп, оятҡа ҡалам инде. Хәйерселектән дә хурлығыраҡ нәрсә юҡ. Ҡуйшы, Талип, өзгәләнмә. Эшмәгән шәй түгеллә, дип юатты аны оло инәйем. Булыр әле. Шәйе дә булыр, башҡасы да булыр.
Тукта әле, җиңги. Болай коры гына җибәрмим әле. Такмак әйтеп үзеңә бер биеп бирим. Сыйым шул булыр. Қонақ килгән қурага, хуҗа нигә уралла? Хуҗа нигә уралла? Такмак әйтеп бер биесә, бүттән сыйлар сорама. Такмак әйтеп бер биесә, бүттән сыйлар сорама. Атты тартмый үренә, лә қонақ узмый түренә. Қонақ узмый түренә. Аузын ачса хуҗасының үпкәләре күренә. Аузын ачса хуҗасының үпкәләре күренә. Боргаланып, юргалап ул үтә ихлас биеде. Бер-ике тапкыр шүгәли биреп тә куйды. Менә афәрин. Сый хөрмәтеңә рәхмәт, диде олы инәем, теге биеп туктагач. Ләкин Йомры Талипның юмартлыгы, кунакчыллыгы моның белән генә бетмәде. Ул тагы да сый китереп чыгарды. Булгач булсын инде, җиңги, бер җырлап та хөрмәт итим. Менә тыңла. Гүәрдиннәр сафка баскан, кылычлары ялтырый. Гүәрдиннәр килеп чыкса, немец мәлгүн калтырый. Бу безнең җыр. Гүәрдиннәр җыры. Мен бит патша гаскәрендә гүәрдиндә хезмәт иттем. Үзем шулай гына булсам да. Калганнары бөтенесе дә өрлек сыман егетләр иде. Бер мин, киле биеклеге. Кызык булды ул гүәрдингә эләгүемдә, хей! Зур бер яланга меңәрләгән гаскәрне китереп тезделәр дә, бер янарал гүәрдин сайларга кереште. 15-20 адым артка чигенә дә баягы янарал, йөгереп килеп, ис итмәгәндә солдатның тез астына китереп тибә. Әзмәүрдәй ирләр бөгелә дә төшә. 100-дән берәү шыдыйдыр шыдаса. Шыдаганнарын алга чыгарып бастыра. Бөтенесе дә гыйфрит кебекләр. Бер чак минем тез астына китереп типте бу. Мин та итмәдем. Янаралның күзе шар булды. Бер алдыма, бер артыма чыгып, мине күзе белән баштан аяк капшап карады. Шуннан соң, тагы да ераграк чигенеп, миңа икенче тапкыр китереп типте. Мин кымшанмадым да. Молодец, солдат, диде янарал. Сафның иң артында йөри торган минем иң ышанычлы, иң беренче гүәрдинем булырсың. Син артта чакта, берәү дә безнең тез астына сугалмас. Шулай дигән булды бахырың. Күп тә үтмәде, үзенең тез астына китереп типтек. Тәүдә шүгәләп төште теге, соңыннан тәгәрәп китте. Патшаны бәреп төшереп, аның бөтен оясын туздырганда булды бу мажара. Сөйләп беткәч, Талип күзләрен мөлдерәтеп олы инәемә карады. Артыгын сөйләп, артыгын кыланган булсам, бигайбә инде, җиңги. Дөресен сөйлим дисәң, азрак арттырмый да булмыйдыр ул. Булмый шул, җиңги, булмый, дип баш какты гүәрдин. Йомры Талип безне капка төбенә кадәр озата килде. Минем аякларым җирдә, түбәм күктә. Эшкә ашмаган ялбыр 2 кәҗә тиресе өчен ничаклы байлык хәзинә алып киттек. 2 такмак, 1 бию, 1 җыр, яна менә дигән самокат тәгәрмәше. Тәгәрмәшнең тешләре кояштан нур шәшеп җемелдәп тора. Шундый матур-матур җыр такмаклар әйткән Талипның ап-пак тешләре җем-җем итеп күз алдымда җемелдәп китә. Менә кем хәйләсез ул, ичмасам. Мин артыма әйләнеп карадым. Сирәк кенә җирән сакаллы, неп-нечкә мыеклы, мәскин бүреген батырып кигән Йомры Талип һаман капка төбендә тора.
Байтак көннәр үткәч, бураннар бурап, урамнарны көрт баскач, шул мескен бүрек астында нинди баш йөргәнен бөтен авыл күрәчәк. Ите сиңа, сөяге миңа. Аппак кырау төшкән иртәдә олы инәем мине мәктәпкә алып китте. Мин аның катарыннан атламыйм. Үлән өстенә сибелгән бәсне ярып, үземә юл салып барам. Балага укырга төшәргә вакыт. Көтү кергәндә 9 тула, диде ул кичә кеше инәемә. Укытучысына әллә үзең илтеп тапшырасыңмы? Кеше инәем минем күзләремә озак карап торды да, үзең генә илт инде, көндәшем, син сөйләшә дә беләсең, диде. Мәктәп чокырның аргы ягында, мәчет урамының түбән очында. Мин аны читтән генә күргәнем бар, эченә кергәнем юк әле. Керергә атлыгып та тормыйм. Ни калган миңа ул мәктәптә? Укыган берәү мулла булмас, чукынган берәү карга булмас, диде бер көн Вәлетдин. Малайлар сабак уку турында әңгәмә кузгаткач. Дөресен әйтә ул. Бөтен укыган әдәм мулла булып бетсә, атка пешән кем салырсың? Анысы тагы бер хәл. Пешәне булса, салучысы табылыр. Иң яманы шул. Мулладан бөтен әдәм курка. Шулай кеше өркетеп яшәй имеш, албасты шикелле. Минем мулла буласым килми дә әле, дидем мин үземдә сизмәстән. Нигә алай дисең син, Най? Укый, мулла булып китәрмен дә, аннан үкенермен. Язган булса, мулла итмәм мин сине. Мөгаллим булырсың, я землемир. Бер дә юк икән, иншалла өй тулы дөм сукыр арасында күзле бер кеше булырсың. Олы инәем шунда ук төшендереп бирә. Надан кеше бу заманда сукыр белән бәрабәр. Без бөтенебез дә наданнарбыз, улым. Шуңа күрә безне, кара халыкны, кара сарык дип йөртәләр. Әйдә бүген бармыйк ул мәктәпкә. Иртәгә барыйк, дидем мин кинәт тукталып. Шул чак мәктәп тулы эреле-ваклы кара сарык килеп басты минем күз алдыма. Алар бер-берсен этәрәләр, кычкырышалар. Бүген күренеп, язылып кына кайтабыз. Сабакка бер атнадан төшәсез, диде олы инәем, үзе һаман юлында булды. Олы инәем әйткәненнән кайтмый, юлыннан кире борылмый ул. Бездән алда гына мәктәпкә кылга төсле нәзек озын улы Гыйлметдинне ияртеп, тимерче Әгъләм кирип китте. Мин ул Гыйлметдинне беләм. Әллә үтә юаш, әллә акылга бер чамарак инде бичара. Бәләкәч кенә малайлардан да курка. Олы инәемне укытучы Мәхмүд аягүрә басып каршы алды. Әйдә, Рәхим итәби, менә монда утырып тор чак кына. Әгъләм агайның улын теркәп кенә куям да. Ярый, без ашыкмыйбыз, диде олы инәем.
Улың буйшан икән, әгъләм. Игелеген күрергә язсын. Әгъләм аның белән кул биреп күреште дә, Гыйльметдинне җитәкләп укытучы алдына китереп бастырды. Малайның шакыр җилкәле неп-нечкә муены менә-менә өзелеп китәр дә, аның тақыр ҡаҡ башы идәнгә тәгәрәп төшәр төсле. Шулай да ни мөғжиза белән эленеп тора икән ул баш? Менә, Махмуд, диде теге тимерче ҡарлыҡҡан тауыш белән. Өлкән улымны китердем. Ите майы сиңа, сөйәге тиресе миңа. Әрәм итмә, әдәм ит. Мин башта нинди ит, нинди май икәнен аңламый тордым. Аңлагач, тәүдә шыдый алмый эш тырнап көләсем килде. Азаҡтан ҡотом очто. Булай да күлмәк астында сөйәкләре шылтырап торган Гыйльметдинне әнә нинди җәфалар көтә икән. Әгәр Мәхмүд минем дә итем белән майымны суырып алып, тирем белән сөйәгемне генә ҡалдырса, минем хәзер үк тороп ҡачасым килде. Ярый, ҡулдан аҡылдан килгәнчә тырыштырырбыҙ, ағай, дип ышандырды уҡытыусы. Тегеләр сығып китте. Уҡытыусы үзенең ҡалын кенәгәсенә мине дә яҙып ҡуйҙы. Менә, мөғәллим, улымны синең ҡарамаҡҡа ышанып тапшырам. Үҙ сүзле, ҡылтым холоҡло, хөр табиғатлы, әммә нешкә күңелле эшкерсез бала. Синең ҡул астында башыннан бер төк шәше төшсә дә, риза түгелмен. Бәхиллегем юҡ. Ғафу итмәм. Монысын алдан кисәтеп ҡуям, диде оло инәйем. Аның тауышы тыныш, ләкин жидди иде. Бу җәһәттән тыныш бул, әпкәй. Вәғдә, иман. Дип Мәхмүд йәнә урынынан торҙо. Синең кебек хөрмәтле әбинең улына тырнаҡ та тимәс. Хафаланма, зинһар. Әйткәнне ҡабул итеүеңә рәхмәт, мөғәллим, диде оло инәйем. Шулай башта уҡ аңлашып эш итеү яҡшы. Хуш булып тор. Мәктәп мине артыҡ хайран ҡалдырмады. Бүрәнәгә ябыштырылған төрлө-төрлө ҡәғәҙләргә дә, ҡара таҡтаға да, ҡара парталарға да исем китмәде. Уҡытыусының да йәшелле-зәңгәрле күҙләре ошамады миңа. Аның вәғдә, иман дигәне дә нишләптер күңелгә ятмады. Ярый әле ҡайтып киттек. Уҡытыусы барыбер сүзендә тормады. Дөрөс, тырнаҡ тидермәде тидереүен. Бүтәнсәрәк эләктерҙе ул миңа. Уҡыулар башланып, 3-4 көн үткәч тә, тәнәфес ваҡытында ҡашыш-ҡашыш уйнағанда, мишкә кереп йәшеренгәнем өсөн ул минең ҡолаҡны шаҡ ҡына өзөп алмады. Аннан соң, пәке ошо белән шыҡып, партаға «Ҡ» хәрефен яҙғаным өсөн озон ағаш линейка ҡыры белән ҡул сыртыма суҡты. 3-нче тапҡыр миңа кеше өлөшө эләкте. Миннән арттағы рәттә әллә Хәмитжан, әллә теге Гыйльметдин шаярып ултырған. Ҡара таҡтаға Аҡбур белән яҙып торған уҡытыусы моны күреп, йоҙроҡ ҡәҙәр Аҡбурны теге шаянға тондормаҡсы иткән. Аҡбур шәп итеп минең маңғайға килеп тиде. Хәтта күздән әллә нинди жемелдек дүңгәләкләр сибелеп китте. Уҡытыусы үзе дә шүрләде. Мине көйләргә, юатырға тотонды. Ә мин юри йыламадым. Тегеңә үш итеп. Үземшә күптән ниәтләп йөргән ниәтемә ирешергә, мәктәпкә башҡаша килмәскә булдым мин шул көнне. Бу хәл, ҡар ятып, тауда выжлап шана шуар, шәйхәттәрнең тимер аяғын бер тейенгә яллап, аҡ йомағыл тыҡрығынан ҡоштай очоп төшәр саҡҡа туры килде. Һис кемгә, һис нәрсә эләкләп тормайша, мин ғилем алыудан тынып торорға булдым.
Ул тыну нәкъ 2 ел дәвам итте. 2 елдан соң сеңелем Сәлисә белән бергә мин янә 1-нче сыйныфка килдем. Мине иң артка, сеңелемне иң алга утырттылар. Безне яшь кенә укытучы апа укыта. Тәүге көннәрдә таяк сызарга өйрәтте ул. Минем сеңелем бер таякны сыза да, укытучыга әйләнеп тә карамый миңа йөгереп килә. «Абыем, дөресме?» дип сорый. Укытучы күрмәмешкә салыша. Мин уңайсызланган булам. 2 ел буш йөрүнең хакын бер кышта чыгардым мин. Язга табан мине теге ел сабакка бергә төшкән иптәшләремә китереп куштылар. Бөтенесе дә таныш, тик укытучы гына бүтән иде. Теге кышның, мин иреккә чыккан 1-нче кышның ап-ак кары өстенә күп тә үтми, кып-кызыл кан тамды. Башта тамды, аннан акты. Авылга кайткан сайын мин тәүдә әтием белән олы инәем каберен зыярат кылырга барам. Хәзер инде мин балалар атасы гына түгел, үзем карт әти кеше. Әмма шунда килгәч, мин әҗәл турында да бөтенләй дип әйтерлек уйламыйм. Чөнки ташларда исемнәре язылган кешеләр бу дөньядан китүләре белән түгел, шушы җиргә килүләре, җирдә яшәүләре, эшләгән эшләре, кылган кылыклары белән кызыклылар. Кайбер кабер янында мин уйланып утырам. Кайберләр янында ирексездән елмаеп куям. Чөнки аларның хуҗалары җир өстендә шул кадәр күңелле, мәзәк, гыйбрәтле истәлекләр калдырып киткәннәр. Шуларның хөр рух шаукымы, әйтерсең, каберләре өстендә әле дә булса балкып тора. Монда дахилар һәм диваналар, эше уңмаслар һәм хыялыйлар, ярсулар һәм сабырлар, батырлар һәм бичаралар җирләнгән. Монда явызлар да, куркаклар да, урта кул гына кешеләр дә юк. Булса да мин аларны күрмим. Күзем шәйләсә, күңелем күрми. Чөнки мин алардан калган дөньяда яшәмим. Әнә тегеләре калдырып киткән дөньяда дөнья көтәм мин. Мин тере булгач, димәк, алар да яши. Шуңа күрә дә һәр очрашкан сайын «Саумы, әтием! Саумы, олы инәем! Саумы, Йомры Талип!» дип эндәшәм. Дистәләгән кабер ташлары дәррәү дөбердәп миңа җавап кайтара. Сау. Монда килеп шул дөреслекне аңладым. Тере чакта бөтен кеше дә яши. Дөнья куйгач, яхшылар гына исән кала. Кара туфрак өстенә кызарып кына үләне шытып килгән кабергә карашым тукталды. Яңа баш төртеп чыккан очлы кыяклар минем фикеремне әллә кая еракка, мәңгелек төпкеленә алып китте. Кайчандыр кешеләр дә, ягъни аларның тәүге күзәнәкләре, менә шулай туфракны тишеп чыккандыр сыман тоелды миңа. Бара-бара үләннән тере җан,
кеше барлыкка килгән. Ә хәзер кеше кабат үләнгә әйләнгән. Кабернең баш очында бәләкәч кенә бер хатын бөкрәеп утырган. Үзе сулкылдап елый, аккан күз яшьләре мөгаен табанына барып чыгадыр. Буыла-буыла ул бер үк сүзләрне кабатлый. Түргелләрем сынды, бәйрәм шәмнәрем сүнде, сынды түргелләрем, сүнде бәйрәм шәмнәрем. Бу сугышның тәүге елында ук хәбәрсез гаеп булган Корбангали хатыны Сабура иде. Әле теге вакытта ук Сабура килен булып төшкәч тә, Әсхәт аның хакында Сабура самавар бийеклеге дигән иде. Үзе шундый гына булса да, кулында эш, телендә ут уйнады. Әмма алагаемга эләштит сатып та йөрмәде ул. Сугышның урталарында авылга зур гына бер төркем солдат килгән. Килгән дә боерык булгач кире киткән. Азмыдыр, күпмедер вакыт үткәч, үз вакыты җиткәч, Сабура кешелек дөньясына бер ир бала өстәгән. Күрше күлән шыш-пыш иткән, туган тумача кара орынган, бишә-шәшә сагыз урынына шәйнәгән аны. Сабура кылганны кылып та, аның көненә төшмәгән ахирәтләре дә моңа артын әйләнгән. Тик бер генә кеше бишараның аркасыннан сөеп булай дигән. Көн биргәнгә җим бирер, төкле аягы белән килсен бу дөньяга. Корбангалидән токымсыз калган идең, бергәләп үстерербез әле. Шушы сүзләрне хәбәрсез югалган Корбангалинең әнисе, Сабураның кайнанасы Гөлбәдәр әйткән. Моңа кадәр кайнана белән килен пычакка пычак ук килеп тормаса да, үтә тату да яшәмәгән. Еш кына кайнана көрәк сыраса, килен сәнәк тоттырган, килен кашык шылтыратса, кайнана табак дөбердәткән. Шушы Семен исемле малай Сабура балага атасының исемен биргән. Яраткандыр күрәсең. Тугач та буларны әйтерсең арымлаган да куйган. Гөлбәдәр белән Сабурага әйтеп аңлата алмаслык татулык, гомер буена җитәрлек дуслык килгән. Бала үскән саен килен кайнанасына, кайнанасы килененә гашык була барган. Гөлбәдәр Семенны күтәреп, башта өй алдына чыккан, шуннан күршеләргә кергән, соңрак бөтен авылны бер итеп узган. Атасына нинди охшаган, дип мыскыл итәргә маташучыларны ул кырт кискән. Кемгә охшаса да адәм баласы. Явызлыктан тумаган, мәхәббәттән туган. Гөнаһсыз сабыйдан көлү язык, дигән ул. Шушы Гөлбәдәрне каплаган кара туфрак өстендә хәзер сирәк кенә кызгылт үлән җилферди. Әллә җил тирбәтә, әллә Сабураның күкрәгеннән бөркелеп чыккан хәсрәт сулышы тирбәтә аны. Хатынның яралы күңеленә кагылмас өчен мин аңа күренми чыгар якка киттем. Колагымда исә һаман аның зары яңгырый. Түргелләрем сынды, бәйрәм шәмнәрем сүнде. Нишәнче кат инде таш зиратның тимер капкасы төбендә мин бер картны күрәм. Кеше килеп чыкса, ул башын читкә бора, күзләрен яшерә. Мин дә аның белән йөзгә йөз очрашырга, туктап сүз кушарга, хәтта исәнләшергә дә базмыйм. Адәм күңеле кара урман. Ни генә юганда. Тик кара урманга сораусыз да киреп була. Кеше күңеленә рөхсәтсез кагылу ярамый. Бу юлы карт миннән тайшанмады. Сүнеп барган төссез күзләрен дә читкә алмады. Уң күзенә эре борчак зурлыгы ак салган.
Анысында бөтенләй жан әсәре юк. Икенчесе миңа төбәлде. Нәрсә әйтергә тели ул күз? Юк, әйтми. Саумы агай, хәлләр имин генәме? Дигән булдым. Күңелемне кинәт шом басты. Мин сиңа агай түгел. Берәүгә дә агай да, ата да, бала да түгел мин. Мин үземә үзем. Хәл сорашма миннән. Бер төрле дә хәлем юк минем. Мин албасты. Мин китәргә кузгалдым. Ул лып итеп үлән өстенә утырды. Торып тор әле, сөйләшик, диде карт. Мин әллә кайчан инде шунда күченеп килергә тиеш идем. Ул кулы белән зират эшенә күрсәтте. Ә нигә күчмәдең соң? Сәмигулла кертмей. Каберең якын булмасын ди миңа. Капкадан да җибәрмей. Кайсы Сәмигулла? Әнә теге чакта мин үтергән Сәмигулла. Мин бит аны 2 тапкыр үтердем. Башта ил алдындагы намусын үтердем. Соңыннан үзен. Карт шундый тыныч, гамсыз әңгәмә кыла. Гүя ул миңа вак-төяк күргән белгәннәрен хәбәр итә. Кытыңышарлык. Аның тере күзендә зәгыйф кенә бер ышкын кабынгандай булды. Үзе шак кына калкынып та куйды. Мин яманаты белән заманында тирә-якта дан тоткан карак, ярулламын, дип сөйләп китте ул шул ук зәгыйф тавыш белән. Мин рәнҗеткән адәм, мин түктергән күз яшьләре, минем өскә яуган каһәр бихисап. Усал гына түгел, хәйләкәр дә идем мин. Йөргән җиремдә итәк чабуымны җыеп, эземне адаштырып йөрдем. Сәмигулла карамагындагы акчаны да ишек кайрап сандык ватып алмадым. Һәр йозакка ачкыч яраттым. Акчасын алгач, җиренә җиткереп, йозакларын кире бикләдем. Корку өркөнең ни икәнен белмидем. Бүре йөрәкле идем. Шулай да күңелемә беренче кат шик керде. Сәмигулла зирәк кеше иде. Менә сизенер, минем тамганы таныр сыман тойылды. Чөнки бу минем кулдан гына килерлек эш иде. Шыдамадым. Сәмигуллага самасуд башлангач, куеныма кистән алып мәйданга килдем. Бүтәннәр таяк, чыбык, бау сылтап шәбәләнделәр. Кистән белән башына бер генә суктым. Шунда ук арбадан тәгәрәп шалкан әйләнеп төште. Коралымны яшердем дә читкә чыктым. Мине исәпкә алышы да булмады. Тик барыбер тиз генә китә алмадым. Халык таралганчы мәйет янында калдым. Мәетнең башы күземә аппак булып күренде. Бөтен тәнемне кинәт көзән җыерып алды, хәтта битләрем тартышты. Мин инде зират капкасы төбендә түгел. Әнә теге заманда пожар мәйданы янында көрт башында басып торам. Минем каршыма бер күзенә ак төшкән шалыш битле йонташ адәм килеп басты. Мин аннан тамчы да курыкмыйм. Тамаша бетте, бар, юлыңда бул, дим мин аңа. Ләкин тавышым чыкмый, тыным кысыла. Акырын гына мин гомер юлының тагы бу очына, таш зират янына кайтам. Ярулла арык тубыкларын чәнчеп, тын гына утыра. Башыма зиһен кергәч, мине күп тапкырлар борчыган нәрсә тагы исемә килеп төште. Бу сельсовет рәисе Ташбулатның шул көндәге кылыгы иде. Шул сорауны хәзер картның күзенә терәп бирдем. Ул акчаны сез Ташбулат белән бер булып урладыгызмы?
Yo'q, ул белмәде дә. Акчаны кем урлавы, кая китүе аңа барыбер иде. Ташбулатның монда үз исәбе иде. Ничек кенә булса да Сәмигулладан котылу кирәк иде аңа. Шушы хәлләр килеп чыккач, теге кәрләнең бүресе улады. Самасутка бит ул халыкны эсләтте дә үзе шылды. Сәмигуллада аның ни үше бар иде соң? Ачык кына белмим. Гражданнар сугышы чорында Ташбулат урыс авыллары ягында ниндидер этлекме, явызлыкмы эшләгән ахыры. Сәмигуллага күрәсең шул мәгълүм булгандыр. Иллә мәгәр Сәмигулланың күз карашыннан кыйылып төшә иде. Ә мин курыкмый идем. Бер кемнән дә курыкмый идем. Бары теге Сәмигулла гына күңелемә курку салып, тәвәккәллегемне алып китте. Мин куркакка әйләндем. Шул кичне үк кара айгырымны җиктем дә, өемне, хатынымны, балаларымны ташлап, билгесез якларга карап юл тоттым. 40 елдан соң туган төягемдә туфрак булырмын дип өметләнеп кайттым. 3нче ел инде шунда йөрим. Сәмигулла якында җибәрмей. Кылган җинаятларың өчен башта хөкем үтеп җәза кичер, шуннан кертермен ди. Бик күп җинаятлар кылдым. Бихисап явызлыклар эшләдем. Шуларның берсе эчендә миңа үз вакытында кешеләр дә, Тәңре дә җәза бирмәде. Минем зур җинаятларым бар. Шуларның һәрберсе өчен атап җәза бирегез дип хөкем ияләренә, закон хуҗаларына йөрдем. Кая барсам да тик бер генә җавап алдым. Җинаятларыңның срогы чыккан, гөнаһларың искергән диделәр. Юк, срогы да чыкмаган, искермәгән дә. Мин анысын яхшы беләм. Минем җинаятларым, минем гөнаһларым бит алар. Мин түктергән күз яшьләре, мин кыйган каннар менә монда, күкрәк авызына килеп тыгылган. Ул шунда ук җәһәт сикереп аягүрә басты. Тамак төбеннән гырылдап чыккан үзәк өзгеч тавыш минем колагымны ярып керде. Әй бәндәләр! Дип шашып сөрәнләде карт. Сез үз вакытында, хәтта вакытыннан да алда мөлкәт, мактау, бүләк алып калырга тырышасыз. Жаныгызны фида кыласыз, бахырлар, кымсызлар, исәрләр. Ә сез олы гөнаһларыгыз өчен дә, кече гаепләрегез өчен дә үз вакытында җәза алып калырга тырышыгыз. Сыңлап калмагыз, ашыгыгыз. Сыңласагыз, менә бу тимер капка сезгә кирәк чакта ачылмаячак. Сәмигулла рөхсәт итмәячәк. Ярулла карт нәкъ баягыча лып итеп җиргә утырды. Озын киң күлмәк җиңе белән маңгаен сыпырып алды. Башкача ул миңа игътибар итмәде. Мин үз юлыма киттем. Кышкы бураннар чорында бер көн Ярулла гаеп булган. Бөтен тирә-якны кыдырып эзләгәннәр, таба алмаганнар. Тик яз башында гына күрше авылның зират коймасы буенда кар астыннан картның кара көйгән гәүдәсе килеп чыккан. Аны шунда койма ташына гына күмеп тә куйганнар. Ике хөкем.
Авылда үлем җитем булса, сыбайлы ике малай урамның ике ягыннан һәр үй турында туктала биреп кычкырып уза. Җеназага барыгыз! Җеназага барыгыз! Җеназага барыгыз! Минем өчен иң куркыныч уран шушы. Әйтерсең, ул малайлар тере кешеләрне мәет озатырга түгел, кабергә чакыралар. Чынлабрак уйлап карасаң, шулай килеп чыга да. Вакыты җиткәч, һәр кемне шунда чакыралар, шунда озаталар. Иртәнге иңгер тарылып та бетмәс борын, урам буйлап ран салып, аллы-артлы ике малай сабай чабып узды. Хөкемгә барыгыз! Хөкемгә барыгыз! Хөкемгә барыгыз! Әллә тагы үлем җитем бар инде, Ходаем, дип борчылды шәй урынына җыештырып йөргән кеше инәем. Хөкемгә чакыралар, кеше инәй. Кооператив башлыгы Сәмигулланы хөкем итәләр. Мир акчасын ашаган ди бик күп. Җәмәгать суды булады. Кичә сельсовет Ташбулат яман ачулы иде, дип этенә-төртенә хәбәр салды кеше агаем Сәлих. Сүз сөйли башласа, ул әллә ничек каушап төшә. Каян килгән ул мирга шул кадәр акча? Диде олы инәем. Минем Мортаза агаем бөтенесен дә белә. Ул шунда ук төшендереп бирә. Бөтен җәмәгатькә ургычлар, суқкычлар алырга дип көз көне капка башыннан акча җыйган иделәр бит. Бездән дә алдылар. Әнә шул акча инде. Хей, бахыр. Нәфсе аркасында нинди генә гөнаһларга төшми бәндә, дип пошынды олы инәем. Әтием нигәдер эндәшми әле. Уйлана ул. Йорт эчен шом басты. Баягы хөкемгә барыгыз дигән тавыш тәрәзәдән бәреп керде дә кире чыкмады. Өйдә бүленеп калды. Менә хәзер килеп һәр кемнең колагына бәрелә. Сәмигулланың да акчага күзе кызгач инде, коммунистмын дип йөрүе корысын. Берәүгә дә ышаныч юк булай булгач, дип үртәнде Мортаза агаем. Һәр кемнең бармагы үзенә табан кәкре. Пожар мәйданына икегезнең берегез аяк басасы булмагыз, ишетсен колагыгыз. Сезгә әле кеше хөкем итәргә иртәрәк, диде әтием. Хәтта бармак янап куйды. Аның абыемнарга булай каты эндәшкәне юк иде. Ул шунда ук йомшара төште. Миңа күк алашаны җигеп куйыгыз. Тимофейларга барып кайтам. Сез бердә булмаса куянга чыгып керегез. Әнә кырпак кына карда явып киткән. Әтиемнең бармак янап сөйләшүенә абыемнар бер-берсенә карашып аптырап калдылар. Ярый әти, куянга чыгарбыз, диде Мортаза абыем турсая биреп. Олы ирләр һәр берсе үз юлына китте. Бираздан баягы малайлар янә сөрәнләп узды. Хөкемгә барыгыз, пожар мәйданына! Хөкемгә барыгыз, пожар мәйданына! Күп тамаша күргәнем бар минем. Ул томанлы картинка дисеңме, ягъни кино. Ул кәмит дисеңме, ул бәйге дисеңме, күрмәгән нәрсәм юк. Ә менә хөкем дигәнен күргәнем юк. Карарга кирәк моны. Пожар мәйданы мәчет урамының иң калку җирендә. Мәйданга исәпсез-хисапсыз халык җыелган. Күбесе сакаллы мыеклы агайлар, бабайлар. Без, вак малайлар, урамның аргы ягындагы биек көрт башына менеп бастык. Безнең кебекләрне мәйданга кертмиләр, куып җибәреп торалар. Бала чаганы ары куыгыз, эзләре булмасын, дип шәрелдәде бер бабай. Карасыннар, күрсеннәр, фәһем булыр,
диде бүртенгән битле юан әдәм. Гыйбрәт алсыннар, дип өстәде икенчесе. Сабыйларны кайтарып җибәрегез. Кәмит куймыйларла монда. Ниндирәк кәмит булыр да әле? Күр дә тор менә. Торган сайын халык ныграк кайнаша, мәйдан ныграк гөжли. Шыгыр-шыгыр басып, түбән ыштан сельсовет Ташбулат белән янә 2 ят кеше килде. Ташбулат ул бәләкәч кенә буйлы. Озын кара тунының шабулары җиргә тиеп кала. Агасыннан фәлән калган тундыр күрәсең. Ул килеп җиткәч, халык тынып калды. Я, ни кылабыз, җәмәгать? Диде Ташбулат беркемгә дә карамый калкына биреп. Карак сезнең алда, хөкем сезнең кулда, ил агалары. Халык алай-булай иткәләгәнче, сельсовет Ташбулат каршысына имәндәй таза шибәр Мәрәхим килеп басты. Бу кеше безнең урамда, түбән ышта тора. Атасы аны яп-яшь кенә көе Ильяс мәзиннең тол бишәсенә көчләп иләндергән, дөресрәге йортка керткән. Кичләрен өй алдына чыгып, Мәрәхим гармунын тартып җибәрсә, бөтен авыл хайран калып тыңлый. Моңая бишаракаең, диде берчак олы инәем. Нишәмә ел инде, ә күңеле һаман урынына утыра алмый. Кемнедер эзләп адашып йөри. Заяга үтә җиләк кебек чаклары. Шибәр кеше, моңлы кеше бәхетсез була дигәннәре хактыр ахырсы. Аның керфекләре шундый озын. Озын керфекле кеше җитмәсә кыска гомерле була имеш. Шуңадыр инде күрәсең, Шибәр Мәрәхимне бөтен әдәм кызгана, якын күрә. Менә әле дә ул уклау озынлыгы гына Ташбулат алдына килеп басты. Кырдаш, диде ул тыныч кына. Сәмигулланың гаебе зур. Кая китсә дә ил мөлкәте аның кулыннан киткән. Тияр җәзасын алырга тиеш. Мәгәр аны гадел хөкем кулына, дәүләт кулына тапшырырга кирәк. Ташбулат кинәт шашып китте. Аның түп тегәрәк күзләре халыкка төбәлде. Дәүләткә бирергә. Дәүләт малын урламаганла ул. Сезнекен, җәмәгатьнекен урлаган. Сезнең хәләл малны ашаган. Жаны да, тәне дә аның сезнең кулда җәмәгать. Дөрес әйтәмме? Дөрес, дөрес, дип кабатлады ялпы. Ягъни халык төркеме. Ашаганын кыстырырга кирәк убырның, дип акырды баягы бүртенгән битле юан әдәм. Җитмәсә коммун булып, әдәм кытыртып йөрде иблис. Тәмух кисәве. Кая ул? Нәрсә көтәбез? Дип шашынды кемдер. Халык алдына чыгарыгыз, җавап бирсен, диде икенчесе. Халык төркеме инде ярсуның шигеннән ашты. Шул чак Ташбулат әмер бирде. Әй, пүнәтәйләр, монда китерегез каракны. Матур башын түбән иеп, Мәрәхим кайтып китте. Бераз баргач ул әйләнеп карады, ләкин тукталмады. Сәмигулланы каравыл өеннән алып чыктылар. Аның өстендә кыска каптыр тун, аягында аппак тула оек белән аппак чабата. Нишләптер башында бүрке юк. Кара бөдрә чәче яртылаш маңгайына төшеп тора. Йөзе көл кебек. Ике кулын артка тартып бәйләгәннәр, артып калган аркан өчен бер кеше тотып бара. Ул карак белән янәшә атлый. Базарга сатарга илткән сыер малын нәк әнә шулай җитәкләп алалар. Менә монда биек урынга бастырыгыз, бөтен галәм күреп торсын, дип боерды Ташбулат. Ул яртылаш кар астында калган арба күрсәтте.
Сәмиғулланы шунда мендерделәр. Мәйдан тып-тын булып калды. Хәтта аяк астындагы кар да шыгырдаудан туктады. Һавада сирәк кенә җилбәзәк кар бөртекләре тирбәлә. Алар бүтән җиргә төшми дә кебек. Бары тотканның кара чәченә генә куна. Әгәр озак кына шулай торса, аның иелгән башы чалга әйләнәчәк. Сәмиғулланың сул ягында яракта, сельсовет кыегында җилфердәгән кызыл флаг күренә. Бер караганда алар икесе янәшә тора сыман. Кеше кымшанмый. Флаг талпына. Кайдадыр ашкына. Икесенең дә артында күгелҗем күк чите. Күз күрмәгән, колак ишетмәгән хәл бу җәмәгать! Дип шыелдады кинәт баягы шәрелдек тавышлы карт. Илгә оят, җиргә оят, дингә оят! Һәммәбезгә оят китерде бу кара йөрәк! Ул кулларын шәбәләндереп Сәмиғулла ягына селтәде. Аңа башка тавышлар кушылды. Сабыйларыбыз авызыннан ризык үзеп җыйган тиеннәребезне кайда типтереп, кайда исраф иттең, бәдбәхет? Җавап бир! Хәләл кешебезне сарыф итеп тапканнарыбыз бугазыңа тыгылсын, мәлгун! Түләсен! Мирныкын мирга түләсен! Безнең тир хакын каны белән түләсен! Каны белән! Дип ярсыды берәү. Карак акрын гына башын күтәрде. Мәйдан өстенә күз йөртеп чыкты. Тавышлар азлап кими, тына барды. Сәмиғулла башын югарыга чөеп, 2 тапкыр йөткереп алды. Авылдашлар, диде ул калтыраган тынык тавыш белән. Сезнең алда гаебем зур. Җәмәгать мөлкәте минем кулда иде, минем кулдан юк булды. Әмма мин сукыр бер тиененә дә тимәдем. Ничек инде тимәдең? Аякланды микәнни ул акча? Урлаганнар. Кәнсәдәге тимер сандыкка ачкыч яратып урлаганнар. Кайчан алганнар? Ачык кына белмим. Ялган! Алдаша! Теге дөньяда акланырсың. Каралышы кая булган? Мин урлашмадым, агайыны. Шулай да гаеп миндә. Гомер буе эшләп түләрмен. Бетең беләнме, зимагур? Моңа кадәр дөнья көтеп, бер кыршаңгы тайың да булмаганны. Каны белән түләсен! Дип кабатлады бая ук кан сыраган тавыш. Халык янә шашып китте. Самасут ясарга кирәк, самасут! Бүтәннәргә сабак булсын! Аяк кулын сугып сындырырга кирәк. Самасут! Самасут! Инде акны караны күрмәс шиккә җиткән кешеләр, кайсы йодрык йомарлап, кайсы таяк селтәп, кайсы күсәк күтәреп арбага табан ябырылды. Шул чак Йомры Талип әллә кайдан килеп чыкты да үтә җитез сикереп арбага менеп басты. Җәмәгать! Дип кычкырды ул, бөтен мәйданны яңгыратып. Мин бу кешене тумышыннан беләм, ата-анасын, нәсел ыруын беләм. Хәрәмләшә торган заттан түгел ул. Күрә торып, кеше хакына кермәс. Хилаф эш эшлисез аксакаллар, дуамал кылык кыласыз яшь җилкенчәк. Әгәр сез 100 кеше бер булып шушы гаепсез, бер таянычсыз җан иясен һәлак итсәгез, һәр кайсыгыз 100 кеше үтергән булып чыгачак, һәр кайсыгызның өстенә 100 язык төшәчәк. Иман хакында уйланыгыз, җәмәгать. Мин аны менә мондый чагыннан беләм. Күңелем сизә, гаепсез ул. Акылыгызны җуймагыз, җәмәгать. Ташбулат. Син ил башы кеше. Тай халыкны, әйт халыкка.
Тимәсеннәр Сәмигуллага. Аның алма кебек 2 баласы бар, йөгереп кенә йөриләр. Ятим иттермә шул балаларны. Әйт, Ташбулат, әйт ил агаларына. Урлаганда миннән сорамаган. Үз җәзасын үзе күтәрсен. Җәмәгать, хөкем әйткәнемчә сезнең кулда. Диде дә Ташбулат, тун чабуына урала-урала китеп барды. Җәмәгать яман шаулашырга, кычкырышырга, гөжләргә тотынды. Талип яна нәрсәдер сөйләде бугай. Аны бүтәнчә тыңламадылар. Ләкин ул арбадан төшмәде. Сәмигуллага ныгырак сыена бирде. Ялганчының гуахы янында. Төш аннан, йолкыш. Урлаганны 2 бүлештегезмени? Сугын тирәсендә йөргән эт. Сиңа да тамдымыни? Талип кинәт читкә тайшанды. Тузып беткән шикмәненең чабуларын әйләндереп, биленә кадәр күтәрде дә, ямау өстенә ямау салынган ыштанын күрсәтте. Менә, тамды. Асыл заттан гына шукта итеп киенеп алдым. Әнә, аның аягында да өр-яңа чабата. Талип шикмән чабуларын һаман төшерми. Сәмигулла бөтенләй битараф кыяфәттә баскан да каткан. Аның башын ап-пак шал каплаган. Берәм-берәм генә төшкән кар бөртекләре ни арада аның кара бөдрәсен шулай сырып өлгерде икән. Кинәт Талип 2 кулын алга сузып, яшь аралаш ялварырга тотынды. Адәмнән уялмасагыз, Худайдан куркыгыз, җәмәгать! Җәзаламагыз Сәмигулланы. Югыйсә бөтен авылыбызга каза килер. Алла сугар! Кансызлыгы белән яманаты чыккан, кытырган эт җыючы Ислай җенләнеп килде дә, Алла менә шулай сугар! Дип үкереп, юан гына имән казык белән Талипка кизәнеп сукты. Талип арбадан очып төште. Аның шүпрәк колакчынлы мескен бүреге тәгәрәп китте. Көзге кебек йылтырап торган как баш килеп чыкты ул бүрек ишеннән. Тазы да юк, мөгезе дә юк. Шәше генә кыйылган, ни бары шул. Ислайның күсәге ахыры аның шигәсенә туры килде. Сул яңагы буйлап кан агып төште дә кар өстенә тамды. 1 тамды, 2 тамды, 3 тамды. Талип башын күтәрде. Аннан акрын гына торып тезләнде. Адәм каны күргәч, Ислай отырып китте. Ул күсәген тагы да ныграк селтәп, Сәмигуллага ташланды. Шул вакыт бөтен җәмәгать арбаны сырып алды. Мин шытырдатып күзләремне йомдым. Тик колагым гына акылыннан шашкан җәмәгатьнең үкерүен ишетә. Бираздан үкерү дә тынды. Күзләремне ачтым. Арба буш иде. Аның турында еракта, сельсовет түбәсендә байрак кына моңсу тирбәлә. Кешеләр мәйданнан чыгып, таралыша башлады. Арба янында Сәмигулланың бөкрәйгән гәүдәсе ята. Аның бөтен йөзен кан каплаган. Башы турында ак карны кызыл кан өңеп кергән. Сәмигулла янында кәпәшсез Талип тезләнеп утырган да, аның кар сарган башын сыйпый. Ул сыйпый, кар төшми. Аның сайын чәчләреннән ныграк ябыша бара. Нинди кар икән ул? Мин гомеремдә беренче тапкыр ак кар өстендә кызыл кан, кеше каны күрдем. Башта тамды ул, аннан акты. Акты да карны көйдереп җиргә үтте. Ул акрын гына туфракка сеңәчәк. Мин монысын яхшы беләм. Олы инәем әйтә, төтен һавада эри, дым туфракка сеңә. Жан күккә оча, тән
гүргә керә, ди. Сәмиғулланың да жаны бу сәгатьтә байтак юл алгандыр инде. Әмма ул чакта мин шем кара чәчнең күз ачып йомган арада шап-шалга әйләнүен белми идем әле. Тамаша бетте, бар малай, өеңә кайт, диде берәү. Мин башымны күтәрдем. Минем алда бер күзенә борчак хәтле ак төшкән шикәтсез йонташ әдәм басып тора иде. Аның кашлары да, танавы да, авызы да бер якка чалышайган. Аңа карагач минем дә йөзем кыйшая башлагандай булды. Мин артка да әйләнеп карамый торып йөгердем. Төшеңә кермәсен бу нишана. Төшемә кермәде ул. Мине кызганды. Ләкин мин аны өнемдә тагы бер тапкыр күрдем. Күп учаклар янып сүнгәч, күп гомерләр күкрәп тынгач, очраштык без аның белән. Мәзәк өчен генә. Әллә Салиха да тәмәкегә салышты инде, мортазасы җитмәгән, дип сукранды олы инәем кичкә каршы. Өйдә бөтенләй шарпа тормас булды. Ул шарпаның кая киткәнен бер мин генә беләм. Янә шәйхәттар белә. Аларның мунчасында кәрт уйнап, мин көненә 2-шәр, хәтта 3-шәр кап шарпа оттырам. Кытым юк минем. Шул аркада белеп биттем. Әмма өметне өзмим. Бер килмәсә фарт, бер килер. Ул чагында мин шәйхәттарга оттырган бөтен мөлкәтемне кире кайтарып алачакмын. 7 тиен бакыр акча, 4 мылтык гильзасы, 2 булавка, мөхтәр җизнән биргән сөяк саплы пәке, бихисап кап шарпы, әлегесе көндә шәйхәттарның кымагай кесәсендә тоткынлыкта ята. Хәләл хәзинәмне коткарып кына калмый, тегенең үзен муеннан бурычка батырмасаммы? Безнең капкага да сәмрук кош кунар әле. Күр дә тор менә. Инде төшемә дә керде. Кәрткә салыр бүтән рәте калмагач, шәйхәттар берәм-берәм йолкып, башындагы һәммә чәчен миңа оттырып бетте имеш. Йолкынган һәр төк чәч алтын кылга әйләнә бара. Тот та бау иш. Тегенең йылтыр башы тургай йомыркасы төсле сипкелле имеш. Такыр башын сыйпап алды да шәйхәттар елап җибәрде. Чәчемне генә кайтарып бир. Моннан ары тамчы да хәрәмләшмәм. Ышанмасаң менә таш ашап ант итәм, диде дә шытыр-шытыр кимереп мунча ташын ашарга кереште. Күп ашады, бетерә язды. Бик эреләре генә торып калды. Мин дә ахмак түгел, йыгылып ук төшмәдем. Өндә сөйләшербез, дип кенә җибәрдем. Ярар, ул да азрак газаплансын әле. Бу төшемне мин үткән төндә күргән идем. Ә бүген ул 3 каптырмамны, 2 кармагымны, актыккы капшырпымны отып алды. Хәерчелекнең инде шигенә җитеп кайтып керсәм, олы инәем ак эт бәләсен кара эткә салап тора. Салих агаем тәмәке тартмый ул, олы инәем,
дип тегенең арасына кердем. Ничек инде үз гаебемне күрәләтә кеше өстенә аударыйм? Көннең көнендә кая буласың шул чаклы шарпа? Әллә инде. Хәзер бит шарпаны бик алама чыгара башладылар. Эшне сызасың, берсе кабына. Шуңа күрә бәрәкәте юк, дип мин кешедән ишеткән сүзне әйткән булдым. Олы инәем елмаеп куйды. Син әҗәлгә дә сәбәп табарсың ла ул, Синнай. Бар, караңгы төшкәләгәнче лавкага барып кайт. Бик ирендерсә дә, олы инәемнең сүзен ягып булмый. Мин бит аның иң төп таянышы. Әтием белән кеше инәем бөтен вак балаларны төяп, Сайран авылына Гайникамал апамнарга кунакка китте. Агайымнар әле урман эшеннән кайтмаган. Өйдә ул да, мин генә. Кыба сыер бүген таңда йөри. Төнен бозаулый итә калса, фонарь кабызып чыгарлык та шарпы юк. Көннәр әнә нинди зәһәр. Бозавын тоңдырып куймасак инде. Буларны олы инәем минем өчен сөйли. Мин башкарачак йомышның үтә зур икәнлеген төшендерә. Кыба сыер дигәне безнең абзарда минем иң яраткан малым. Юаш ул, тыңлаучан, илгәзәк. Көтүдән адашып яки курадан китеп, һич браматта йөрмәс. Ике күзен мөлдерәтеп бер караса, кыеласың да төшәсең. Сиңа әйтер әллә нинди акыллы сүзләре бар кебек аның. Кайчак мин аны олы инәемә охшатып куям. Тик телегенә юк дим. Олы инәем ушыма 3 тиен бакыр акча салды. Бияләең эчендә учлап кына бар. Тик теге Сагыйдулла кебек булма, диде. Лавка бездән ерак. Аны кооператив дип тә йөртәләр. Кала урамы белән 3 әтәч урамы пышмагында ул. Аңа барганда сәлмәй чыкыры аша үтәргә кирәк. Элегрәк шүрләтә иде дә, хәзер чыкырына истә китми. Ул лавкада Күркә Мәүлетбай белән әтәч Сафуан агай сату итә. Кушаматлары үзләренә бик таман килеп тора. Икесе дә кәпрәергә, кешене мыскыл итәргә бик шәпләр. Бакыр тәңкәне ушлаган көе йөгерә бирәм. Үзем теге Сагыйдулла мәзәген уйлап, эшемнән көлеп барам. Менә бер пешмәгән, димен. Безнең түбән күрше Сагыйдулланың маҗарасы көлеп туймаслык шул. Югары очлыгы Зөләйха җиңги Сагыйдуллага бишмәт тегә икән. Әнисе моның ушына 3 тыйма салган да, «Мә, тиз үк җиңгәңә илтеп бир, көпеңә тагар», дигән. Сагыйдулла ушын йомып, йомышын йомышларга йөгергән. Юл уңайында малайлар белән ат тизәге тибеп уйнаган бу, Гариф тавында чана шуган, аннан эт талаштырган җирдә торган, тик кичкә табан гына Зөләйха җиңгигә барып җиткән. Килеп җиткәч тә йодрыгын ачып, җиңгигә сузган. «Җиңги, менә сиңа 3 тыйма», дип сөрәнләгән. Баксаң, ушында 1 тыйма да юк икән. Сагыйдулла хәзер җиткән егет инде. Аның малай чагында әйткән үтемле, тапкыр сүзен безнең авыл халкы әле булса онытмый. Эш көткәнчә барып чыкмаса, яки нияткә ирешелмәсә, һаман кабатлый бирәләр. «Менә сиңа 3 тыйма», диләр. Лавкага йөрергә мин элек ярата идем. Әнә шул көннән соң биздем. Аның нигез буенда әле булса берәдәк микәй укшып ятасыман. Бөтенесе дә шул бәхәс аркасында инде. Безнең типтәр үлеп бәхәс ярата. Яше карты, бала чагасы, бишә шәшәсе, хәтта килен киләмәсе бәхәс дисәң, каплана да китә.
Җирән мыек кодабыз Хисмәтулланы әйтеп торасы да юк. Аның әңгәмәсе әле алда булыр. Әнә бездән 4 үй аша Гайша белән Гөлширә исемле 2 килендәш тора. Үткән атнада шулар бәхәсләшкән. Бер тавыктан. Гөлширә әйтә икән: "Сакбай Минзифа карчыкның кигән ыштанын салдырып алыйммы?" ди икән. Гайшасы өсләтә бирә ди. "Булдыра алмыйсың." Тегесе һаман: "Булдырам" ди. Монысы ытыры кытыртып: "Юк, юк, юк" ди икән. Икесе дә берәр тавык тотып, аягын бәйләп ташлаганнар. Минзифа карчык дигәнең бәләкәч кенә алачыкта гомер итеп яткан ятим бер әби. Үзе фәкыйр, үзе бик игелекле. Гөлширә килгән дә әбигә булай дигән. Гайшасы тәрәзәдән күзәтеп тора икән. "Әбекәем, бөтен ышанычым синдә генә. Агайымнар Кара Якубтан кунакка чакырып пар ат җибәргән. Кешелеккә кияргә бер генә ыштаным да калмаган. Арурак берәр ыштаныңны биреп торчы." Минзифа карчык шунда ук сандыгын актарырга керешкән. Гөлширәгә тегесе ошамый, монысы ярамый имеш. Аптырагач әби әйткән: "Алайса, киленкәем, менә өстемдәгесен килештермәссеңме икән? Кичә генә кигән идем. Ямавы фәләне дә юк." Гөлширә монысын әлбәттә ошаткан. Шул күлмәк ыштаны белән генә 2 катлы булган әби куана-куана салып биргән. Юкка гына Гөлширәне йылан аягын кискән димиләр шул. Ифрат усал, хәйләкәр нәрсә. Ә менә Микәй бөтенләй хәйләсез бер җан иясе. Аның каян килеп, кая киткәнен һич кем белми. Йөри шунда тирә-якны кыдырып. Безнең авылга ул базар көндә генә килеп чыга. Бирсәләр ашый, кусалар китә. Зыяны да, файдасы да юк. "Нәрсә берәр җирдә төпләнеп кенә эшләмисең, Микәй?" дисәләр, ул болай җаваплый: "Эшләп карадым инде, миңа эш чыдамый", ди. Тиле Габбасны ирештергән шикелле, Микәйне бала-чага үчекләми, артыннан таш ыргытып та калмый. Кай вакыт аны сырып алып, авызы белән музыкан уйнаттырабыз. Иреннәрен дерелдәтеп, шундый уйный ул музыканны. Гармунчы Мәрәхимең бер читтә торсын. Көйегенә безнеңчә түгел. Әллә Мариша, әллә керәшенчә, шулай да моңлы, эшләрне өздергеч. Микәй үзе дә адашып йөргән бер ят җыр шикелле. Үзе моңлы, үзе безнеке түгел. Үткән базар көн кеше инәем мине сабын алырга җибәрде. Лавкада халык байтак иде. Шагыр-шыгыр басып, Микәй килеп керде. Туңып беткән, сирәк кенә мыегына боз каткан. Микәй! Юл бирегез Микәйгә!" дип гылдырдады күркә Мәүлид бай. "Товар кирәкме, бай абзый?" "Эй, Мәүлид бай, намусың түрдә, оятың гүрдә булгыры", дип кеткелдәп куйды Микәй. "Нидән шулай көләсең, Микәй?" дип бу юлы әтәч Сафуан сүз катты. "Үземнән, миннән дә мәзәгәрәк әдәм бармыни? Аласы товарым алынган, сарайларым салынган, менә күрәсең, үзем керәшен, эшкәнем кәрәшин." Микәй тагы нәрсәләрдер тезмәкче иде, Мәүлид бай тиз үк эләктереп алды. "Ә син, Микәй, чынлап та кәрәшин эш аласыңмы?" "Минме? Кәрәшинме? Әллә, белмим." Шушы мәлдә лавка эше гөш килде. Берсеннән берсе уздырып,
Түрлі тауышлар илерді. Болдыр алмай ул! Хей, хәленнән килмей! Нишләп хәленнән килмәсен ди? Ир асылының. Үзе шундый гына булса да, эше тулы гайрат аның. Уйыгыз бушны. Микәй булдыра торган эш түгел бу. Булдырса, миннән 20 тиен көмеш. Дип, Мәүлетбай тәңкә шиде дә ушы белән тотып алды. Миннән дә 20 тиен. Сафуан көмеш акчаны бармак очлары белән шеметеп тотып, тегеләй булай әйләндереп куйды. Буларга бүтәннәр дә кушылды. Миннән 10 тиен, 5 тиен, 3 тиен. Кешегә ияреп мин дә 2 тиен дип кычкыра яздым. Шак-шак кына тыелып калдым. Юк исә сабынның бер чите ару гына кителә иде. Исәррәк булса да, Микәй акчаның нәрсә икәнен белә ахрысы. Мул гына төшәчәк бит. Икеләнебрәк ул тагы кабатлады. Минме? Кәрәшинме? Күпме эшәргә кирәк соң аны? Җәмәгать, җыемны менә монда салыгыз, дип берәү колакчанын шиште. Танымыйм, шит авыл кешесе бугай. Батыр өлеше шушы колакчында булыр. Әллә тәвәккәлләргәме икән? Диде Микәй үз-үзенә. Күпмерәк эшәргә соң? Әнә бер кружка җиткән, дип билгеләде күркә Мәүлетбай. Мишкә өстендә тора ул калай кружка. Бер шешә сыйышлы булыр. Шушы мәл әлеге колакчынга көмеш катыш бакыр тәңкә шыңлап сикерешә башлады. Минем күңелемне кинәт ниндидер хәүеф басты. Әйтерсең, әле акча шылтырамый, ә Микәйнең башына шыңлатып бакыр табак белән сугалар. Мин беләм инде, кәрәшиннең бер тамчысын йотуы да әҗәл. Без аулак калсак, авызга кәрәшин уртлыйбыз да, аны янган шырпыга бөркеп, ялкын чыгарып уйныйбыз. Шул чак ялгыш йотып җибәрсәң, эшләрең актарылгандай була. Колакчын хуҗасы колакчынын туктаусыз селкетеп, акча шылтырата. Башка шылт иткән нәрсә юк. Бары тәңкәләр генә шыңлый. Алай бик кыстагач ни? Акча өчен түгел, сүзегезне йыкмас өчен генә Худайга тапшырам. Эшемнән җаным чыгып качмас әле. Качса тагы кыйыгыз. Кыйдылар. Микәй күзен йомды да, тын алмый бер кружка кәрәшинне эчеп бетерде. Нигә күзен йомды икән? Бу бәхәснең нәрсәсе кызык булуын мин шул чакта да аннан соң да аңламадым. Тик исәр Микәйнең ни өчен күзләрен йомуын менә бара торгач төшендем. Ул мөгаен акыллы кешеләрнең ыржайган ахмак йөзләрен, әшәке кыяфәтләрен күрергә теләмәгәндер. Ни генә әйтмә, моннан арыда шул кешеләр арасында яшәргә кирәк бит. Менә шундый арзан, мәгънәсез кәеф сафаларны вак акчага сатып алып, рәхәт чиккәннәрне бу гомердә байтак күрергә туры килде. Ә бит берәү дә, мин үзем дә туктагыз дип дөнья ярып кычкырмады. Кычкырмый да. Акчасы түләнгән янәсе. Афарин, Микәй, акчаны көрәп алдың, дип әлеге агай колакчын төбендәге акчаларны тырнап учына җыйды да Микәйгә сузды. Теге баш чайкады. Берәүгә дә игътибар итми, лавкадан чыгып ук китте. Вәтәй! Акчадан туйган әдәмдә булыр икән, дип аптырады күркә Мәүлетбай. Вәтәй!
Аштан койрык шәнешсә, килеп алыр әле. Мә, Сафуан, син дә торып торсын. Шит авыл кешесе иганәне лавкачыга тапшырды. Колакчының каккалап башына киде. Янәсе күрегез, сукыр бер тиене дә калмады димәкче була. Мин лавкада байтак юандым. Шират тими торды. Йомышымны йомышлап урамга чыкканда, Микәй нигез буенда кар өстендә капланып ята иде. Әллә үксеп елый, әллә укшый. Мин янында байтак басып тордым. Микәй, Микәй агай, дип елардай булып чакырып карадым. Ул эндәшмәде. Ә бит иреннәрен калтыратып, ничегрәк музыкан уйный ул. Хәзер йөзтүбән ята. Әллә укшый, әллә ашынып елый. 40 ямаулы шикмәне аркасына сыдырылып менгән. Ыштан төбе лышма юеш. Күрәсең, баягы кәрәшин юлны үзенә тиз тапкан. Эй, кафер! Бугазына җиткәнче тыгынмаса тагы. Ту! Дип бер әбит тыкырынып үтте. Дөнья кырткычлар, шайтан кыллары. Сиңа ни калган тагы? Дип миңа да җикернеп алды. Эт касагын иснәп торасың. Бар, иңә кайт. Микәйнең газаплары өчен мин өстемә үзем күтәрә алмастай гаеп йөкләп кайтып киттем. Бу үткән базар көн булды. Бүген тагы шул лавкага китеп барам. Сәлмәй чокырына җиткәндә, көн иңгергә авыша башлады. Кинәт шомланып куйдым. Шомланырсың да шул. Менә бу күпер астында бит җен-пәри мыжгып тора. Ярый юашлар әле, берәүгә дә тигәннәре юк. Мин лавкага килеп җиткәндә, Күркәм Мәүлетбай белән әтәч Сафуан ишеккә йозак салып тора иде. Тар алдымда төштем. Бетте булай булгач. Агайлар, дип ялвардым мин. Зинһар өчен бикләми торыгыз. Олы инәем шарпы алып кайтырга кушкан иде. Агайлар. Бикләдек шул инде. Ана, күрәсеңме? Әтәч Сафуан төнбөек яфрагы зурлыгы йозакка күрсәтте. Күрәмле, шарпа бик кирәк иде шул. Олы инәем кушты. Дөм караңгыда утырабыз югыйсә, дип шаштырдым. Кыба сыерны да кыстыра язган идем, әмма тыелдым. Көлкегә алулары бар. Бу икәүдә иман ягы шамалы. Шулай да Мәүлетбай ишек янынан китәргә ашыкмады. Син кем малайсың әле? Дигән булды. Күрәләтә башын этлеккә салып. Беләсең дә инде, Нурсафа малайы, олы инәемнең улы. Әллә Сафуан бу егеткә шырпы бирәбезме? Хакын әйбәт түләсә. Түләрмен,
әйбәт түләрмен, менә акча. Бияләйемне селкеп қойдым. Акча гына җитмәй, һөнәр дә күрсәтергә кирәк. Нинди һөнәр? Бар шундый тылсымлы бер һөнәр. Әнә теге мишкәгә басып, җилпенә 3 тапкыр «Тырыйк! Тырыйк! Тырыйк!» дип кычкырсаң, лавка ишеге үзеннән үзе ачыла да китә, дип авыз ярды кызыл бүксәле күркә. Аның ияге шулай миңа бүксә булып күренде. Кинәт тыным кысылды. Минем кендек, рукавказ дигән үз кушаматларымнан тыш, торна дигән ыру кушаматыбыз бар. Менә кая төзи Мәүлид бай үзенең агулы угын. Кендеген әйтсәләр дә, шигәгә шүкеш белән суккан кебек була. Торнасын ишетү әҗәлдән дә яман. Тегесен атап үземне хур итсәләр, монысын атап бөтен ырыумны мәсхәрәгә калдыралар. Юк, әйтмим. Үтерсәгез дә әйтмим. Алайса, шырпы да юк. Утыра бир, әйдә, дөм караңгыда. Нәк шул мәл Коба сыерның боек күзләре миңа төбәлде. Бүген таңда китерәм, ди ул гүя. Бозауымны туңдырсаң, нишләрбез? Агайлар, дидем, үземне шартлатып сындырдым. Минем үз кушаматым бар. Миңа кендек дип исем атыйлар. Алайса, шуны гына әйтим дә, теләсәгез 4 тапкыр. Мәүлид бай якында килми. Кендектә булган икән кушамат. Оятсыз нәрсә, хәтта минем кушаматымны кимсетә. Син безгә шанын, ата-бабадан калганын давай, ди. Мин икеләнә башладым. Коба сыер хәзер миңа моңаеп карауына түгел, ялварып мөгри дә имеш. Тавышы җанымны үтә. Аның былтыргы бызавы үзе төсле үк хайран сылу иде. Алгы бәкәлләре аппак иде. Тик гомерсез булды. Ниндидер ярамаган үлән ашап, күбене бүлде. Коба сыерыбыз шул хәсрәтеннән һаман айный алмый йөри. Бу бызавы, бәлки, юаныш китерер дип торабыз, имин генә котылса. Нәрсә? Шарпа кирәкмәс булдымыни? Кирәк. Мин бастырып куелган зур мишкә карына килдем. Үзем генә менәрлек түгел, биек. Мендерегез, дип боердым. Әтәч Сафуан мине мишкә өстенә бастырды. Менә хәзер шунда торган көе, 2 кулыңны җилпеп, бер Мәүлид байга, бер Сафуанга төбәп, «Гылдыр-гылдыр кикерикүк! Гылдыр-гылдыр кикерикүк!» дип 100 тапкыр, юк, 1000 тапкыр кычкырырга иде. Ниндидер мәлдә тел ұшымнан ышкына да язып калды. Тайдым. Тирә-якка карап алдым. Үткән-сүткән күренмәй. Я Ходай, ни көннәргә төшәм мин. Тәүдә канатларымны җилпеп тордым, бик озак җилпедем. Шуннан суза биреп, ачык итеп, «Тырыйк! Тырыйк! Тырыйк!» дип кычкырдым. Торнага охшатып, җиренә җиткереп кычкырдым. 3 кенә түгел, 5 тапкыр, 10 тапкыр, 20 тапкыр кабатладым. Үземә үш итеп кабатладым, янә тегеләргә үш итеп кабатладым. Торган сайын шәмем, гарлыгым артты. Тәмам ярсыдым. Инде үземне тыя алмый кычкырам. «Тырыйк! Тырыйк! Мәгез! Бугазыгыз тыгылсын!» дип каһарлым үзләрен ишемнән.
Я, булды инде, булды. Җитәр, төш. Диде Мәүлид бай нигәдер йомшарып. Мин бераз һавага муен сузып тордым да, канатларымны киң җәеп, җиргә сикердем. Торна булгач, ахырынача торна булып калырга, хурлыкка бер баткач, муеннан батарга кирәк, гомергә онытылмаслык итеп. Сафуан ишекнең биген ачты. Эчкә кергәч, Мәүлид бай шәм кабызды. Күпме кирәк? Дип сорады Күркә. 3 тиенгә, беткәнче, менә. Мин бияләй эшеннән кулымны китереп чыгардым. Учым буш иде. Икенче бияләйемне дә салдым. Юк. Бияләйләремне селкеп тә карадым. Юк. Бердән бер шалбар кесәмнең төбен әйләндереп чыгардым. Юк. Шушы учымда гына иде. 3 тиен бакыр иде. Менә сиңа 3 тиемә, дип кыткылдады әтәч Сафуан. Мәүлид бай аның көлүенә кушылмады. Хәтта мине юаткандай итте. Мишкә тирәсендә төшкәндер. Иртәгә табып алырбыз әле. Менә сиңа 3 тиенлек шарпа. Дип миңа ничәдер кап сузды. Мин санап тормадым. Аларны шалбар кесәмә тутырдым. Үзем һаман тулыша киләм. Менә шартлыйм бит инде. Ишеккә барып җитә алмадым, кычкырып елап җибәрдем. Ялама, исәр. Югалса, синеке түгел, безнеке югалды бит, дип калды Мәүлид бай. Чыгып йөгердем. Эх, Сездә акча кайгысы, миндә намус кайгысы. 3 тиенлек шарпы өчен карт атамның, әтиемнең, бөтен ырыумның яманатын саттым мин. Намусны хаҗәткә алыштырдым. Шул аркада үзем белдем, юкка чыктым. Менә ни өчен елыйм мин. Кайтыр юлымда бу хурлыкка төшүемнең сәбәпләрен берәм-берәм барлап чыктым. Иң тәүдә әлбәттә Күркә Мәүлид бай белән әтәч Сафуанга килеп төртелдем. Әшәке нәрсәләр. Аннары уенда хәрәмчәл шәйхаттарга сугылдым. Хәрәмләшкән өчен генә ота ул. Янә Кыба сыерны гаепләдем. Шушындый көндә бузауларга җыенмаса тагы, олы инәем дә инде. Иртәгә чаклы күршедән генә берәр кап үтешкә алып торып булмыйдыр шул. Кич йөзендә мине җибәрмәсә. 3 тиен бакырын әйтер идем, куйган урынында тормый. Әгәр алтын булса, ниләр кыланыр иде икән? Бөтенесендә әдәп хөкеменә тарттырдым. Ләкин бар бәләнең башы да, азагы да булган үземә тел тидерү, ул чак башыма да кермәде. Хәзер килеп үземнән җавап алам. Ә син соң? Намуска, әдәпкә көч китереп, шулай хаҗәт аткаручылар, мөгаен үзләрен гаепле санамыйлардыр. Ул көнне бит мин хаҗәт башкардым. Хайыр, безне шаярттылар гына бит. Хәйләкәр Гөлширә 70-не үткән Миңзифа карчыкның былай гына кызык итеп кенә ыштанын салдыртты. Базар көнне Бахыр Микәйне кызык итеп кенә үтерә язганчы интектерделәр. Минем мохтаҗымнан файдаланып, көлке чыгарыр өчен генә җанымны имгәттеләр. Уенның уймагы менә шулай килеп чыга. Бәлки, мин хаксыздырмын. Уен күтәрми торган бер тинтәктермен бәлки. Ярый, шулай да булсын. Ләкин барыбер уен кешене эт итмәскә тиеш. Бик күп еллар үткәч, ярак көнчыгыш илләренең берсендә мин борынгы цирк тамашасы карадым.
Артистларның уеннары мавыктыргыч булды. Әмма бер нәрсә йөрәккә онытылмаслык әрнү салды. Аяк-куллары көтек, муены озын гарип ир аренада эт булып уйнады. Ул сикерә, ауный, өрә, олы сөяк кабып йөгерә, ырылдый. Багана янына килеп, артка аягын күтәрә, тагы әллә ниләр кылана. Шундый килештерә, шын этең ары торсын. Вак акча түләп тамаша күрергә килгән кешеләр моны хуплап гыш килә, шәбәкә итә, сазгыра, банан, әфлисун, кәнфит ыргыта. Мин үземне шамадан тыш нечкә күңеллемендер дип уйламыйм. Шулай да цирк аренасында эт урынына өреп йөргән гарип миңа кеше туганым булып күренде. Ул да кеше затыннан иде. Ерак көнчыгыш иле әле бик ерак иде. Мин туң чабаталарым белән шыгыр-шыгыр карны шыгырдатып, өйгә кайтып барам. Тирә-якта һич нәрсә күрмим, һич нәрсә ишетмим. Тик аяк астымда кар гына шыңшый. Нигә шыңшыйсың, кар? Мин йомышымны йомышлап кайтып киләм бит.